Әмирхан Еники. Рәхмәт, иптәшләр. Беренче бүлек. Яз килә. Сугыштан соңгы 5-нче яз килә. Әгәр кеше һәр төрле мәшәкатьләрдән бер генә минутка тукталып уйланса, исе китәр иде. Чыннан да, бу 5-нче язмыни? Дәһшәтле сугыш биткәнгә шулай ук 5 ел узып киттемени? Ай, гомер. Нинди канатлар үсте сиңа? Нинди биеклеккә күтәрәсең? Нинди ераклыкка очыртып илтәсең син безне? Ләкин тукталу юк. Бер генә минутка да артка борылып, шаккатып туру юк. Һаман алга карап ашыгу, һаман ашкыну. Вакыйгалар бер-берсен кысрыклый, эшләр берсе өстенә берсе өстәлә. Һәр яңа көн белән ни дә булса туа, ни дә булса арта бара. Бүтән ил, бүтән халык өчен генә түгел, һәр бер шәһәр, һәр бер авыл, һәр бер кеше өчен бу шулай. Бу билгеле Яуширмә авылы Ямашев исемендәге колхоз кешеләре, шул исәптән аларның терлекчелек фермасы мөдире Нургали Мингалиев өчен дә шулай иде. Яз исә былай да кызу аккан тормышка аеруча бер дәрт, аеруча бер ашкыну кертеп җибәрә. Гүя кояш кешеләрне үзе белән ярышка чакыра. Үлгерегез минем арттан, ди ул, һәм үзенең хуҗалыгы табигатьтә һәр көн искитәрлек эшләр актарып ташлый. Аның кыдрәте белән кырларда карлар ашыгы бери, түбә җирләр көннән-көн ачыла бара, тау битләреннән беренче гөрләвекләр шаулап чыкырларга төшәләр, елгалар бүртә, бозлар күтәрелә, юллар өзелә, җылы яклардан төрле кошлар бер-бер артлы килеп җитәләр, урманнар зәңгәрләнә, бөтен җанлы-җансыз табигатьтә уяну башлана. Һәм менә көнгә караган тау битендә иң беренче яшеллек булып күзне иркәләгән беренче үлән дә калкып чыга. Әйе, яз килә. Кояш ашыктыра, көннәр һаман санаулыга кала бара, һәм Ямашев колхозының кешеләре дә язгы чәчүгә өлгерер өчен кояштан да битәр ашыгыбрак, дәррәүрәк эшләргә тырышалар иде. Колхозның тимерчелегендә, амбарларында, ат абзарларында, бригадаларның хуҗалык лапасларында иртәдән кичкә кадәр халык кайнаша. Бер туктаусыз эш кайный. Нәкъ шундый ук хәлне Нургали фермасында да күзәтергә мөмкин иде. Яз биредә аеруча бер тынгысыз хәрәкәт тудыра. Гызыгы көчәя, эш арта. Тирлек җан иясе. Аның табигатендәге күп нәрсәләрнең уянуы һәм үзгәрүе турыдан-туры яз белән бәйләнгән. Язын ул үрчи, язын ул бала тәрбияли башлый, язын ул арыклана. Билгеле мондый тере җаннар белән эш иткән кешеләрнең мәшәкать борчулары яз көне бермә-бер арта. Бүген мартның 22-нче числосы. Нургали иртә караңгыдан фермада аяк өстендә. Күпме эш, күпме сүз, күпме борчылу. Ферма зур, терлек ишле, көндә диярлек бер сыер бузауламыйча калмый, көндә 3-4 сарык бәрәнли. Көндә күпме салам ташырга, күпме азык эшкәртергә, күпме су китерергә, күпме тирес чыгарырга кирәк. Бүген таңда бузауларга торган сыерларны сакларга, бузаулаганнарның хәлен белеп торырга, сарыклар һәм дуңгызлар арасында андый-мондый чир чыгуга каршы алдан тиешле чараларны күрергә, бигрәк тә яшь үрчимнәрне күз алмасыдай сакларга кирәк. Дөрес, бу эшләрнең барысы өчен дә куелган кешеләр бар. Һәр кем үз урынында, үз эшен белә. Бер үк кагыйдә, бер үк тәртип буенча эш агып кына тора. Ләкин терлекләрнең саны иресе вагы белән 1000 баштан артып киткән шундый зур ферма җитәкче кеше күзеннән башка бер генә көн, бер генә сәгать тора аламысың? Әлбәттә юк. Бигрәк тә җитәкче дигәнебез Нургали кебек үзен аямый торган тынгысыз бер кеше булса, ул бер генә минутта тыныч утырып тора алмаса,
Һәм шуңа карамастан, көндә йырып чыга алмаслык авырлыклар бер-бер артлы туып торса, биредә инде ферма мөдиренә бер караңгыдан икенче караңгыга чаклы утлы табада биегәндәй, абзарлар арасында бәргәләнеп йөрмичә, 40 урынга өлгермичә туры килми. Авырлыклар баралар. Менә хәзер Нургалинең тәкатен корыткан нәрсә азык кытлыгы. Һәр язын кабатлана бу каһәр суккан кытлык. Дөрес, соңгы 4 ел эчендә Нургали бик күп авырлыкларны җиңеп чыкты. Шул исәптән ферманың азык хәлендә шактый җиңеләйтте. Һәр хәлдә саламнан һәм силостан üzülмәс булды. Әмма шулай да азык мәсьәләсе Нургали теләгәнчә, дөресрәге терлекләр теләгәнчә үк хәл ителүдән ерак иде әле. Әлбәттә, бу хәлнең бер Нургалидән генә тормаган сәбәпләре бар. Малларның саны елдан-ел арта. Колхозның җире күп булса да, болынлыгы аз, терлекләр өчен үлән һәм тамыразык чәчү эшенә соңгы 2 елда гына керештеләр. Ләкин абзарлардан үткән чакта сыерларың синең арттан мөгрәп, сарыкларың иреннәрен кыймылдатып, кулыңа үрелеп калсалар, ул сәбәпләрдән ни юаныш? Нургали аларга тәмле пешән, көрпә, шөгендер бирәсе урында юкның сәбәпләрен аңлатып, акыл сатып тора алмый. Әле дә хайван дигәнең бишара шыдам. Бирсәң ашый, бирмәсәң якаңа ябышмый. Юк, теш белән тартып шиша алмаслык бер шитейен булды бу азык мәсьәләсе. Үшиткәндәй, иң кирәк азыклар кыш ахырында, терлекләр ишелеп үрчегән чакта гына битеп китә бит. Бу рәхимсез кышны бер ай ярымга гына кыскартып булса иде ичмасам. Бүген дә Нургали иртә караңгыдан шул азык кайгысында йөреп, менә хәзер генә ферма өенә кайтып керде. Ферма өендә берәү дә юк иде. Хисапчы Ләбибә иртәнге сөтне май заводына илтә киткәндер. Савыт сабалар юышы Зәйтүнә каядыр чыккан булса кирәк. Ләкин өй эче ялт итеп тора. Кызлар идәнне, стена буендагы скамьяларны, бүлмә уртасында 2 тимер аяк өстендә торган тимер кыршаулы таза имән май язгычын һәм ишек төбендә якынрак идәнгә беркетелгән кеше биеклек зур зәңгәр төстәге Урал сепараторын юып, чистартып куйганнар. Шүрлекләрдә кибәргә тезелгән эреле-ваклы савыт сабалар, сепараторның сүтеп алынмалы вак төяк алюмин өлешләре йылтырашып тора. Шүрлекләрдә кибәргә тезгән эреле-ваклы савыт сабалар, сепараторның сүтеп алынмалы вак төяк алюмин өлешләре йылтырашып торалар. Килеп керүгә бөтен өй эшеннән һәм җиһазлардан таза, чиста дым исе аңкый. Стенадагы яңа сәгатьнең килт-килт йөргәне ишетелеп тора. Ул вакытның инде беренче ярты булуын күрсәтә. Нургали юла-юла саргайып беткән өстәл артына утырып тунын шишәргә бүреген салып, спорт папиросын кабызырга өлгермәде, аның кайтуын гына күзәтеп торган шикелле артыннан ук сыер савышы Кәримә дә килеп керде. Кыз ак итәкле зәңгәр алъяпкыч өстеннән кара тышлы кыска сырма кигән, башына ак яулык өстеннән арзанлы соры шәл бәйләгән. Аякларында җыйнак кына күн итекләр. Ишектән кергәч тә ул стена буендагы тар скамьягә утырды, ләкин Нургалигә бер сүз дә дәшмәде. Хәер, ул дәшмәсә дә, Нургали аның ни өчен килүен бик яхшы белеп тора. Һаман шул азык инде. Азык. Дөрес, Кәримә юкка гына кеше борчып йөрүче кыз түгел ул. Әгәр килгән икән инде, һәм ничек итеп сүз башларга белмичә утыра икән, димәк, хәле авырдан булырга тиеш. Шулай да Нургали үзе дә сүз башларга ашыкмады. Ул тирә-ягын төтен белән тутырып, һәм күзләрен кыса төшеп, Кәримәгә шактый озак карап торды. Бу җиткән кыз аның иң алдынгы, иң эшлекле сыер савучысы иде. Башта ул бузаулар тәрбияләде. Сыер савучылардан бер яшь кыз укырга китеп баргач, Нургали Кәримәне шуның урынына күчерде. Ул кыздан калган сыерлар арасында алма кушаматлы Халмагор нәселеннән бер сыер бар иде. Ләкин нәселе шәп булса да, картырак булганга күрәме, бу сыер теге кыз кулында көненә 7-8 литрдан артык сөт бирми иде. Кәримә менә шул сыерның көнлек сөтен беренче айда ук 12 литрга җиткерде. Аннан тора бара 14-15, ниһаять 20 литрга чаклы күтәрде.
Дөрес, ул үзенә беркетелгән башка вак сыерларның да сөт биришен азмы күпме арттыра алды. Ләкин мөмкинлеге булган сыердан инде ул сөтне ала белгәнлеген ферма кешеләренә ачык күрсәтте. Кайчандыр авылда малларны кыршаңгыдан давалап йөргән, соңыннан кыска сроклы курслар бетереп, ферманың ветсанитары булып киткән Галләм абзый шын соклану белән аңа: "Һай кызым, кулларың синең сыер имие тотар өчен генә яралган икән", диде. Әмма хикмәт бер яхшы кулларда гына түгел иде. Кәримәнең сыерларга мөгамәләсе йомшак, җылы, каравы акыл белән, тәрбиясе дөрес иде. Хайван дигәнең кешенең мөгамәләсен бик яхшы тоя белә ул. Алма белән булган хәлдән соң Кәримәнең исеме бик тиз колхозчылар теленә керде. Мактап сөйләүчеләр күп булган кебек, көнләшүдән аның уңышларын юкка чыгарырга тырышып сөйләнүчеләр дә булмады түгел, булды. Хәтта аңа үзе белән бергә эшләүче кайбер сыер саучыларның кырын карашларын һәм усал сүзләрен дә күтәрергә туры килде. Инде кыз кешенең намусын айруча рәнҗетә торган гайбәтне, янәсе ферма өчен түгел, Нургали абысына ярар өчен тырыша дигән әшәке сүзне ишеткәч, ул гәрлегеннән ачы күз яшьләре белән елады. Ләкин моны берәү дә белмәде. Һәм ул үз эшен эшли бирде. Сыер карау, сыер саву эше Кәримәне башта ук тирән борчулы газапка дучар итте. Сыерның сөте тел очында булуы һәм яхшы азык җитмәү аркасында сыерларыннан алырга мөмкин булган сөтне алып бетерә алмавы аның өчен һич сер түгел иде. Шуңа күрә дә безнең Кәримәбез күп вакыт, бигрәк тә яз айлары җиткәч, ниндидер бер эчке сызлавыгы бар кеше шикелле, һаман кашларын җыерып, чырайын сытып, сүзсез йөри иде. Әйе, азык кытлыгын сыер саучыдан да авыр кичерүче буламысың? Менә шул аз сүзле сабыр кызга Нургали шактый озак карап торды. Кинәт аның йөрәге кызны кызганудан авыртып кысылды. Әйе, кызның азык җитмәү аркасында авыр хәлдә калуын түгел, аның үзен шулай сыкранып кызганды ул. Бу җиткән кыз 26 яше белән бара инде. Һаман да әле үзенә иш табып кияүгә чыга алганы юк. Рәхимсез сугышның кешеләр башына китергән, телдән сөйләнмәгән, ләкин кичерүе гаять авыр булган олы фаҗигасе иде бу. Күпме өмет, күпме ялкын аның йөрәгендә кабынып сүнмәгәндер. Нинди яхшы хатын, нинди иркә ана булмас иде бу тыйнак кыз. Карар күзгә сөйкемле ул. Буесыны килешле, йөзе чиста, дөрес нәкъ шигә сөяге өстендә битен нәрсәгәдер эләктереп йөртудан калган җөй изе бар. Ләкин ул зарарсыз, аз гына беленеп тора. Аның каравы кызның озын кирфекле кара күзләре бик матур иде. Сирәк күтәрелеп карый торган бу ялчан күзләренең төбендә кешенең йөрәгенә кагылып китә торган ниндидер бер моңсу сагыш белән бергә бик яшерен кыюсыз дәрт шаткысы чагыла. Әнә шундый сөйкемле һәм үзенә карата әнә шундый җылы тойгы кузгатучы бер кыз иде ул Кәримә. Ниһаять, Нургали тартып беткән папиросын көл савыты урынына куелган чынаяк тәлинкәсенә басып сүндерде дә сүзне башлар өчен акрын гына дәште. Алманың кәефе ничек соң? Ярыйсы кебек. Ни өчен кебек кенә? Саламны ашамый. Иске баздагы силосны бирергә ярамый үзенә. Бераз тынып тордылар, аннан Нургали: "Әйе", дип авыр көрсенеп куйды. "Нургали абый, нигә яңа базны ачтырмыйсың? Бүген таңда бузауларга торган сыерга сөрсөгән силос биреп булмый бит." "Беләм, акыллым, ләкин бер алма өчен генә яңа баз ачтырып булмый шул. Барысы да шуннан ташый башларлар. Ул безнең соңгы базыбыз. Сөрсөгән булса да искесен бетерергә кирәк. Көрпә булса, һич югы җылы су белән генә бутап бирер идем дә бит. Үземдә дә бетте шул", диде Кәримә гаепле кеше сыман алдына гына карап. Нургали белә, бу кыз сыерларның күңелен күрер өчен һәр көн диярлек 1-2 генә телем булса да куенына икмәк кыстырып килә иде. Кинәт аңа үзенең фермасы өчен гаять авыр, уят булып китте. Әйе, әйтәсе дә юк, аяныч хәл. Һәм ул ничек тә кызны юатырга теләде. "Көрпә булачак, Кәримә акыллым." Кыз тиз үк Нургалигә күтәрелеп карады. "Кайчан соң, Нургали абый?" "Кайчанмы?
Түбән тегермәнгә бүген 2 тонны бөртек озаттык. Иртәгә булмаса да, берсе көнгә кайтып җитәрләр. Кәримә күкрәге өстенә салынган шәл өчен кулы белән бүтәрләп, бераз дәшми торды. Алма бүген төннән дә калмыйча бозаулар инде, Ходаем, диде ул үз алдына гына әйткәндәй. Бераз хәл кертәсе иде үзенә. Синең алмаңа көрпәне мин бүген үк табам. Һәм Нургали кисәк кенә урыныннан торды. Кыз исә рәхмәт тулы күзләрен Нургалидән алмыйча һәм кузгалырга кыймыйча утыра бирде. Ләкин Нургали нидер исенә төшкәндәй, кашларын җыерып кире урынына утырды. Син хәзер генә минем янга Зәйтүнәне табып җибәр әле. Ул сиңа китереп бирер. Үзем генә барыйм, Нургали абый, диде кыз, кая һәм кемгә барасын белмәстән. Зәйтүнә генә барыр, акыллым. Син алмаң янында бул. Кәримә башка сүз кайтарып тормыйча, җәһәт кенә урыныннан кузгалып чыгып китте. Ул чыгып киткәч тә Нургали хатыны Миңсылуга Зәйтүнә артыннан бер чиләк көрпә биреп җибәрергә кушып, записка язды. Миңсылу әлбәттә сукраначак инде, шуңа күрә үзе кайтып килмәкче булган иде. Ләкин бүген алда торган зур бер эш исенә төште дә, ул тукталып калды. Ферма өендә эшләүче Зәйтүнә каядыр якын гына булган күрәсең, шунда ук килеп тә керде. Бу ак чәчле, ак кашлы, ак кирфекле тулы түгәрәк кыз бик җиңел сөякле булырга охшый иде. Йөргәндә генә түгел, тик торганда да аның алъяпкыч күкәрәкчәсенә сыймас түшләре һәм симез гәүдәсе тибрәнеп тора кебек. Ә борылгандан иткәндә йомры иң башлары уйнаклап, аркасындагы тәңкә чулпылары шылтырап китә иде. Ул керүгә ак ыек өстеннән кигән резин галошларын ишек төбендә салды да, ашыгып Нургали каршысына атлады. Мин кирәк булдыммы, Нургали абый? Диде ул ягымлы нечкә тавыш белән. Кирәк булдың шул, Зәйтүнәкәй. Менә бу язу белән Миңсылу апаңа бар әле. Кәримә сыерына көрпә китерерсең. Хәзер үкме? Хәзер үк. Капчык алырга онытма. Ярый, Нургали абый җаным, онытмам. Бер аягым анда, бер аягым монда булыр. Һәм йөрүдән туктаусыз хәрәкәттән үзенә бер ләззәт табучы уңган кыз Зәйтүнә шидән сырмасын эләктереп алды да чыгып та китте. Нургалине кашларын җыерып кире урынына утырырга мәҗбүр иткән эш исә авыл советының бүген сәгать 2дә булачак сессиясе иде. Шуннан да Нургали Яуширме авыл советының менә хәзер колхоз язгы чәчүгә әзерлек белән әвәрә килгән бер чакта терлекчелеккә багышлап махсус сессия чакыруын һич аңлый алмый иде. Сүз юк, терлекчелек бик зур эш, бик мөһим мәсьәлә. Ләкин аны кузгатыр вакыт менә хәзерме соң? Авыл советы председателе Закир Сөләйманов аңа: Нургали абый, фермаң турында доклад ясарга әзерлән. Якын көннәрдә авыл советы сессиясендә сине тыңлыйбыз дигәч, аны моны уйлап тормастан бер сүзсез риза булган иде. Нинди сессия ул? Нигә вакытлы-вакытсыз ферма турында сүз кузгатасыз? Башка куяр мәсьәләгез юкмыни дип сорашып та тормады. Рәхим ит. Нургали ферма турында отчет бирергә һәр вакыт әзер. Теләсә кайда, теләсә кем алдында. Эше чиста, намусы пак аның. Бер кемнән дә куркып торасы юк. Ләкин тора-бара ул булачак сессия турында борчылы буйлана башлады. Авыл советының бу чарасы аңа ничектер кирәкле һәм вакытлы бер эш булып тоелмый иде. Шуннан да, ни өчен әле Сөләйманов язгы чәчүгә кызу әзерлек барган көннәрдә терлекчелек мәсьәләсен күтәреп чыга. Сессияләр чакырып, докладлар куя, дип баш ватты ул. Район каршында бик шәп булып күренәсе киләме аның? Алай бик макталасың килә икән, әнә мая тупла, синең эш бит ул. Инде бик уңган булып, колхозга да булышым дисең икән. Әнә, чәчүлек хәле белән кызыксын, ашламалар туплауны ашыктыр, атларны ялга кую турында кайгырт, чәчү коралларына ремонт ничек бара, шуны күзәт. Ә син, кешеләр хәзер ике аякны бер кунышка тыгарга йөргән чакта, фермага тотынасың. Әйтерсең аның өчен башка вакыт табылмас иде. Юк, тикмәгә түгелдер бу. Астыртын берәр ният белән булмагай иде бу. Табигый Нургалинең булай уйлавы бөтенләй үк нигезсез түгел иде. Сугыш елларында гына үсеп, күтәрелеп киткән яшь авыл советы председателе Закир Сөләймановны яратып бетерми иде ул. Шуның өстенә ни өчендер аңардан һаман шикләнеп тә йөри иде. Гүя бу яшь егет бер килеп аңа һәм аның кебек иске работникларга: "Агайлар, җитте сезгә аяк астында буталырга. Яшьләргә юл бирегез.
дип әйтер төсле иде. Һәр хәлдә тора бара башына берәр бәхетсезлек төшсә, сәбәпчесе шул егет булыр дигән уй Нургалинең күңел төбендә яшәп килә иде. Бу яратып бетермәүнең һәм шулай шикләнеп карауның сәбәбе нидә соң? Билгеле, Нургали мондый сорауны үз алдына куйганы да юк. Куйса да ихтимал дөрес җавабын тапмас иде. Сәбәп әлбәттә аларның яшь ягыннан аермалары зур булуда гына түгел иде. Бүтән үткән тормышлары һәм характерлары белән алар башка кешеләр иде. Шуннан да Нургали Мингалиев кем дә, Закир Сөләйманов кем? Әмирхан Еники. Рәхмәт, иптәшләр. Нургалинең бөтен гомере Туган колхозында үтте. Туган колхозының тарихы белән бергә үрелеп үсте. Шунда ул кеше булды, дәрәҗә иясе булды. Әле 20 яшьлек егет чагында ул үз авылларын колхозлаштыру эшенә бик актив катнашып йөрде. Һәм колхоз оешкан көннән башлап диярлек аның җитәкче кешеләреннән берсе булып китте. Сугышка кадәр ул я кырчылык бригадиры, я төзү эшләре бригадиры, я завхоз, я председатель урынбасары булып эшләде. Колхозның идарә составына бер кайчанда сайланмыйча калган чагы булмады. Сугыштан соң исә аны фронттан кайтуы белән колхозчылар ферма башына куйдылар. Кыскасы, Ямашев исемендәге колхозда аның катнашы булмаган, аның кул көче кермәгән бер генә эштә юк иде. Шуңа күрә дә Нургали үзен бик хаклы рәвештә Туган колхозына бөтен тормышын, йөрәген дәртен мә дип ике куллап биргән бер кеше итеп саный иде. Шуның өстенә ул характеры белән гаять тынгысыз, үзен һич айый белми торган, эш дигәндә биткәнче яна торган бер кеше иде. Колхозчылар аның бу характерын бик яхшы беләләр һәм берәр терәлеп торган эш чыкса, тизрәк Нургалине шул эшкә димлиләр иде. Нургалигә кулай эш бу, Нургали генә кузгатып җибәрсә җибәрер аны, ди торганнар иде алар. Һәм Нургали киерелеп тарта торган ат шикелле андый эшне кузгатып алып китә иде. Сугыштан кайтып ферма мөдире булгач та ул үзе әйтмешли, фашистларны кыйнап-кыйнап та чыгып бетмәгән ярсу белән колхоз терлекчелеген аякка бастыру эшенә кереште. Йокы дип тормады, аш дип тормады, көн-төн фермадан кайтмыйча ятты. Әмма колхоз фермасын жан көйдергеч кызганыч хәлдән чыгарып, кеше күзенә күрсәтерлек рәткә кертте. Әйе, Нургалинең әгәр теләсә, үткән эшләре белән масаерга да, горурланырга да хакы бар. Закир Сөләймановның исә билгеле мондый бай үткәне юк. Колхозлашу елларында ул әле йыртык түбәле эшләпә киеп, бузау көтеп йөрүче бер малай гына иде. Малайның да борча кебек шәшерәп торганы түгел, ә бик басынкы, юашы гына иде. Дөрес, Мәстүрә исемле бер тол җиңгинең җыен кыз балалары арасында бер ир бала булганга күрә, ул бик яшьли генә колхоз эшенә йөри башлады. Язгы чәчү өстендә ара-тирә тырмага чыккалы иде. Пешән чапканда хатын-кызлар тирәсендә шүмәлә тарттырып йөри иде. Ашлык суккан чакларда ындырда салам тарттыра иде. Бер үк вакытта кызганырга да, мактарга да һәвәс булган йомшак күңелле апайлар бу дәшми-тынмый үз алдына тыныч кына эшләп йөргән ак чырайлы арык малайга карап, "Менә нинди акыллы бит ул безнең Закир. Мәстүрәнең бәхете инде, гомере генә була күрсен" ди торганнар иде. Менә шул бала кеше күзенә артык шалынмыйча гына кай арададыр үсеп җитеп 38нче елны үз авылларының 7 еллык мәктәбен бетерде һәм укытучыларның киңәше белән булса кирәк, Казанга Элемтә техникумына укырга китәргә җыена башлады. Ләкин ятимнең борыны бер ашка тисә, бер канга тия дигәндәй, шул ук елның җәендә ул элеваторга ашлык илтә барышлый, машинадан егылып төшеп, билен имгәтте. Бик озак авырды ул. Кыш буе диярлек Казанның бер клиникасында дәваланып ятты. Ятып чыкканнан соң да елдан артык биленә корсет бәйләп, таякка таянып кына йөрде. Үзеннән дә битәр бичара әнисенең бу бәхетсезлекне никадәр авыр кичерүләрен әйтеп торасы да юк. Шулай да егет тора бара сәламәтләнде, буесына әүвәлгечә туры булып калды.
Ләкин билдән югарырак ике умыртка сөяге кул белән капшасаң, сизелерлек булып кына бүлтәеп чыгып тора иде. Нәтиҗәдә ул авыр йөк күтәрү эшенә һәм солдат хезмәтенә ярамас булып калды. Бөек Ватан сугышы башланды. Авылның барлык таза ирләре, шул исәптән колхозның барлык җитәкче кешеләре илне якларга киттеләр. Закир исә инвалид булып авылда калды. Сугышның беренче көненнән үк аны төрле җиргә тарткалап, төрле эшкә куша башладылар. Башта аны кем китеп барса, шуның урынына куеп алҗаттылар. Кыска гына вакыт эчендә ул хисапчы да, завхоз да, хәтта бригадир да булып алды. Аннан көннәрдән бер көнне аны һич уйламаганда районга чакыртып алдылар да райкомол аппаратына эшкә куйдылар. Штат буенча учет мөдире генә булып исәпләнсә дә, аңа бушап калган райкомол аппаратында кем генә булып эшләргә туры килмәде. Күбрәк исә ул төрле хуҗалык компанияләре үткәрер өчен көзге яңгырларда, кышкы суыкларда, язгы пычракларда күбесенчә җәяүләп авыллар гизеп йөрде. Шул чакта ул партиягә дә керде. Инде Ямашев исемендәге колхозның күптәнге председателе Шәйхи абзый да армиягә китеп баргач, аны тирән үзеклеккә төшә башлаган туган колхозына председатель итеп җибәрделәр. Колхозда ел ярым эшләгәннән соң 44нче елның башында аны яңадан районга чакырып алдылар. Дөрес эшләү идеме бу юкмы, әмма егетнең үз теләге белән артык хисаплашып тормыйча, аны бу юлы инде район партия комитетында пропагандист итеп эшләргә калдырдылар. Сугыш бетеп, халык кайта башлаганда, ул шунда эшли иде. 45нче елның көзендә аны Казанга партия мәктәбенә укырга җибәрделәр. Сөләймановның күңелендә бер канәгатьләнеп бетмәгән теләк, үз авылында эшлисе килү теләге һаман сакланып йөри иде. Укуын бетереп кайткач, ул үзенең шул теләген район җитәкчеләренә белгертте. Район җитәкчеләре алдында исә сугыштан соң үткәреләчәк беренче сайлаулар вакытында җирле власть органнарын ныгытып калу кебек бик мөһим бер эш тора иде. Егеттән үз авылында эшлисе килүне ишеткәч, аңа Яуширмәгә кайтып, авыл советы председателе булырга тәкъдим иттеләр. Сөләйманов, халык каршы булмаса, мин риза дип, авылына кайтып китте. 47нче елның кышында Яуширмә халкы аны үзләренең авыл советларында депутат итеп сайладылар. Шулай итеп, Закир Сөләйманов райондагы иң зур авыл советының председателе булды. Менә аның кыскача гына эшчәнлек биографиясе шул. Күрәсез, бик гади, бер дә әллә ни юк. Асылда күптән түгел генә тормыш юлына аяк басып, шактый кыю, таза адымнар белән үзенең киләчәгенә таба атлап киткән бер яшь кеше ул. Халык та әле күбрәк аны исем-фамилиясе белән атамыйча, яшь председатель дип кенә йөртә. Я, Нургали Мингалиев шушы бала казны үзе белән тиң күрә аламы? Нургали бит үзегез күрдегез. Ямашев колхозының ветеран эшлеклесе, 20 ел буенча шул колхозны үзе әйтмешли төпкә җигелеп тарткан кеше. Шуның өстенә ул Ватан сугышында илне кулына корал тотып яклаган, ил өчен канын биргән һәм күкрәген орден медальләр белән бизәп кайткан патриот солдат та. Закир Сөләйманов кем ул? Нишләгән ул? Нинди хезмәтләре белән мактана ала ул? Нургали мондый сорауларны еш кына үз алдына куя һәм бик табигый куя. Чөнки Сөләйманов аның күз артында үсте, күтәрелде, бүгенге дәрәҗәгә иреште. Сугышка хәтле Закир Нургали өчен ни яхшы, ни яман ягы белән телгә кермәгән йомыкый гына бер яшь үсмер иде. Инде сугыш вакытында күтәрелеп киткән икән, бу да бик аңлаешлы. Бар да сугышка китеп беткәч, кемгә дә булса күтәрелергә кирәк бит. Ул түгел, балалы хатыннар да монда дәрәҗә иясе булып беткәннәр. Әнә, 3 балалы Сәрвәр апаны да алар кайтуга районга алып райсобес башына куйганнар. Әгәр Закир алар урынына калып, сугыш биткәнче үз колхозында җиң сызганып эшләгән булса, бер хәер иде. Югыйсә, анда ярты ел, монда 1 ел эшләп, я колхозда, я районда, я укуда йөреп гомер уздырган ич. Юк, Нургали Сөләймановны үзе белән һич тиң күрми. Тиң күрмәү генә түгел, ул аңа сугыш вакытының уңайлы шартлары нәтиҗәсендә артык көч куймыйча, ансат кына күтәрелеп киткән бер кеше итеп карый.
Билгеле Нургали бу рәвешчә күтәрелүне гадел, хаклы күтәрелү дип танымый иде. Табигый инде, үзе белән яшь егет арасында шундый тирән ызан үткәргәч, ул аны кеше итеп тә яратып бетерми иде. Ничектер ул аның басынкылыгын астыртынлык дип, бәйсез, тыныч булуын тәкәбберлек дип, оста сүз сөйләвен эшләргә яратмау дип күрергә гадәтләнгән иде. Гомумән, ул Сөләймановны үзенә капма каршы характердагы яшерен, коры бер кеше итеп исәпли иде. Шуның өстенә әле җитмәсә, Нургалигә яшь председательнең кемнең кем булуына карамыйча, туры әйтергә яратуында берничә тапкыр үз җилкәсендә татып карарга туры килде. Бер шулай партия җыелышында Сөләйманов аны үзе өстендә эшләмәүдә гаепләп чыкты. Каты әйтте ул аңа шул чакта. Син, Нургали абый, безнең колхозның җитәкчеләреннән берсе булып йөрисең. Кара аны, теоретик укуга салкын карауның җафасын бер килеп күрерсең, диде. Нургали билгеле бәхәскә керешеп тормады, чөнки укуга салкын карауда бер Сөләйманов кына түгел, башкалар да аны гаепләгәннәр иде. Ләкин шулай да яшь коммунистның бу кисәтүе аны, өлкән коммунистны, бик нык гәрләндерде. Үзен ничек тә юатыр өчен ул йомырка тавыкны өйрәтеп маташа дигән булды булуын. Әмма аңардан гәрлеге дә басылмады, кешеләр алдында да аклана алмады. Икенче тапкыр идарә утырышында Сөләйманов ферма кешеләре арасында социалистик ярышның йомшак җәелдерелүен, ферма мөдиренең шундый мөһим эшкә бармак ашагына каравын тәнкыйть итеп чыкты. Бу юлы инде Нургали дәшми кала алмады. Яшь председательнең авызын каплау нияте белән ул бик кызып фермада социалистик ярыш барлыгын исбат итәргә тырышты. Ләкин шактый уңышсыз. Сөләйманов шундук торып, бер дә кызмыйча гына аның социалистик ярыш дигәне күбрәк кәгазьдә генә булган бер нәрсә икәнен, кешеләрнең көндәлек эшләрендә шагылмавын, бигрәк тә ярышның нәтиҗәләре һәр вакыт билгесез булып калуын әйтеп бирде. Һәм карарга да аның әйткәннәре язылып калды. Шул хәлләрдән соң инде Нургали Закир Сөләймановтан һәр вакыт шикләнеп йөри торган булды. Егет тәнкыйть белән бик мауга, төпченергә ярата. Кешенең дәрәҗәсе белән дә, яше белән дә хисаплашып тормый. Һәм Нургали яратмавын бер дә яшерергә тырышмыйча, үзен аның белән бик салкын тота башлады. Менә бүген авыл советы сессиясе. Нургали ферма өендә ялгызы, борын төбендәге күперенке кара мыегын имән һәм баш бармак битләре белән акрын гына сыпыра-сыпыра, сессиядә сөйләнәчәк доклады турында уйланып утыра. Мыек дигәннән Нургали йөз сылулыгының бу яңа бизәген фронттан алып кайткан иде. Сугышка кадәр аның мыек үстереп караганы юк иде. Инде фронтта күрсәткән батырлыклары белән бергә дәрәҗәсе дә үсә барып, старшина званисын алгач, ул башка гайрәтле старшиналардан калышмас өчен кара мыек үстереп җибәрде. Һәм кара мыек аның кыю, кайнар характерын тагы да көчәйтә төшкән бик кирәкле бер нәрсә булып чыкты. Шуннан да тулы кызыл иреннәр өстендә күпереп торган кара мыек аның туры борынлы, озынча карасу йөзенә бик килешә иде. Калын кара кашлар, бер ачылып, бер йомыла төшеп тынгысыз карый торган көрәнсу күзләр, маңгае өстенә алкаланып төшкән, аз гына шал йөгергән шем кара чәч. Әйтәсе дә юк, Нургалиның нинди шибәр ир һәм нинди ялкынлы йөрәк кешесе булуын бик ачык күрсәтеп торалар иде. Әйе, Нургали мыегын ике бармак бите белән акрын гына сыпырып, сөйләячәк доклады турында уйлана. Ул моңарчы да озак уйланып йөргән иде. Ничек итеп сөйләргә? Бу турыда баш ваткан чакта ихтиярсыздан Сөләйманов аның исеменә һаман төшә торды. Гүя ул докладын авыл советы депутатлары өчен түгел, аның председатель өчен генә әзерли иде. Ләкин аның бер дә Сөләймановка шарга тырышып сөйлисе килми. Шул ук вакытта үзенә исәп бирмәстән Сөләймановның бәйләнүеннән дә бераз шүрли иде. Башта ул колхоз терлекчелегенең тарихыннан тотынып, бүгенге хәлен тулы яктыртып һәм киләчәген сүрәтләп бирмәкче булды. Ләкин уйлана торгач, бу ниятеннән кайтты. Аның Сөләйманов көткәнчә сессияга аеруча әһәмият биреп, бик зурдан кубасы килми иде. Нәрсә бирәчәк аңа ул сессия? Асылда бит бу Сөләймановның бер эш күрсәтергә маташып йөрүе генә.
Шулай да Нургали булай уйлауның ярап бетмәгәнлеген сизенеп, һәм үз вөҗданы алдында акланырга тырышып, башкача да уйлап карады. Кемнәр алдында ул үзенең докладын сөйләячәк? Үз колхозчылар алдында иш. Алар колхоз фермасының үткәнен дә, хәзергесен дә, шулай ук киләчәген дә Нургалиның үзеннән бер дә ким белмиләр. Үткәне үткән инде аның, хәзергесе күз алдында, киләчәге турында һәр кемгә билгеле булган терлекчелекне үстерүнең 3 еллык планы бар. Шулай булгач, артык җәйләргә хаҗат юк. Киресенчә, аз сүз белән генә шикләнү яхшы булыр. Моның белән ул халык алдында үзенең Сөләймановка караганда сүздән битәр практик эш кешесе булуын остагына әйтеп күрсәтер. Һәм Нургали сөйләячәк докладын бары ферманың бүгенге хәле белән генә шикләргә булды. Көн төшлеккә җиткән иде инде, сессиягә барыр вакытта якынлашты. Нургали тагын бер папирос кабызып, өстәлдән кәгазьләрен җыештырып алды да урыныннан кузгалды. Чыгып китәр алдыннан гына Сөләймановның бер үтенече аның исенә төште. Яшь председатель аңа ферма кешеләренең эштән буш булганнарын үзең белән ияртеп сессиягә алып кил дип әйткән иде. Шул турыда Нургали бик аз гына уйланып торды. Аннан үз-үзенә: "Халык җыеп йөрергә мин аңа йомышчы малай түгел" диде дә, кулын селтәп ишеккә юнәлде. Ул тышка чыкканда мартның аяз күгендә аеруча бер хөрлек сизеп йөзгән язгы кояш бөтен кырлар, бөтен авыл өстен дәртләнеп якты нурга коендыра иде. Нургали бер генә минутка тукталды. Ферма артындагы көнгә караган тау бите пыяла вагы сибелгәндәй күз явын алып бер туктаусыз җем-җем уйнаклап тора. Тик тауның нәкъ менә маңгаенда анда-санда сарык тиресе чаклы гына кардан ашылган сыры җир таплары күренә иде. Күзне кытыклаган нур чагылышы түгел, әнә шул җир таплары Нургалиның күңелен җилсетеп куйды. Тиздән ул таплар зурайыр, тау бите тоташ ачылыр, беренче үлән төртеп чыгар. Ничек зарыгып көтә бит ул аны. Сарыклары аның ичмасам рәхәтләнеп бер җир иснәрләр иде. Аннан ул ихата уртасындагы салам түбәле озын тәбәнәк сыерлар абзарына карады. Абзар кыегының нәкъ сырты өстеннән генә парсыман яктылык күйри. Кыек читендәге саламнардан тамчылар ышкынып киткән берсе шаткы шикелле кабынып җиргә тамалар. Абзар алдында ферма кешеләре кайнашалар. Аларга да бүген эссе булып киткән күрәсең. Әнә берсе тунын салып ишек башына ташлаган. Әнә тагын сәнәк тоткан бер агай бүреген күтәреп башын җилләтә. Абзардан барлык сыерларны утарга чыгарганнар. Олы сыерлар кояш җылысыннан рәхәтлеккә уеп, күзләрен йомып, башларын иеп ялкау гына күшиләр. Бары таналар һәм яшь үгезләр генә бер урында тик кенә тора белмичә, карт сыерларның эшләрен пошырып буталып йөриләр. Әнә, авызында әле сөте дә кипмәгән бер үгез актыгы, муенын сузып, бәбәген югары күтәреп, иреннәрен җыерып, һава иснәгән була. "Яз җитте, абзыкаем, яз", диде Нургали үз алдына гына. Һәм кешеләр йөреп таптаудан тәмам иреп изрәгән сукмак буйлап, таза адымнар белән ферманың киртә капкасына таба китте. Капкадан чыгуга ул күлмәк алъяпкычлары өстеннән кыска сырмалар кигән, кайсы шәл бәйләгән, кайсы яулык өстеннән бүрек кигән бер төркем хатын-кызның урам уртасыннан авыл советына таба китеп баруларын күрде. Булар һичшиксез сессиягә баручы ферма хатын-кызлары иде. Алар арасында кулларын артка куеп, бөкресен чыгара төшеп баручы бер озын буйлы, киң җилкәле ир кеше дә Нургали күзенә чалынды. Бу Сөләймановның бажасы фуражер Фәттах абзый иде. Аны күреп алгач Нургалиның нигәдер йөзе караңгыланып, эче пошып китте. Бу күп сүзле, һаман ферма кешеләре арасында чуалучы өлкән яшьтәге абзыйны ул ни өчендер яратып бетерми иде. Председатель бажасы аңа ничектер председательнең фермадагы яшерен күз колагы шикелле булып күренә иде. Эшкә бер канәгатьсезләнү белән ул үз алдына гына: "Йөргән икән карт алаша", дип куйды. Хатыннар чабуына ябышып, колагын салындырып бармаса, юл тапмас иде шул. Аның билгеле үз кешеләренә дә бераз кайфы кырылды. Күңел өчен генә булса да кереп, "Әйдә Нургали абый, киттек", дип әйтсәләр, ни була инде дип уйлап алды ул. Әмирхан Еники. Рәхмәт, иптәшләр.
Икенче бүлек. Ферма мөдире Нургали Мингалиевның доклады һәм өлкән от караушы депутат Уагис Гайнетдиновның терлекчелек комиссиясе исеменнән ясаган өстәмә доклады беткәч, сессиядә председательлек итүче Закир Сөләйманов аягүрә басып, ике кулы белән кызыл кумаш япкан өстәлгә җиңелчә таянып, җыелыш өстеннән сынаулы караш йөртеп чыкты. Бу 30-32ләр тирәсендәге яшь кеше үзенең бик төз юка гәүдәсе, дулкынланып артка яткан аксыл чәчле, йылтырап торган киң маңгайлы, йомшак кылган шикелле сызылып киткән нечкә кашлы, чиста йөзе белән башкалардан бик нык аерылып тора иде. Ул яхшы тәрбия күреп үскән интеллигент егетне хәтерләтә. Зур соры күзләре дә аның үз дәрәҗәсен яхшы белгәндәй, бик тыныч, салкын, горур карыйлар. Хәтта аның өстенә берничә кат юылудан төсе уңган, ләкин әйбәтләп үтүкләгән, җиз төймәләре ялтырап торган гади солдат гимнастеркасын киң каеш белән кысып буып киюеннән үк бары бер пөхтәлек кенә түгел, ачык, излекле характерга ия булуы да сизелеп тора. «Я, иптәшләр, нигә тынып калдыгыз?» диде Сөләйманов тыныч кына. «Мәсьәлә шулай бик ачык, сөйләп торасы юкмыни бердә?» «Әйе, Нургали исәбенчә колхозның терлекчелек хәле һәркемгә ачык. Халыкның булай тыну торуы бик табигый, гомумән сүз күп булмаска тиеш». Шулай да председательнең соравына каршы озын скамьяның башында стенага терәлеп кенә утырган ак тунлы, ак сакаллы, кечкенә буйлы Шакирҗан карт урыныннан торды. Ул рөхсәт мазар сорап тормыйча йомшак, акрын тавыш белән туры Нургалинең үзенә дәште. «Карале, Нургали улым, сарыкларыгыз изүләрен шишә башлаганнар бит. Моны синең караучыларың күрәләрдер инде күрүен. Тик куллары җитмиме шунда, тал кайрысы ашатырга иде үзләренә, сарыкларга мин әйтәм. Югыйсә йоннарын койрыкларына хәтле коеп бетермәгәйләре». Шулай диде дә карт тынды. Аз гына уйланып торды, аннан артына борылып халыкка карап алды да кире урынына утырды. Шул арада аның ак сакаллы мөлаем йөзе кызарып өлгерде, күрәсең ул зур җыелышта беренче башлап сүз әйтүеннән уңайсызланып китте. Сөләйманов шуны сизгәндәй, картның бу кыска гына чыгышын куәтләп җибәрде. «Дөрес әйттең, Шакирҗан бабай, шулай кимчелекләрне күрсәтергә кирәк, алары аз түгел бит әле бездә. Я, тагын кемгә сүз бирик? Шакирҗан бабай кебек кыю булыгыз, кыстатып тормагыз, иптәшләр». Нургалигә Шакирҗан картның ике бөртек сүзе һәм бигрәк тә шуны Сөләймановның эләктереп алуы бик сәер тоелды. Сарыкларның йоннарын муеннарыннан куя башлаулары һәр язын була торган хәл. Бер дә сессия кадәр сессиядә чыгып әйтерлек яңа нәрсә түгел. Инде аңа бик эшең пыша икән, Нургалинең үзенә генә әйтеп булмыймыни? Безнең картлар бит яшьләргә урамда очраганда да файдалы киңәшләрен биреп китәргә яраталар. Юк, Нургали аңламады һәм ошатмады картның бу калкып куюын. Җитмәсә Сөләйманов шуңа кинәнә, әйтерсең Шакирҗан карттан да акыллырак сүз әйтүче табылмас. Әйе, табылыр дигән төсле председатель җыелышны кыстый. «Ягез, я, иптәшләр, активрак булыгыз. Кемгә сүз бирдек?» Менә урыныннан 3нче кыршылык бригадасының бригадиры сыңар куллы Гаши абзый торды. «Бирегә узыгыз, бирегә, Гаши абзый», диде Сөләйманов, бу сөйләүчене аеруча хуплап каршы алгандай. Сүз бригадир иптәш Җәләевкә бирелә. Иптәш Җәләев, ягъни Гаши абзый, председатель өстәле янына ук килеп, сәламәт кулы белән тун тимәләрен чишеп җибәрде һәм гадәтенчә кара күзләр белән җыелыш өстенә туры, җитди карап, тавышын күтәрә төшеп, сөйләргә кереште. «Ел сайын яз җиттеме, бездә азык кытлыгы башлана. Бу ни хәл бу, агайлар? Көздән барысы да бар, барысы да җитәр кебек. Пешәне дә, силосы да, бәрәңге чыгындыры да, кибәге көрпәсе дә, саламны әйтеп торасы да юк. Шул чакта малларны картына, яшенә, көренә, арыгына аерып, рацион төзеп ашата башлаган булабыз. Әйбәт, тыныч. Тук сыерлар арыннарында мышнап яталар. Нургали абзаң кулын артка куеп йөри бирә, Шәйхи абзаңның өстәл тартмасында ашъяулык кадәр баланс ята. Анда бары да исәпләнгән, бары да җитәрлек. Менә бер вакытны зәһәр кыш үтә. Март керә. Абзар ишек төпләренә сары сулар җыела башлый. Маллар кояшка чыгып, буйык кына башларын иеп торалар,
шул шақта бақсаң, пешәне дә беткән, кірпәсе дә беткән, бәрәңгесе дә бітіп келе. Силосның да соңғы базын ашқаннар. Инде көн сайын бригадаларға қырдан қар басқан салам кибәннәрен ташырға наряд тұттыра башлыйлар. Давай салам да давай салам. Пажарға су ташыған шикелле салам ташыйбыз. Хәзер инде нәрсә ашатырга, күпме ашатырга, аны тикшереп туру юк. Тик бәрәкәтле салам гына җитсен. Я, бу нигә ярый иптәшләр? Маллар шундый кытырып үрчегән бер вакытта, аларны иң яхшы азыклар белән туйганчы сыйлый торган бер чакта кормысыз калу. Я, бу безнең мәнсез булуыбызны алдан күрә, исәпләп, шамалап тота белмәвебезне күрсәтмиме соң? Юк, җәмәгать, дөресен әйтим. Без үзебезнең тирлекчелек турында шынлап торып кайгыртмыйбыз әле. Без малларыбызны фән кушканча карый да, ашата да белмибез әле. Алгы рәттә тезләренә терсәкләрен салып иелеп утырган өлкән яшьләрдәге бер абзый башын күтәрмичә генә. Я, фән тагын. Көнең бер саламга калгач, фән турында ничек сөйләп торырга кирәк, кордаш, диде. Амбарлар каравылчысы Хәйретдин картның салмак кына әйткән бу өметсез сүзләре Гашыйк абзыйны кабындырып җибәргәндә итте. Анысы безнең үзебездән тора кем, Хәйретдин абзый, диде ул дәшүчегә таба борылып, һәм тавышын тагын да күтәрә төшеп. Хикмәт бер саламга торып калмауда шул. Әгәр мин хәзер сезнең алда азык турында сөйлим икән, вагыйз шикелле бүген кайдан нәрсә табып булу турында түгел, ә киләсе елның әйтик язында азык белән бүгенге хәлгә төшмик дип сөйлим. Дөрес сөйлисең, Гашыйк абзый, диде Сөләйманов ушы белән акрын гына өстәлгә сугып. Шулай алга карый белергә кирәк. Бу реплика урынлы әйтелсә дә, Гашыйк абзый бераз таркала төште. Аз гына тотлыгып торып, ул бүленгән сүзен ялга алып китте. Әйе, менә шул. Сабанда сайрашмасаң, ындырда ыңгырашырсың дибез без еш кына. Борынгы сүз, хак сүз. Ләкин нигә без аны азык хәзерләүгә килгәндә онытып җибәрәбез? Нургали безгә бирдә терлекләрнең баш саны быел күпмегә артачагын әйтеп бирде. Ә менә аңа быел ничә тонны пешән, ничә тонны силос, күпме тамыр азык кирәк булачак? Ул турыда ләммим. Алар безнең производство планында күрсәтелгән, Гашыйк абзый. Тукта, Нургали туган, планда барын син әйтмәсәң дә беләм мин. Син үзең ни өчен ул турыда әйтми китәсең? Планда язганны булдыру турында нәрсә уйлыйсың син, Зафермы? Вәт мәсьәлә кайда? Гашыйк абзый Нургалидән җавап көткәндәй тукталып калды. Өстәлнең икенче башында йодрыгы белән битен терәп утырган Нургали исә, гүя бригадирның әйткәннәре үзенә кагылмаган шикелле, бер сүздә дәшмичә шул килеш утыра бирде. Гашыйк абзыйның шуңа ашуы килдеме, ул ашыкмыйча гына Нургалигә таба борылып һәм аңа текәлеп, хәтта усал карап. Син, Нургали, диде, азык кытлыгыннан чыгасың килсә, кыршылык бригадаларына салынып торма, үзең башлап артыннан йөр. Бетсен инде ул алма пеш, авызыма төш дип ятулар. Моннан соң азык безнең терлекчелекне буып торган питлә булмасын. Менә шул. Гашыйк абзый кисәк кенә сүзен бетереп, өстәл яныннан китте, һәм скамьяда калдырган колаклы бүреген сыңар кулы белән башына батырып киде дә урынына утырды. Күп кешеләрнең чырайларында һәм күзләрендә сөйләүченең үткен сүзләре кабызган тынгысыз кызыксыну шагылды. Кешеләр сүзсез генә нидер көтеп, сынап Нургалигә текәлделәр. Шул тынлык эчендә урындыгын этәреп, председатель Сөләйманов урыныннан торды, һәм халык та бер юлы хәрәкәткә килде. Кешеләр бер-берсенә таба борылдылар, скамьялар шыгырдады. Һәм кемнәрнеңдер үз алларынамы, бер-берсенәме, алай, тәк, менә сиңа терәвәт. Шул, Гашыйк абзаң әйтер ул. Талканы кыры булыр аның, дип әйтүләре ишетелде. Сөләйманов бу шаушуга бер дә ризасызлык белдермичә, юаш кына өстәл кагып, халыкны тәртипкә чакырды. Я, иптәшләр, тынычланыгыз. Нургали председательнең йөзенә карап, аның бригадир чыгышыннан никадәр канәгать булуын ашык күрде. Һәм барысыннан да битәр шушы нәрсә аны ярсытып җибәрде. Әйе, әйтәсе дә юк. Нургалинең Гашыйк абзыйга бик нык хәтере калды. Бригадирның күпме генә дөрес сөйләмәсен, бу кадәр каты бәрелүен ул кичерә алмады. Гашыйк абзый,
Оят түгелме сиңа минем турыда болай сөйләү, диде ул эшеннән тирән әрнү белән. Я, минмисең башкаларга салынып көтеп ятучы? Я, белмисеңме син ферманың миңа кадәр нинди хәлдә булуын? Моннан 2-3 ел элек кенә малларга абзар түбәләренең шерегән саламын төшереп ашаткан чакларны оныттыңмы ни? Кем соң бездә азык чөгендере чәчүне башлап кертте? Кем 50 тонна сыешлы тагын бер силос базы казытты? Беләсең бит син Гашыйк абзый буларны. Сөләйманов белмәсә дә син бик яхшы беләсең. Ләкин нигә ул турыда тел яшереп каласың? Эх, Гашыйк абзый, көтмәгән идем мин синнән мондый нахак сүзләр. Мактау сорамыйм, әмма дөреслекне дауларга хакым бар. Бик кыска арада әнә шундый ярсып әрнеп әйтелгән үпкә тулы сүзләр Нургалинең күңеленә килеп киттеләр. Ул ихтиярсыздан урындыгы өстендә 1-2 тапкыр шуышып куйды. Маңгайына алкаланып төшкән кара чәчләрен уң кулы белән кат-кат тарап алды. Аннан пиджак кесәсеннән алюмин портсигарын чыгарды. Ләкин җыелышта тартырга ярамаганын исенә төшереп булса кирәк, аны кире кесәсенә салды. Аңа үзен ничек тотса да авыр иде. Һәм эчке дулкынлануын халыктан яшерә алмау өчен үзенә ачуы килә иде. Нургали шулай газапланып утырган арада өстәл янына хәзерләүләр министрлыгы район уполномоченныйның агенты Нафик Шәйдуллин чыгып баскан иде инде. Шәйдуллин Яуширмә халкына күптән билгеле бер кеше иде. Кайчандыр район масштабында зур гына урын тотып, заманында аның Загадзирны управляющие, соңра Маслопром директоры булып торган чаклары бар иде. Шуга ул менә авыл советы күләмендәге бер агент булып калды. Моның сәбәбе бердән еш кына һәм мул гына итеп салгалау булса, икенчедән артык бюрократлашып китеп, үзен шамасыз тәкәббер, тупас итеп тоту иде. Беренче кимчелеген үзенчә авыруын ташларга ул бер кат түгел, берничә кат сүз бирде. Һәм тора бара салгалавын шактый киметте дә. Чөнки Маслопром директорының мөмкинчелекләре хәзер аңарда юк иде инде. Ләкин икенче кимчелегеннән ул орына алмады. Киресенчә, йөзгән күле кешерәеп, үзе һаман зурая барган шуртан шикелле, ул агент булып алгач, тагы да һавалана төште. Гүя ул шуның белән Шәйдуллин булып калачак дип әйтергә тели иде. Нургали аның өстәл янына чыгып басуын күргәч тә чырайын сытарга мәҗбүр булды. Юк, Рәхим көтми иде ул аңардан. Шәйдуллин кара дупка суккан арты бөрмәле туны өстеннән иң баш аша кигән кыр сумкасын ачып, шуннан сары тышлы бер калын дәфтәр тартып чыгарды. Нургалигә таныш иде бу дәфтәр. Анда, ягъни ул дәфтәрдә Уполминзак агентының үз кулы белән һәр фермага йон, ит, сөт, тире, йомырка буенча төшкән дәүләт заданиесе, шуның айлап, кварталлап үтәлеше, үткән елдан калган недоимкалар бик әйбәтләп, графалап язып куелган иде. Шәйдуллин аны гамәл дәфтәре дип кенә атап йөртә, һәм гамәлләре бик үк шәп булмаган ферма мөдирләре бу сары тышлы дәфтәрне агент кулында күрергә бер дә яратмыйлар иде. Шәйдуллин менә шул дәфтәрнең битләрен ашкалап нәрсәдер эзләде, ашыкмыйча гына әле бер битен, әле икенче битен укып карады. Халык көтә бит дип уйлап та бирми ичмасам. Аннан дәфтәрен япты да, башын күтәреп бер тын җыелыш өстенә карап торды, һәм шуннан соң гына сөйли башлады. Ул үз сүзенең үлчәвен яхшы белгәнгә күрә, һәр сүзенә басым ясап, ашыкмыйча гына сөйли. Шома итеп кырган битенең иреннәре читендә шак сизелерлек зәһәрле елмаю уйный. Аның Нургалигә төбәп әйткән сүзләрендә ниндидер бер яшерен үртәп көлү сизелгән кебек. Гүя ул Нургалинең сүзләрен шынга алмый, яки аларга Нургали үзе биргән әһәмиятне бирергә теләми. Мәсәлән, Нургали үзенең докладында быел терлекләрнең баш саны күпмегә артачагын күрсәткән кайбер саннар китергән иде. Шәйдуллин шул саннарны кызык кына итеп тышы матур, эче буш тартмаларга охшатты. Иптәш Мингалиев ул тартмаларның эчен ачып тормыйча, былай тыштан гына елтыратып күрсәтеп алды, диде ул. Аныңча Нургали Мингалиевның ул тартмаларны ачып күрсәтерлек бер нәрсәсе дә юк әле. Чөнки Нургали фермасында терлекләрнең продукт биреше һаман бик түбән тора. Нургали ихтиярсыздан бу кешене Сөләйманов Юрий чакыртып китергәндер дип уйлап куйды. Шәйдуллин һаман шулай зәһәр көлемсерәп сүзен дәвам итте. Сез, иптәш Мингалиев,
Сарыкларның быел саны күпмегә артуын әйттегез. Аларның йон биреше турында бер сүз дә әйтмәдегез. Буш тартма булмыймысың бу, Сез шулай ук савым сыерларының елдан ел арта баруын бик зурлап әйттегез. Что ж, бик яхшы бу. Моның өчен сезне молодец дияргә була. Менә сөт биреш ничек? Нигә бу турыда авыз йомып каласыз, Шайдуллин моны Нургалигә карап түгел, җыелышка карап сорады. Тагын буш тартма. Сон бар, качество юк. Шулай түгелме? Сез, может, сөт тапшыру буенча дәүләт заданиесен үтәп барабыз. Тагын сезгә нәрсә кирәк диярсез? Дөрес, үтисез. Үз сыерларыгызның сөте белән үтисез. Элеккеге кебек колхозчылардан кружкалап җыеп түгел. Нургали ниһаять бу мыскылга чыдый алмады. Урыныннан кычкырды. Ялган сөйләмәгез, иптәш Шайдуллин. Безнең кружкалап сөт җыйганыбыз юк. Шу, диде Шайдуллин тыныч кына, кулын Нургалигә таба сузып. Сезнең хәтерегез бик кыска икән, иптәш Мингалиев. Үткән елдан элекке елны заданиене ничек тутырдыгыз? Колхозчылардан җыя-җыя көч хәле белән генә түгелмесең? Оныттыгызмы ни? Ялган бу, дип сикереп торды Нургали. Без халыктан сөт җыеп задание тутырганыбыз юк. Шайдуллин халыкка карап иң башларын җыерган булды. Күзгә карап тана бит, Нургали ярсудан тулып торса да, үзен кулга алырга тырышты, карлыккан тавыш белән. Танмыйм мин, диде. Сез әйткән елны колхозчылар үзләре, фермада эшләүчеләр, дуңгыз балалары өчен өстә алган сөт китергәләштергәннәр иде. Колхоз белән колхозчыларның интереслары бер, иптәш Шайдуллин. Белеп сөйләргә кирәк. Берничә урыннан Нургалине яклап әйткән сүзләр дә ишетелде. Хак сүз. Задание өчен сөт җыю булганы юк. Арттырып җибәрдегез, иптәш Шайдуллин, арттырып. Шамалап кирәк. Соң алама дигәчтә ул хәтле ярамыйла. Безнең ферма шөкер, андый хәлгә төшкәне юк әле. Моңарчы җыелышны күтәренке рух һәм якты йөз белән алып барган Сөләйманов та ничектер караңгыланып китте. Ул халыкны үз ихтыярына куеп, аның шаулавына читтән колак салып торгандай, берникадәр вакыт нечкә кашларын җыерып, тын гына утырды, аннан тавышын үзгәртмичә сабыр гына. Иптәшләр, тынычланыгыз, диде. Шайдуллин сөйләп бетерсен, соңыннан үз фикерегезне әйтерсез. Иптәш Шайдуллин, дәвам итегез. Шайдуллин исә бу вакытта иң башы аша кигән сумкасының брезент каешын сул кулы белән тотып, җыелышның дулкынлануына бер дә исе китмичә текә генә басып тора иде. Халык тынгач, ул әлеге сары тышлы калын дәфтәрен яңадан ачты һәм иреннәрен нык кысып, җыелышны бераз көттереп торганнан соң, мин фактлар китерәм диде. Фактлар дигәне аның соннар булып чыкты. Һәм дөресен әйтергә кирәк, Нургали өчен шактый күңелсез соннар иде алар. Ферманың бер савым сыерга төшкән уртача сөт савып алу планы бер генә елны да үтәлгәне юк икән. Кайбер айрым сыерларны исәпләмәгәндә, күп сыерларның саудыру вакытлары кыска, сөтләре бик аз һәм сыек икән. Ферма үткән елларны сөт заданиесен тутыра алмыйча кала торган булган. Тик соңгы 2 елда гына савым сыерларның баш саны арту нәтиҗәсендә ферма дәүләт заданиесен тутыра башлаган. Ләкин факт булып кала, ди Шайдуллин, сары тышлы дәфтәрен ябып. Ямашев исемендәге колхозның сыерлары сөтне һаман да әле аз, начар бирәләр. Так что мактанырлык эшегез юк хәзергә. Задание тутыру гына түгел, арттырып тутырырга, өстәп бирергә кирәк сөтне дәүләткә, иптәш Мингалиев. Нигә сез шул сөткә каныктыгыз, диде Нургали ничектер рәхим сорагандай ачынып. Нигә безнең башка заданиеләрне үтәү турында әйтмисез? Мәсәлән, ит турында, Дөрес, ит заданиесен сез вакытында үтәп барасыз. Үтәү генә дә түгел, былтыр бу ел өчен алдан авансын биреп куйдык бит. Ашыкмагыз, иптәш Мингалиев, ашыкмагыз, диде Шайдуллин һаман шулай үзенең рәхимсез салкын тынычлыгы белән. Ит заданиесен үтәү авыр эш түгел ул. Абзарда мал бар чагында җитәкләп илтәсең дә бирәсең. Только нинди мал илтәсез? Вопрос шунда. Менә монда барда язылган, иптәш Мингалиев. Ул дәфтәрен силкеп күрсәтә. Сез тапшырган малларның көрлеге һәр вакыт уртадан түбән була. Шуңа күрә сез 1 яшь үгез урынына 2 яшь үгез, 2 сарык урынына
3 сарык илтеп бирәсез. Фактмы бу? Факт. От факты. Никуда не убежишь, ди безнең начальник иптәш Галиковский. Так вот, ит заданиесен артык малларны күп итеп тапшыру хисабына түгел, аларның көрлеге хисабына выполнять итәргә кирәк. Менә шул чакта мактанырга правагыз булыр, иптәш Мингалиев. Шулай диде дә, Шәйдуллин бик эре генә халыкның баш өстеннән югары карап, үз урынына китте. Нургали ни уйларга да, ни әйтергә дә өлгермичә, кызганыч бер гаҗизлек белән аның бермәле кара тунына һәм текә аркасына карап калды. Шәйдуллинның соңгы сүзләре аны гүя җиргә сырты белән салдылар. Шундый үзәккә үтәрлек усал, мәрхәмәтсез булдылар алар. Кызарды, бүртенде ул, әмма бөтен ачуын, хурлыгын эченә йотып, дәшми калырга мәҗбүр булды. Нишләмәк кирәк? Фактлар чыннан да бик усал нәрсәләр икән. Дөрес, Шәйдуллин аларны бик күпертеп әшәке итеп әйтте. Ул мәсәлән малларның баш саны арту белән бергә елдан-ел көрәя баруларына, продукт бирешләренең азлап булса да арта баруына бөтенләй күз йомып узды. Ләкин шулай да Упал Минзак агентының сары тышлы дәфтәренә язып куйган мәгълүматлары дөрес һәм аларны берничек тә инкар итеп булмый иде. Әмирхан Еники. Рәхмәт, иптәшләр. Шәйдуллинның чыгышы җыелыштагы халыкка да бик начар тәэсир итте булса кирәк, бүлмәдә авыр бер тынлык урнашты. Күп агайлар тезләренә терсәкләрен салып, башларын түбән игәннәр. Гүя алар фермалары өчендә, Нургали өчендә бик гәрләнәләр. Һәм Нургалигә үзен дә, ферманы да шул күркәдән хурлаткан өчен ачулары килеп, күтәрелеп карыйсылары килмичә утыралар иде. Халыкның мондый салкынлыгын һәм читләшүен сизеп алу, әйтәсе дә юк, Нургали өчен бик шомлы, бик авыр булды. Ничек кенә булса да, акланырга теләп, аның тирән ачыну белән абзыйлар үткәнне оныта күрмәгез диясе килде. Моннан 3-4 ел элек кенә ул ферманы кабул итеп алган вакытларда терлекләрнең ни хәлдә булуларын аларның күз алларына китереп бастырасы килде. Ул чакларда сыерларның янбашларына шиләгеләрлек иде бит. Сарыклар көянтә шикелле кәкрәеп торалар иде. Дуңгыз була торып дуңгызларның кабыргалары беленә иде. Я, бүгенгесе канәгатьләнерлек түгел дип, шул хәлләрне онытырга ярыймы соң? Председатель Сөләйманов халыкның хәрәкәткә килүен бераз көтеп торганнан соң, ниһаять бу авыр тынлыкны үзе башлап бозды. Иптәшләр, нигә булай тынып калдыгыз? Диде ул күкрәге белән өстәлгә ята төшеп. Әллә иптәш Шәйдуллин әйтәсен әйтеп бетердеме? Минемчә, калгандыр әле. Бардыр әле әйтәсе сүз. Сөләймановның бу өндәве Нургалигә әле Шәйдуллин әйткәннәргә өстәп тагын бик күп ямсыз нәрсәләр сөйләргә ярый дигән төсле булып тоелды. Һәм кинәт аның йөрәгендә барысы өчен, бөтен ишеткән нахак сүзләр, бөтен күргән урынсыз җәберләр өчен яшь председательгә карата хәтәр ашу кузгалды. Ул башта ук күңелендә шик һәм яратып бетермәү йөрткән кеше хаклымы бу дип әлбәттә уйлап тормады. Табигый иде бу хәл аның өчен. Һәм ул бик ансат кына ашу тойгысының көчсез әсире булып калды. Бер дә кузгалучы булмагач, Сөләйманов урыныннан торып кыстый башлады. Ягез, я иптәшләр, активрак булыгыз. Аннан артта кемнеңдер кыймылдаганын күреп дәште. Мөслим абзый, син сөйлисеңме? Мөслим абзый кешеләрнең аркасы артыннан башын калкытмыйча тынык кына. Юк, сөйләмим әле, диде. Нигә? Менә тагын нигә дип шулай, сөйлисе килми. Тыңлап утыру кызыграк, дип өстәп куйды ул. Күршесендәге берничә кеше көлешеп алдылар. Шул арада тышкы ишектән өстенә кара бәрән якалы кыска сырма Бишмәт, башына якасы белән бер очтан бәрән бүрек кигән тәбәнәк буйлы, юантык кына таза гәүдәле колхоз председателе Шәйхи абзый Галләмов килеп керде. Бар да аңа борылып карадылар. Сөләйманов шунда ук аны алгы рәткә килеп утырырга чакырды. Башкалар да Шәйхи абзый узыгыз уз, анда урын бар диештеләр. Ләкин Шәйхи абзый кулы белән тынычланырга ишарә ясап, арткы скамьяләрнең берсенә утырды.
Ниндидер бер кичектермәс эше чыгып, сессияга соңга калган председательне түземсезлек белән борчылып көткән кеше Нургали иде. Югыйсә сессиядә бер Сөләймановның гына хуҗалык итүе аның өчен бик пошырып тора иде. Җитмәсә, үч иткәндәй шушындый көнне партия оешма секретаре Дускаевны да район үзәгенә ниндидер киңәшмәгә чакыртып алганнар. Аның урынбасары Гашыйк абзый биредә җыелышны бизәп утырса да, үзенең кем шанасына кырын ятып җырлавын күрсәтеп өлгерде инде. Кыскасы, Шәйхи абзый килеп кергәч, ферма мөдире бер иркен сулыш алды. Колхоз председателе үзенең кешеләрен аяк астына салып таптаучылардан түгел ул, тик менә Шәйдуллинны гына ишетми калды хәерсез. Шәйхи абзый утырып халык тынычлангач, Сөләймановның «Я, кемгә сүз бириксең?» диюенә каршы 3нче рәттән колхоз умартачысы Нуретдин абзый урыныннан күтәрелде. Ул, өстәл янына чыкмыйча, шул баскан җиреннән генә сөйләргә тотынды. Шандыр озын гәүдәле, яңаклары эчкә баткан какша битле, зур уйшан күзле, авызының ике як читеннән салынып төшкән нечкә сары мыеклы Нуретдин абзый үзеннән элек чыгып сөйләүчеләрдән бик нык аерыла иде. Аның юаш, сабыр табигатьле бер кеше булуы тавышыннан ук инде сизелеп тора иде. Алдына гына карап, тавышын борын эченнәнрәк чыгарып, салмак кына сөйли ул, ашыкмый. Алдына гына карап, тавышын борын эченнәнрәк чыгарып, салмак кына сөйли ул, ашыкмый, пошынмый, һәм кулларын булгау түгел ичмасам, башын да кыймылдатмый иде. Шундый сүлпән булуына карамастан, бу гадәттә теле сирәк ачыла торган өлкән абзыйны халык тыңларга ярата торган иде. Менә хәзер дә ул әле беркемдә телгә алмаган өр-яңа нәрсә терлекләрнең нәселләрен яхшырту мәсьәләсен кузгатты. Һәм дөресен әйтергә кирәк, шактый катлаулы мәсьәләне гаҗәп бер гадилек белән һәр кем аңларлык итеп әйтеп бирә алды. Борын безнең авылда урыс арасыннан сирәк-мирәк кенә сөтне күп бирә торган яхшы нәселле сыер килеп беләккәле иде. Андый сыер чит авылдан төшкән уңган шибәр килен шикелле бик тиз халык теленә керә торган иде. Һәр кем шуның бузавын алырга тырыша. Нигә дисәң, үзегез беләсез. Яхшы малның тукымы да яхшы булып чыга. Тик мәләкәстән кайткан бу асыл сөяк сыерның нәселе ни хикмәттер безнең яуш йөрмәдә мантый алмады. Икенче, өченче буыннан ук акрынлап ваклана башлый. Тора-бара бөтенләй югала иде. Үзебезнең ул чактагы каралыгыбыз аркасында без моның сәбәбен белмәгәнбез. Әйе, хәзер беләбез. Фән безгә моның нидән булай булганын әйтә хәзер. Нидән соң ул Нуретдин абзый, диде кемдер акрын гына. Нидәнме? Ул кем, Сиражи туган? Нәселне дөрес саклый белмәүдән килә. Авылда торганы вак сыер. Әтеге мәләкәс килене бер үзе. Менә ул шул ваклар арасында акрынлап йотыла да бетә. Хикмәтле эш, диде кемдер. Нуретдин абзый сары төк каплаган ияген кулы белән ушлап, аз гына тукталып торды. Аннан каршы стенада эленеп торган һәм бер ферманың тездән яшел үлән эчендә йөрүче зур, кызыл шуар сыерларын төшергән буяулы плакатка карап, сүзен дәвам иттерде. Буларны искә төшерүем минем шуның өчен. Без үзебезнең ферма малларын карауда борынгыча сукыр булмыйк дим. Колхоз малы ишле мал. Ишле малны каравы ансат түгел билгеле. Әмма белеп, аңлап әйтик. Фән кушканча карасаң, бик тиз зур нәтиҗәләргә ирешеп булыр иде, дип уйлыйм мин үзем. Моның өчен иң элек малларны айыра, таный белергә кирәк. Әйе, дөрес карау шуннан башлана. Безнең фермада яхшы нәселле, мул сөтле сыерлар юк түгел, бар. Әнә, алманы алыгыз. Нинди яхшы мал бит хайван. Былтыр күпме сөт бирде әле ул Нургали туган? 2350 литр бирде Нуретдин абзый. Шулайдыр шул. Әле тәрбия җитеп бетмәгән көе ни кадәр биргән. Тәрбиясе җитсә, тагын күпме арттырмас иде ул. Аңардан туган камыда әле 2 бузау анасы гына булса да, сөтне башкалардан күп бирә лабаса. Зорька белән Йылдыз да шулар рәтенә керә торган сыерлар. Дөрес, хәзерге мондый хайваннар безнең фермада күп түгелен. Ләкин җәмәгать, әгәр теләсәк, ферманың бөтен савым сыерларын шулар кебек итә алабыз. Ихлас итә алабыз. Моның өчен яхшы нәселле яңа сыерлар сатып алуда кирәкми.
Моның өчен бары үзебезнең шул күп сөтле сыерларның бузауларын гына ферма өчен калдыра барырга кирәк. Барып чыга торган эш бу. Тик ул бузаулардан яхшы савым сыерлар үстерер өчен аларны дөрес итеп тәрбияли дә белергә кирәк булачак. Бу хакта фән булай дип әйтә. Сөтле сыер үстерәсең килсә, бузауга яшь чагында мөмкин хәтле күп итеп куе сөт эшерт ди. Бер галимнең әйтүенә караганда, иң яхшы сыерның да бузавына сөт урынына солы апарасы эшертсәң, ул аз сөтле сыер булып җитешә ди. Күрәсез җәмәгать, бузаулардан сөтне жәлләмәүнең әһәмияте никадәр зур. Моңа каршы Шакирҗан карт: "Сыналган нәрсә ул, Нуретдин? Фән белмичә әйтми аны", диде. Белеп әйткәнгә күрә дә, Шакирҗан бабай, без аңа ышанабыз. Тик ул кушканча эшләргә генә иренәбез. Соң менә безнең ферманың хәзер нәселле бузауларны үзләренә аерым тәрбияләргә хәленнән киләме? Минемчә, бик килә. Эш бары теләктән генә тора. 3-4 елдан аларның һәр кайсы 3 сыер биргән сөтне бер үзе бирер иде. Менә шул. Хәзер сыерларның бузаулаган чаклары. Нургали туган, бу әйткәннәрне исеңдә тотып, шундый бер эш оештырса, бик әйбәт булыр иде. Әйбәт булмаган кайда ул, диде председатель Сөләйманов та. Җыелыш халкы Нуретдин абзыйның тигез тавыш белән шулай салмак кына сөйләвен шын канәгатьләнү белән тыңлап утыра иде. Беренче кайнар чыгышлардан кызып киткән атмосфера хәзер сизелерлек дәрәҗәдә сүрелә төште. Һәм нервлары кытыкланып уйный башлаган кешеләр дә шактый тынычландылар. Ләкин бу хәл җыелышның киеренке кызыклы булуын бер дә киметмәде. Нургали дә Нуретдин абзыйның йон уңайына сыйпагандай итеп кенә сөйләвеннән бераз тынычлангандай булды һәм аның гыйбрәтле сүзләрен бик игътибар белән тыңлап утырды. Хәер, ул башта ук Нуретдин абзыйдан Гашыйк абзый төсле зәһәрләнеп әйтүне яки Шәйдуллиндай күркә төсле кукрайып, югарыдан түбәнгә карап сөйләүне көтмәгән иде. Кешесе ул түгел, көнчеләрдән түгел. Явызлык исти белмәс, кулыннан килгән киңәшен бирер, акыллы сүзен әйтер. Я, һәрбер сүзе ферма өчен файдага түгелме? Нургали бу файдалы киңәшләр өчен Нуретдин абзыйга ихлас күңелдән рәхмәт әйтергә дә әзер иде инде. Һәр хәлдә җыелыш башка эзгә төшәр. Урынлы урынсыз яманлаулар бетәр. Сөләйманов та тәнкыйть дигән булып кытыртып маташуын ташлар, дип утыра иде ул. Ләкин Нуретдин абзый сүзенең ахырында гына Нургали һич көтмәгән җыелышны гаять кызыксындырган һәм әйтергә кирәк аны яңадан кыздырып җибәргән бер мәсьәлә кузгатты. Нуретдин абзый бу соңгы сүзен әйтер алдыннан тукталып, мыегының түбән салынган сул ягышын уң кулы белән тоткан килеш шактый уйланып торды. Күренеп тора, абзыйның тагын нәрсәдер әйтәсе килә. Ләкин әйтергәме юкмы һәм ничек итеп әйтергә? Шул турыда ул баш вата. Сөләйманов та өлкән абзыйны ашыктырасы килмичә шактый көтеп утырганнан соң ниһаять түзмәде. Я, Нуретдин абзый, биттеме сүзең? Әллә тагын берәр әйтәсе нәрсәң бармы дип, аны озак уйланудан чыгарырга мәҗбүр булды. Нуретдин абзый башын күтәреп, председательгә уйчан акыллы күзләре белән карады һәм икеләнеп кенә: "Бетте дисәң дә ярый инде, Закир туган", диде. "Тик шулай да күңелдә яткан бер уй бар иде барын. Булгач әйт, Нуретдин абзый, ятып калмасын ул. Урынлы булыр микән дим. Ниткән сүз ул? Үзебезнең авыл советы сессиясендә сөйләшәбез ич." "Анысы шулай", диде Нуретдин абзый һәм җиңел генә сулап куйды. Халык зур кызыксыну белән шылт иткән тавыш чыгармыйча аның нәрсә әйтәсен көтеп тора иде. Ул шуны ачык сизеп булса кирәк, үзенең озын, алга бөгелүчән гәүдәсен турайта төште һәм гадәтенчә ашыкмый гына күңелендә ятканын сөйләргә кереште. "Мин үзем фермабызның бүгенге хәлен кайберәүләр кебек, мисал өчен иптәш Шәйдуллин кебек, алай бик аяныч итеп күрмим. Билгеле, яшереп торасы юк. Авыр сугыш елларында ул бик ышанды, кичерәеп калды. Терлекләр арасында зыянлаулар күп булды. Вакландылар, арыкландылар алар. Әмма терлек дигән нәрсә бик яшәүчән нәрсә ул. Жан иясе һаман уршугә, ишәюгә омтыла бит ул. Тик бераз уңай шарты гына булсын аңа. Менә Нургали туган фермага килгәч абзар кура тирәләрен рәтләп җибәрде. Кыш чыгарлык азык хәзерли башлады.
Инде үзегез күрәсез, 3-4 ел эчендә малларыбызның баш саны сугышка хәтледән узып та китте. Әгәр шуннан без аларның нәселләрен акрынлап яхшыртсак, дөрес итеп карарга да өйрәнсәк, тагын 3-4 елдан фермабыз танымаслык булып китәр. Барысында сөтен дә, итен дә, йонын да мул итеп бирер. Шулай булыр ул, буйырган булса. Мин үзем шуңа ышанып торам. Тик шуның безгә, әйтик колхозчыларга, кайчанрак файдасы тия башлар икән, әйе? Нәрсә бирер икән дим ул безгә? Ашыграк итеп әйт, Нурдин абзый, диде артқы рәттән кемдер каты гына кычкырып. Ашыграк итепме? Анысын бит үзегез дә аңларга тиешсез, туганнар. Мисал өчен, без иген чәчеп үстерәбез. Һәм ел сайын шөкер хезмәт көнебезгә икмәк бүлешеп алабыз. Әнә Сөембикә сеңлекәш үзенең яшелчә бакчасыннан алган кәбестәсеннән, кишереннән, помидорыннан һәр көз диярлек безгә өлеш чыгарып килә. Менә умарта асрыйбыз. Үзегез беләсез, ел сайын диярлек бал бүлешмичә калганыбыз юк. Күңелле эш бит ул уртак хуҗалыкның шулай игеллеген күрү. Ныграк бәйли бит ул безне үзенә. Менә мин әйтәм, безнең ферма белән дә шулай булсын иде дим. Ул да безгә колхозчыларга хезмәт көннәре безгә итен, сөтен, йонын биреп барсын иде дим. Каян алып? Диде бик текә генә утырган Шәйдуллин. Инештән алып түгел инде, иптәш Шәйдуллин. Әтерлек ала белсәң, бирә ул, бик бирә. Аның шыгар шишмәсе бик иркен. Дәүләткә дә полны итеп биреп була, безне дә буш итмәскә була. Андый фермаларның барлыгын без ишетеп торабыз лабаса. Күптән түгел генә иптәш Дускаев та безгә Украинадагы бер колхозның исеме хәтерем ялгышмаса, Червонный партизан шикелле. Менә шуның терлекчелек фермасы турында нинди гыйбрәтле сүзләр сөйләгән иде. Май заводы, колбаса фабрикасы бар ди аның, 100 меңнәрчә доход ала ди. Колхозчыларына итен, сөтен мул итеп бирү генә түгел, акчалата да өләшә икән. Сез иптәш Шәйдуллин каян алып дисез? Тырышкан табар, ташка кадак кагар дигәннәр бабайлар. Эш безнең үзебездән тора. Әйе, чынлап тотынганда, иң якын елларда фермабызның игелеген күрә башларбыз насип булса. Тик хәзердән үк шуны, ягъни башта әйткәнемчә, хезмәт көненә ит, сөт биреп баруны ферма алдына бурыч итеп куясы килә. Иртә булмас дип исәплим. Әгәр хата дип табасыз икән, төзәтерсез. Минем әйтәсе сүзем бетте, Закир туган. Нурдин абзый артына борылып скамьясына карап алды да ипләп кенә урынына утырды. Соңгы сүзләреннән ул үзе дә шактый тирән дулкынлану кичерде булса кирәк. Маңгаена берничә бөртек эре тир тамчысы калкып чыкты. Салынып төшкән сул як мыегы дирт-дирт селкенеп куйгалы иде. Ул тынычланырга теләгәндәй, тамырлары бүртеп чыккан зур кызгылт кулы белән әле бер яңагын, әле икенче яңагын сыпырып ала һәм еш кына тамак кырып куя иде. Бу чыгыш һичшиксез халыкта тирән ис калдырды. Башта һәркем хәзер генә ишеткәннәрнең бөтен әһәмиятен аңларга теләгәндәй, бик аз гына вакыт үз алдына тынып утырды. Аннан умарта иле кузгалгандай җыелыш акрын гына гүли башлады. Һәм бу гүләү бик тиз көчәя барып, ахырында бөтен бүлмә эшен тутырды. Әйтәсе дә юк, күпләр Нурдин абзыйның соңгы сүзләрен күтәреп, хуплап каршы алдылар. Бик дөрес әйттең, Нурдин абзый, рәхмәт үзеңә. Соң шулай булмыйча, үзебезнең фермала. Күптән кузгатырга вакыт иде инде бу мәсьәләне туганнар. Вакыт. Эшли белгән җирдә әнә ашый да беләләр. Бу куәтләү сүзләренә каршы берничә җирдән я көлеп, я бик акыллы булган булып әйткән сүзләр дә ишетелде. Барын югын белмидер, бал телидер тамагым. Туктагыз әле егетләр, акылыгыз бармы сезнең? Ярамый бит булай. Нәрсәсе ярамый? Соң нәрсәсе дип үзегезгә мәгълүм ич. Бераз исәп кирәк лабаса. Заданиесен әдәм төсле тутырып барсын әле. Заданиесен дә тутырсын, безгә дә арттырсын. Вәт ул колхоз фермасы булыр. 10 елдан арттырыр Ходай насип итсә. Сөте, йоны инде аның шөкер үзебездә дә була. Икмәген әйтсин, икмәген. Икмәктә хикмәт. Шауламагыз әле җәмәгать. Әнә Жаппар нәрсәдер әйтмәкче була. Кешегә сөйләргә ирек бирегез. Чистый. Жаппар былтыр гына бригадир булып эшли башлаган яшь егет баядан бирле арткы рәттән кулын булгап нидер кычкыра иде.
Аның кыска, киң борынлы түгәрәк бите, кара янып кызарган, гадәттә ярыктан күзәткәндәй кысылып кына карый торган коңгырт кара күзләре хәтәр булып түгәрәкләнгәннәр. Әйтерсең ярсып, авызлыгын тешләп чабарга җыенган яшь ат, шундый бер түземсезлек һәм ашкыну белән нәрсәдер әйтмәкче була ул. Халык шак кына тынуга ул кычкырып, ләкин артык кабаланудан тотлыгып сөйли башлады. Мин Нургали, юк. Нурдин абзый әйткәннәргә полный кушылам. Дөрес әйтте ул. Әйе, шулай булырга тиеш. Колхозчылар хезмәт көненә алырга тиеш. Сөтендә, итендә. Без күпме йорт эшеннән бушар идек. Колхозда кул кеше артыр иде. Галәви абзый монда сөт, йон үзебездә дә була ди. Бу колхоздагы единоличник сүзе. Шуңа күрә аның хатыны Сабира җиңги бер елны да минимумын тутырмый. Интересы юк. Станцияга катык ташый, вәт нәрсә? Үзебезнең йорт тирлегенә ябышып ятмаска, колхоз тирлекчелеген үстерергә кирәк. Ул безгә... Ләкин Җаппар сүзен әйтеп бетерә алмады, яңа көч белән купкан шау-шу аның тавышын басып китте. Әлләлләлләлләллә. Кинәт бордыңынем аударып ташлама. Уставка каршы сөйли бит бу. Сөләйманов нәрсә карый? Уставка каршы түгел, ә синең кире беткән кеше булуыңа каршы сөйли ул Галәви. Дөрес сөйли, дөрес. Дөрес булмыйчасың. Әллә мәңге шулай үземнеке дигән булып, бер сыер койрыгына тотынып торырбызмы? Турма, сине кем көчле? Итырмам да. Колхозныкы җиткәндә нигә мин ул сыерны башыма җафа итеп тотыймсың? Что сөйләп торырга монда иптәшләр? Нуруддин абзый дөрес кузгатты мәсьәләне. Коммунизмга барабызла. Коммунизмга барабыз дип, колхозчыларның тирлекләрен бетерергә кушасыңмы син, товарищ Мугин? Белмичә лыгырды ул, әнә, партия һәр йортта сыер булсын дип тора. Председатель Сөләймановка кинәт булай кулдан ышкынып, баш-баштакланып киткән җыелышны яңадан кулга алу, изгә төшерү ансат булмады. Ул әлбәттә халыкның нидән бу кадәр шау кубуын ачык күреп тора. Шунлыктан артык ризасызлык белдермичә, чырайын сытмыйча, сабыр гына тәртипкә чакыра иде. Булды, иптәшләр, булды. Җитәр, тынычланыгыз. Кем Галәви абзый, Галимулла, Хәмид, туктагыз инде. Сессиябыз урам җыенына әйләнеп китте бит. Председатель шулай дигәч, кешеләр дә бер-берсен тәртипкә чакырырга тотындылар. Җитте Җаппар туган, калганы соңыннан. Шауламагыз. Эй син Мугин, кулыңны ул хәтле булгам әле. Әнә Сафи абзыйның бүреген бәреп төшердең бит. Сиңа нәрсә? Диде Мугин усал гына. Ләкин үзе шунда ук тынып, җәһәт кенә урынына утырды. Кемдер Сафи абзыйның бүреген идәннән алып башына каплады. Җыелыш ниһаять тынды. Бу шау-шу дәвамында Нургали тирән бер аптырауга төшеп, җыелышка һичбер катнашы булмаган кеше шикелле тик кенә утырды. Әйе, кызыкка китте бу. Иптәш Сөләйманов сессиясендә ни сөйләсәң дә ярый торган булып китте. Берәүсе задание тутырыр өчен халыктан кружкалап сөт җыясыз дип сөйләгән иде. Икенчесе халыкка хезмәт көненә сөт бирергә кирәк дип сөйли. Теләсәң ничек аңла? Юк, Нургали Нуруддин абзыйдан мондый чыгыш көтмәгән иде. Кем, әмма Нуруддин абзый инде колхоз тирлекчелегенең хәлен Нургалинең үзеннән дә артыграк белә. Һәм белә торып, хезмәт көненә ит, сөт, йон, йомырка бирү мәсьәләсен менә бүген күтәримеш. Нургали бирмәс идемени? Рәхәтләнеп бирер иде. Көн сайын литрлап сөтен, атна сайын килолап майын, дистәләп йомыркасын өләшер иде. Ләкин бит күленә күрә шумасың. Нуруддин абзый нинди яхшы ният белән сөйләмәсен, әмма аның бу чыгышы гашыйклар, Шәйдуллиннар чыгышыннан соң чөй өстенә тукмак булып төште. Һәм чыннан да аның артыннан чыгып сөйләүчеләр ул күтәргән мәсьәләгә тегеләй яки булай кагылмыйча узмый башладылар. Тик участок зоотехнигы бик яхшы татарча белүче яшь чуваш кызы Настя Шубина гына агайларның бәхәсенә катнашып тормыйча, бары витаминлы пешән хәзерләргә димләп, моның өчен аны күләгәдә киптерергә кушып, гомумән яхшы сыйфатлы пешән алыр өчен үләнне чәчәген куймас борын чабу зарар икәнлеген кат-кат әйтеп, матур гына бер чыгыш ясады. Җыелыш халкы аңардан бик канәгать булып калды. Башкаларның исә телендә һаман шул сыерларның сөтне аз бирүләреннән, малларның арык булуларыннан зарлану да, кайчан фермабызның игелеген күрербез дип сукрану булды. Дөрес, арадан яхшы атлану йөзеннәнме, яки чыннан да Нургалинең хәлен аңлапмы? Җәмәгать, барысында Нургали өстенә генә аударырга ярамый. Нургали теләсә эшли ала торган егет ул. Беләбез без аны, төпкә җигелеп тартучы ул.
дип әйтүчеләр дә булгалады. Әмма Нургалигә аңардан җиңел түгел иде. Чөнки ничек кенә йомакайлап әйтмәсеннәр, ул көткән төп нәрсәне әйтүче, менә бит Нургали ферманы нинди авыр хәлдән чыгарды, ник шуны күрмисез диюче кеше булмады. Хәзер ул бары колхоз председателе Шәйхи абзыйга гына ышанып утыра иде. Ул колхозның баш җитәкчесе. Ниһаять бу хаксызлыкны төтен урынына таратыр, шын дөреслекне әйтеп бирер. Сөләйманов урыныннан торып, «Я, кемгә сүз?» дигән сайын Нургали текәлеп Шәйхи абзый ягына карый. Ләкин артқы рәттә уң тезен ике кулы белән кочаклап утырган Шәйхи абзый ни өчендер кузгалырга ашыкмый. Ул сөйләүчеләрне тыңлый. Әйтергә кирәк, бик игътибар белән тыңлый. Һәм Нургали аңа караган сайын иң ахырдан барысына бер юлы җавап бирергә җыена торгандыр дип үзен юаткан була. Ләкин аның шынлап гаҗәпләнүенә каршы Шәйхи абзый иң ахырдан да һаман шулай урыныннан кузгалмыйча һәм дәшмичә кала бирде. Ниһаять сөйләүчеләр бетте. Сөләймановның кыстауына каршы кешеләр төрле урыннан, «Я, җитәр инде Закир туган. Әйтәсе сүз әйтелеп бетте шикелле. Бетте инде бетте. Бауның гына озыны яхшы ул. Үзең генә ашлап куй инде булмаса», диештеләр. Сөләйманов җыелыш өстенә бер авыктан гына карап торды да, күршесе Вагизгә нидер әйтеп урынына утырды. Вагиз торып, «Хәзер авыл советы председателе иптәш Сөләймановка сүз бирәбез», диде. Аннан Вагиз утырды. Сөләйманов торды. Бүлмәдә тирән тынлык урнашты. Халык шаулый белгән кебек кирәк вакытта тынып та кала белә иде. Әмирхан Еники. Рәхмәт, иптәшләр. Баюга авышкан март кояшы көньяк-көнбатышка караган тәрәзәләрдән бүлмә эченә бер тутырып карады. Аның мул, куе нурлары Сөләймановның аркасын һәм аңа каршы утырган халыкның бит башларын ачык яктыртып, түрдәге бүрәнә стенага алтын йөгерткәндәй тоташ сары булып төште. Председательне бик диккать белән тыңларга җыенган халыкның ак сакаллы, җирән сакаллы, нечкә кара мыеклы, бөтенләй мыексыз, түгәрәк тулы, озынча какша йөзләре кояшның сары яктылыгында бакырдан куйгандай хәрәкәтсез тыныч, киеренке җитди булып күренә иде. Халык билгеле үзенең председателен беренче тапкыр гына тыңламый иде. Һәм дөресен әйтергә кирәк, Сөләйманов үзен оста сөйләүче итеп танытып өлгергән иде инде. Ул зур аудиторияләр күргән, җаваплы чыгышлар ясап өйрәнгән бер кеше сыман, үзен бик тыныч тотып, ашыкмыйча, кабатламыйча гына тирән эз калдырырлык төпле чыгышлар ясый торган иде. Нургали аны менә шушы сөйли белүе өчен дә яратып бетерми иде шикелле. Дөрес, ул үзе дә кәефе килгән чакларда бик ялкынлы, үтемле чыгышлар ясый торган иде. Ләкин ничек кенә булмасын, Сөләймановның өстенлеген ул авыр кичерә. Һәм шул тойгыны басар өчен үзен эш кешесе, аны сүз кешесе дип уйларга ярата иде. Шуннан да сез Сөләймановны тыңлап кына карагыз. Ничек оста итеп үрә бит ул үзенең җәтмәсен. Бер дә сикереп сукмый, ерактан сак кына уратып китерә. Колхоз фермасын мактап телгә алу белән сүзен башлап җибәрде бит шайтан алгыры. Нургали аны колаклары белән генә түгел, гүя бөтен сизү әгъзалары белән тыңлый һәм аның һәрбер сүзен туры мәгънәсендә генә түгел, бәлки нәрсә уйлап, ни өчен әйтүен дә аңларга тырыша иде. Без, ди Сөләйманов, колхоз терлекчелегенең бүгенге хәлендә күпме генә кимчелекләр күрмик, ләкин аның моңарчы ирешкән зур уңышларын онытырга тиеш түгелбез. Әгәр колхоз терлекчелеге булмаса, авыр сугыш елларында авылда бер генә аяклы малда калмаган булыр иде. Шулай ук сугыштан соң безнең колхоз терлекчелек фермасына чынлап тотынмаган булса, без 4-5 ел эчендә терлекчелекне аякка бастыра алмаган булыр идек. Уңышларны онытырга ярамый, иптәшләр. Чөнки ул уңышлар колхозда терлекчелекнең үсә алуын, тырышканда бик нык үсә алуын әйтеп торалар. Бу уңай белән Сөләйманов Упол Минзак агенты Шәйдуллинга да тиешле өлешне чыгарып, кулына тоттырып узды. Бер дә аның мин кем дип кычкырып торган рәсми йөзеннән дә, кара дупка суккан бөрмәле туныннан да куркып тормады. Әйтәсе сүзен оста кул белән имәнгә кадак сугып керткәндәй, туры һәм кыска гына әйтеп бирде.
Ул аның ферма терлекләрен буш тартмаларга охшатуын мәгънәсез чагыштыру дип атады. Терлекләрнең баш саннарын арттыру ферма алдында иң беренче чиратта торган бурыч булуын һәм колхозчыларның моңа бик куануларын әйтте. Ул гомумән иптәш Шәйдуллинга бюрократизмның шерек манарасыннан аумас борын җиргә төшәргә, колхоз фермаларына үз кеше булып якын торырга киңәш бирде. Сезнең бурычыгыз әнә шул үзегез әйткән кимчелекләрне бетерү өчен колхоз фермасына булышлык күрсәтүдән, ферма работникларын ничек эшләргә өйрәтүдән дә гыйбарәт булырга тиеш диде. Шәйдуллин билгеле председательнең бу нотациясен тыныч кан белән генә тыңлап кала алмады. Ул һич кичекмәстән отпор бирү өчен җәһәт кенә урыныннан торды. Сез нәрсә, иптәш Сөләйманов? Минем обязанностьларым турында миңа нотация укымакчы буласызмы? Сөләйманов бик гади генә итеп җавап бирде. Мин, иптәш Шәйдуллин, сезгә бер нәрсә дә укырга җыенмыйм. Сез авторитетлы бер органның вәкиле. Халык сезне яхшы итеп күрергә тели. Шуңа күрә колхозчылар исеменнән киңәш итеп кенә әйтәм. Тыңласагыз, бәлкем, файдасы тияр дим. Яшь председательнең каты бәрелешкә керергә теләмичә шулай тыныч, салкын гына җавап бирүе Шәйдуллинны бераз таркатып җибәрде булса кирәк. Ул нәрсә әйтергә белмичәрәк калды. Аннан нидер исенә төшкәндәй артистларча кулын сузып, "Постой, постой!" дия башлаган иде, ләкин төрле яктан бер юлы кычкырган тавышлар аңа авыз ачарга ирек бирмәделәр. "Ни өчен постой? Нигә кешене туктатасыз? Ташлагыз әле шул тәкәдәйгел сөзешергә торуыгызны. Утырыгыз әле урыныгызга гына, председательне каплыйсыз." "Чын җыелышыбызның ямен җибәрмәгезче, иптәш Шәйдуллин." Шәйдуллин сер сынатмас өчен ясалма тәкәбберлек белән иң башларын җыерган булды һәм артына борылып карамыйча гына урынына утырды. Сөләйманов бер нәрсә дә булмаган шикелле сүзен дәвам иттерде. Хәтере яхшы булырга тиеш аның. Кагаз мазарга карап тормастан, һаман шулай тигез тавыш белән фикер агышын бозмыйча һәм кабатламыйча күңеленнән сөйли бирде. Ләкин ни хикмәттер, аның тыныч, сабыр гына сөйләгән сүзләре торган саен көчәя, кискенләшә, хәтта усаллана барган кебек иде. Моны һәр кемнән элек аеруча уяу тыңлап утырган Нургали сизә башлады. Әйе, җилнең исеше әкрен-әкрен җылы яктан салкын якка борыла. Ферманың азмы-күпме уңышларын телгә алып сүзен башлаган яшь председатель акрынлап, ләкин излекле һәм рәхимсез рәвештә ферма мөдирен кысырыкларга тотынды. Ул иң элек ферма мөдиренең бүгенге җаваплы җыелышка бик өстен генә хәзерләнеп килүен зур бер гаеп итеп теркәп узды. Нургали абыйның моңарчы ирешелгән уңышлар турында әйтергә онытуын кичерергә дә була. Ярты бәлә ул. Ә менә ферманың киләчәге турында бер сүз дә әйтмичә калуын ничек аңларга? Сөләйманов җавап көткәндәй аз гына тынып торды. Аннан мәсьәләнең җитди булуына басым ясарга теләгәндәй, тагын сорау рәвешендә кабатлады. Юк, чыннан да, авыл советының терлекчелеккә багышлап чакырган сессиясендә депутатларны, биредә утырган колхоз активын үзенең киләчәк планнарын белән таныштырмау нәрсә бу? Ничек аңларга моны? Артык бер эшкә санадыгызмы сез аны, Нургали абый? Әллә югыйсә әйтер сүзегез булмадымы? Әгәр чыннан да әйтер сүзегез булмаган булса, минем моңа ышанасым килми, билгеле. Бу бик аяныч хәл бит. Бу сезнең бары бүгенге көн белән генә мавыгып йөрүегезне, киләчәк турында уйламавыгызны, плансыз эшләвегезне, кыскасы, бүген көн үтсә ярар, иртәгәсен ишәк кайгыртсын дип яшәвегезне күрсәтмиме соң? Нургали мәсьәләнең тирәнгә китүен сизеп, дәшмичә калырга булдыра алмады әлбәттә. Ләкин артык әһәмият бирмәгәндәй күренергә тырышып, ваемсыз гына әйтеп ташлаган булды. Безнең 3 еллык планыбыз бар, иптәш Сөләйманов. Һәрбер колхозчы белә аны, сезгә дә билгеле ул. Нәрсәсен сөйләп торасың аның? Сөләйманов Нургалинең юри ансат кына котылырга чамалавын ачык күреп, юка иреннәренең шите белән генә елмаеп куйды. Менә, бөтен мәсьәлә дә шунда шул, диде ул. Безнең 3 еллык планыбыз бар. Партиянең шул планны үтәү өчен безгә сызып биргән юлы бар. Ниһаять, илебезнең терлекчелек алдына куйган зур таләпләре бар. Моны сез әйтмешли һәрбер колхозчы белә. Шулай булгач, ничек инде бөтенебезне дә кызыксындырган киләчәк турында бер сүз дә әйтмичә калырга мөмкин ди. Я ревизия комиссиясының протоколын укыгандай, бүгенгесе көндә фәлән бар, төгән бар, ул юк, бу юк дип,
ашык-пошык кына санап чыгу кемгә кирәк? Кемне канәгатьләндерә ул? Чын-чыннан да нервысы уйный башлаган Нургали түзмәде. Шактый дөрфа итеп Сөләймановның сүзен тагын бүлде. Минем кайберәүләр шикелле сүз сөйләү курслары бетереп кайтканым юк. Бигайбә, ни бары бик шамалы шул Нургали абый, диде Сөләйманов бу ашулы сүзләрнең үзенә төбәлгән начар кинаясенә һич игътибар итеп тормастан. Менә шуңа безнең эшебез пыша. Менә шуңа күрә дә халык биредә фермабызның хәле турында ашынып сөйләргә мәҗбүр булды. Ни бары безне канәгатьләндерми? Юк, һич канәгатьләндерми Нургали абзый. Нургали авызыннан ышкынган һәрбер сүзенең кагылып суккан таяк шикелле кире үзенә кайтуыннан гаҗиз булып, бөтенләй сабырлыгын җуяр хәлгә килде. Аңа үзен кулга алу, тышкы тынычлыгын саклау торган саен авыр була башлады. Шуны сиздермәс өчен ул таш сындай тик кенә утырырга тырыша, ләкин үзе дә сизмәстән әледән-әле кузгалып куя. Бер өстәлгә таяна, бер урындык артына ауша иде. Сөләйманов Нургалинең бу хәлен гүя юри күрмәмешкә салына. Һаман шулай халык өстенә ашык сыры күзләре белән тыныш карап, ашыкмыйча гына сөйләвендә дәвам итә. Әгәр ул ферма мөдиренә каныгуын ашык сиздереп, чырай сытып ашу белән сөйләсә, Нургалигә бәлкем җиңелрәк булыр иде. Бу һәр кемгә күренеп торган дошманлык дип әйтер иде ул. Әйтер иде, әгәр һәр кем ул тойганны тойса. Ләкин яшь председательнең моңарчы сөйләгәннәре зарарсыз чәчәкләр генә булган икән. Әше җимешләрен менә хәзер авыз иттерә башлады ул. Нәкъ Нургалиев көткәнчә, Сөләйманов сессиядә чыгып сөйләүчеләрнең күп сүзләрен дөрес дип тапты. Тик ул биредә күтәрелгән мәсьәләләрнең зурлыгына яки кичкенәлегенә карап, һәр кайсының урынын билгеләде. Һәр кайсын яңа дәлилләр белән ныгытып, әһәмиятен тагы да үстерә, үткенлеген тагы да көчәйтә төште. Беренче чиратка ул азык мәсьәләсен куйды. Терлекчелекнең төп нигезе азык диде. Һәм шул нигезне булдырмыйча торып, ферманың үсүе, алга китүе мөмкин түгел диде. Нургалинең 10-9 кайгысы азык турында булырга тиеш. Тыңлап тор, егет. Нургали табигый болынлыкларның азлыгын исендә тотып, үлән чәчү һәм тамыр азыклар үстерү мәйданын киңәйтүдә башлап йөрүче кеше булырга тиеш. Гашыйк абзый әйтмешли, бу эш колхозның кыршылык эше дип, ул кул кушырып утырмаска тиеш. Кул кушырып дия, уялмый да. Нургалигә 2 кул түгел, 4 кул булса да җитмәслеген белми күрәсең. Аннан Сөләйманов депутат вагыз фикерләрен куәтләп, ферманың бик борынгыча эшләп маташырга яратуын, яңалыклар кертергә бер дә һәвәс булмавын сөйләргә тотынды. Әйтергә теләгәне механизация турында икән. Нургали фермасында ни өчендер үзенчә мыскыл иткән булыпмы, бу юлы ул туп-туры шулай дип әйтте. Хәзергә шаклы саламны бүрәнә беркетелгән ураклар өстендә турыйлар. Суны ат имгәтеп буадан ташыйлар. Тирисне абзарлардан әллә ничә кеше көрәк сапларын киндекләренә терәп этәреп чыгаралар. Тирлек ишле, хуҗалык зур, колхоз хуҗалыгы ул. Караны, Нургали моңарчы шуны белмичә йөргәнле баса. Эшләү нәкъ айрым хуҗалыкның ялгыз сыер абзарындагы төсле. Бу уңай белән председатель бик мәгънәле бер чагыштыруда китерде. Кыршылыкта хәзер бөртек җиргә төшкәннән алып, колхоз амбарларына ашлык кергәнгә кадәр барлык төп эшләр машина белән эшләнә. Трактор, комбайн, автомашина, менә нәрсәләргә без ияләштек. Ә фермада бер мотор тавышы ишетелми. Үзебездә электр көче була торып, бер машина тәгәрмәчә әйләнми. Без моңа да күнеккәнбез. Шуларның юклыгын сизмичә йөри бирәбез. Гаҗәп, Нургали абыйның моңа ничек җаны түзә икән? Ниһаять Сөләйманов Нуретдин абзый чыгышына киң итеп тукталды. Әлбәттә, ул өлкән умартачының һәр әйткәнен бик зурлап һәм хуплап каршы алды. Бигрәк тә өлкән абзыйның китапчалап сөйләвенә яшь председательнең кәефе бик килгән икән. Менә имеш, кулыннан китап төшермәгән, фән белән кызыксынган кешенең эше башка, ул имеш еракка карый белә, дөрес күрә белә. Без яшьләргә Нуретдин абзыйдан үрнәк алырга кирәк имеш. Ә ферма мөдире өчен Мичурин тәгълиматы белән кораллануның әһәмияте аеруча зур имеш. Ләкин что-то имеш, Нургали абыйның китап белән дустлыгы сизелми. Үзе дә укымый, эшләүчеләрен дә укырга кыстамый. Үз күңелендә генә йөзә торган шак түгел, алдынгылар тәҗрибәсен өйрәнергә, фәнгә таянып эшләргә кирәк янәсе. Ә Нуретдинның эше ни дә, Нургалиның эше ни?
Аны уйлап карау юк. Нуриддин абзаң кыш буена кулын артка куеп, мәктәп белән уку йортының сукмагын таптый торган кеше. Кортлары аның кулак төбендә ашарга сорап безелдәмиләр. Балны үзләренә дә, Нуриддинның үзенә дә җитәрлек итеп җыеп калдырганнар. Нургали 2000 башка якын терлекләрнең мәшәкате белән ел әйләнәсе утлы табада биегәндәй бәргәләнә, кырын ятып китап уку түгел, аягүрә газетадан күз йөгертеп чыгарга да вакыт таба алмый. Әйе, сөйләве ансат ул. Тик менә барысына да өлгереп кара. Инде колхозчыларга хезмәт көненә ит, сөт, май бирү мәсьәләсенә килгәч, Сөләйманов бу эшне ике куллап якларга тотынды. Нуриддин абзый дөрес әйттем микән, хата әйттем микән дип бер дә шикләнеп тормасын. Ферма нәкъ шуның өчен төзелгән. Бу уставка да, партия таләбенә дә тулысынча туры килә. Ләкин бу әле колхозчыларның үз терлекләре булмасын дигән сүз түгел. Халык ялгыш аңлый күрмәсен. Партия алай кушмый. Киресенчә, партия әйтә, һәр колхозчының сыйыры да, вак терлекләре дә, кош-корты да булсын ди. Бар да бер чыкырга җыела. Барысы да халык байлыгы, ил байлыгы ул. Колхоз терлекчелеге исә продукцияны шул кадәр мул итеп бирергә тиеш ки, илнең шималга, халыкның азык-төлеккә, колхозчыларның үз ихтыяҗларына булган сорауларын тулысынча капларга тиеш. Әгәр колхозчылар менә шушы муллыкка ирешер вакыт җиткән, үз ихтыяҗыбызга кирәкне дә үзебезнең уртак фермабыздан алсак иде дип әйтәләр икән, бу бик урынлы һәм бик хаклы таләп. Нургали абый моны бик яхшы аңларга һәм халыкның бу таләбен иң якын киләчәктә үтәүне үзенең алдына сугышчан бурыч итеп куярга тиеш. Әйе, ферма мөдиренең әле бер кайчанда бу кадәр гарык булганчы күп итеп кимчелекләр, эшләнмәгән эшләр, аңлап бетмәгән нәрсәләр һәм ашу китергеч тиешләр ишеткәне юк иде. Аның моңарчы тир түгеп эшләвеннән, көн-төн тырышуыннан, мин шундый зур эшләр башкардым дип куанып йөрүеннән нәрсә генә калды инде? Шартлаган үгез куыгы, менә шул. Әйтәсе дә юк. Бу үз-үзенә артык ышанган шибәр егет аны пешекләде, яман пешекләде. Кирләнеп биткән малайны эссе ләүкәдә аунатып, парлы себерке белән шапкан шикелле итте. Ләкин юк, Нургали үз хакын, үзенең яхшы исемен аяк астына салып таптатучылардан түгел. 20 ел буенча туган колхозына бөтен җаны тәне белән иткән хезмәтен былай ансат кына сызып ташларга ирек бирмәс ул. Юк, бирмәс. Әле дөньяның шиге бер авыл советы белән генә бетми. Әле партия оешмасы бар, әле аны яхшы белгән район җитәкчеләре бар. Биредә сүзнең башы гына булыр. Ул Нургали кайда ничек итеп үзен аклый һәм яклый белүен күрсәтер. Сөләйманов гүя Нургалинең эчендә ниләр кайнаганын сизеп, юри аны кытырткандай, соңгы сүзләрен былайрак дип битерде. Мин ышанам, Нургали абый биредә әйтелгән киңәшләргә колак салыр, таза, эшчән тәнкыйтьне бер сүзсез кабул итәр. Колхоз терлекчелегенең үсешен тоткарлап торган зур кимчелекләрне бетерү эшенә җиң сызганып керешер. Безнең бүгенге сессия аңардан шуны көтә. Ул тукталды, ике кулы белән бил кайышы астындагы гимнастеркасын төзәткәләде, аннан җыелышка колак салгандай бер авыктан гына карап торды да, акрын гына: "Менә шул иптәшләр, минем сүзем бетте", диде. Председательдән күзләрен алмыйча аны игътибар белән тыңлап утыручылар барысы да бер юлы бер күкрәктән иркен итеп суладылар. Барысы да диярлек урыннарыннан кузгалыштылар. Утырып уйган сөякләрен язар өчен аякларын сузып җибәрделәр. Кайберәүләр авыз ачып иснәп тәмле генә киерелеп тә алдылар. Тәрәзәгә күз төшергән кемдер: "Бәй, кояшта байып бара лабаса", диде. Икенче берәү аңа өстәп: "Озак утырдык шул", дип куйды. Инде хәзер җыелышның тиз бетәсен белеп, күпләр кузгалырга җыена башладылар. Җыелыш башыннан бирле тәмәке тарта алмыйча интеккән агайлар кесәләреннән янчыкларын, калай тартмаларын чыгардылар. Нургалинең соңгы сүзен тыңлыйсы гына калды. Соңгы сүз инде ул. Сөйләсәң хуп, сөйләмәсәң гаеп итү юк. Ишеткәннәреңне шабуыңа төя дә, түкми-шәшми генә алып кит. Кайткач яхшысын яманыннан үзең аерырсың. Шулай да бик озынга китмәсә, Нургалиебезне тыңлап карарга да ярый. Егетнең йөзенә караганда мыегы бик чуалганга охшый. Эше зур булгач, сүзе дә зур булды шул. Хәер, утны суны кичкән егет тиз генә бирешә торганнардан түгел әле. Нургали сизә, утырып арыган халык әнә шулай ялкау гына теләр-теләмәс кенә аңардан соңгы сүзне көтә. Нургали бик нык уйлана. Нишләргә?
Сөз алыргамы, юкмы, алса ничек итеп сөйләргә? Ләкин мондый җитди бер моментта, халыкның игътибары сиңа карата аеруча көчәйгән бер чакта, аны гакыллы, салкын канлы булырга кирәк. Ул нервларының артык киеренке булуын сизә, ачуын тыеп, сабыр гына сөйли алмасын, беренче сүзеннән үк кызып китәсен, шулай итеп үзен һәм эшен яклыйсы урында, бары Сөләймановка карата ашыктан-ашык дошманлык күрсәтү генә булып чыгасын белеп тора. Ярамый бу. Аннан сессияда утыручы халык белән дә хисаплашмыйча булмый. Хәзерге минутта халык аңа Нургалигә карата бик үк уңай карашта түгел. Сөләймановның һәм башкаларның тәнкыйте аларның башын күзен томалап өлгерде. Саксыз сөйләп, аларны бөтенләй үзеңә каршы аякландырырга мөмкин. Буларның барысында ул салкын акыл белән уйлап өлгерүдән бигрәк эчке сизгерлек белән шамалап алды. Димәк, хәзер сүз алды исә, ихтиярсыздан ул сессия белән хисаплашырга, теләсә-теләмәсә дә Сөләймановның тәнкыйтен кабул итәргә мәҗбүр булачак. Ләкин Нургали бу минутта һичбер нинди тәнкыйтне аның нигездә хаклы булуын сизсә дә кабул итә алмый. Чөнки кабул итү ул Сөләйманов алдында баш ию булыр иде. Юк, булмый. Нургали баш иючеләрдән түгел. Ул хәзер бары үзенең өстенлеген, көчен, горурлыгын сиздерергә тиеш. Әйе, аның бу җыелышны Сөләйманов өчен серле һәм шомлы итеп бетерәсе килә. Халык шулай бер ара кузгалышып, акрын гына шаулашып тынгач, Сөләйманов урыныннан тормыйча гына: "Алайса соңгы сүзне Нургали абыйга бирәбез" диде. Шунда ук берничә урыннан: "Бирергә кирәк. Әйдә, сөйләп җиффәрсен булмаса." "Түлке Нургали туган, сүзеңне кыска тот" диделәр. Нургали ашыкмыйча гына урыныннан торды. Аның гадәттә еш үзгәрүчән йөзе таштай хәрәкәтсез, күпренке кара мыек астындагы тулы иреннәре бер дә ачылмаска теләгәндәй нык кысылган иде. Ул текә генә турайып, кашлары бер-берсенә тартылган һәм аз гына йомыла төшкән күзләре белән бер авык Сөләймановка туп-туры карап торды да, йомык иреннәре арасыннан көчләп чыгаргандай акрын гына: "Мин бер сүз дә әйтмим" диде. "Ничек әйтмисез?" "Шулай. Соңгы сүздән баш тартам." Сөләйманов та урыныннан торды. Ул билгеле шунда ук Нургалинең усал карашында ни өчен соңгы сүздән баш тартуында аңлап алды. Ләкин бу хәлгә ничек тә игътибар итмәскә тырышып, акрын сабыр гына итеп әйтте: "Халык сездән көтә бит, Нургали абый." Нургали җавап биреп тормады. Ул тирән тынлык эчендә аптырап калган халыкның сынаулы авыр карашын сер сынатмыйча күтәрергә тырышкандай, гәүдәсен туры тотып, кире урынына утырды. Сөләйманов иң башын җыерып куйды. Аның йөзеннән караңгы бер шәүлә шуып үткәндәй булды. Шулай да ул югалып калмады. Башлыча халыкны юатыр өчен булса кирәк, җитди генә әйтеп: "Иптәшләр, Нургали абый безнең биредә әйткәннәр белән тулысынча килешкән булырга тиеш. Мин аның соңгы сүздән баш тартуын шулай аңлыйм" диде. Нургали селкенмәде. Ул кәгазьдәй ак иде. Әмирхан Еники. Рәхмәт, иптәшләр. Өченче бүлек. Сессиядан соң Нургали туры өенә кайтып китте. Аның берәү белән дә очрашасы да, сөйләшәсе дә килмиде. Дөнья эше белән дә һәр төрле кызыксынуы кинәт бетеп китте. Бер ни күзенә күренми, бер нәрсә уйлыйсы килми. Хәтта үзенең хәзерге хәлен дә аңлап карарга тырышмый иде ул. Гүя аның эченнән бөтен уй-хисләрен сурып алдылар да, шулар урынына бер нәрсә дә тутырмыйча буш баш, буш йөрәк белән кайтарып җибәрделәр. Шундый хәлдә кайтып керде ул. Тунын салып чөйгә элде, итекләрен салып бер читкә куйды. Уйыкчан гына түргә узып, артлы урындыкка барып утырды. Ике кулы белән бераз тезләрен ышкып торды. Аннан бер аягын сузып, икенче авыру аягын шәнчеп, тезен кочаклап тотты да шул килеш утыра бирде. Хатыны Миңсылу учак алдында булаша иде. Ул аңа да шактый вакыт бер сүздә дәшмичә утырды. Миңсылу үзе дә ни өчендер тын иде. Шул караңгылы яктылы өй эчендә учак утының идәнгә төшеп уйнаган шәүләсенә карап, озак кына утырганнан соң
Ниһаят, Нургали телгә килде. Аш ничек, диде ул. Хәзер була, диде Миңсылу. Мин сине авыл советыннан фермага менәрсең дип уйлаган идем. Нургали дәшмәде. Аның бу минутта авыл советын искә алу түгел, үзенең иң кечкенә бер хаҗәте турында да сүз әйтәсе килми иде. Шулай да ул Миңсылуның сорашмавына бераз гаҗәпләнә төште. Ихтыярсыз бу хатын дигән нәрсәдән дә ваемсыз кеше юктыр дип уйлап куйды. Миңсылу утны кабыз диде. Нургали урыннан тормыйча үрелеп кенә включательне борды, өй эче яктырып китте. Аннан Миңсылу өстәлгә киндер ашъяулык китереп җәйде, кашыклар куйды, икмәк, пычак китереп куйды. Ул бүген кемгәдер хәтер калгандай, караңгы чырай белән каты басып ачулы йөри иде. Нургали бераз аңа сынап карап торды. Нидән булай бу? Нургали үзе дәшми утырганга шулай ачулы йөриме? Алай дисәң, сәбәбен сорашырга тиеш иде. Ул бит әле бер нәрсә дә белми. Әйтәсе дә юк, аның Миңсылуы да үзе кебек характерлы хатын иде. Бик сизгер, шая, телгә үткен, әйтсә, түшәмгә сикертерлек итеп әйтә. Эшләсә, кулыннан ут шәшә. Ике кырыс бергә килсәләр дә алар бер-берсен яратып торалар иде. Миңсылу чит авыл кызы 36 елны яуш йөрмәгә кунакка килгән җиреннән Нургалигә чыкты да куйды. Нургали аны бер күрү белән дөрләп кабынды. 17 яшьлек кызның тыгыз итеп үргән озын шәч толымнары, сызылып кына киткән нечкә кара кашлары, пешкән чия төсле коңгырт кара, тере түгәрәк күзләре, бер үк вакытта көләргә дә, ачуланырга да әзер торган юка гына кызыл иреннәре, аз-аз гына күренеп куйгалаган вак кына ак тешләре, озын какша, ләкин тулы күкрәкле сыны егетнең хушын шундый алды ки, кызга авылына кайтып китәргә дә ирек бирмәде. Минеке бул, аннан кайтырсың, диде ул, кат-кат ялварып кына түгел, хәтта ачуланып та. Мәсьәләне бу рәвешчә кискен кую кызны берничә көн генә булса да югалтып торасы килмәүдән битәр, бөтенләйгә югалтырмын дип куркудан иде. Кыз буйсынды. Ихтимал ул да күңеле төбеннән генә бу кайнар егет суынып китмәсен дип шикләнгәндер. Кыскасы, алар тимерне кызуында суктылар. Әүвәл кушылдылар, аннан инде тиешле ризалыкларны алып, туй ясап җибәрделәр. Шундый баш әйләндергеч тизлек белән өйләнешсәләр дә, алар характерлар туры килмәде дигән аяныч хәлгә төшмәделәр. Дөрес, тормыш булгач, табак савыт шалтырамыйча тормады, хәтта бик нык шалтыраган чаклары да булгалады. Характерлары бу җәһәттән туры килә иде аларның. Әмма шулай да алар бер-берсенә кирәк булуларын тирән тоеп, нык бирегеп яшәделәр. Хәзер инде алар ылгайып баралар, элекке кебек күзгә күз карашып кына да тормыйлар. Шулай да тынгысыз, көнчелекле яратышуларының һич кимегәне юк иде. Миңсылу хәзер дә янып торган таза шибәр хатын. Шуның өстенә искиткеч уңган, йорт җир тирәсен ялт итеп тота, һәм ел сайын тау чаклы хезмәт көне эшләп ала. Тик аларның тормышында бер генә кимчелек, бер генә күңелләрен шомландырган бәхетсезлек бар. Ул да булса Миңсылуның бала китермәве. Менә 14 ел бергә турып, аларның әле бер генә балалары да булганы юк. Башта бу хәлгә артык игътибар итмәскә тырыштылар, ләкин тора бара икесенең дә эшләре бик пыша башлады. Ел артыннан ел узып тора, ел сайын алар Казанның яки Мәскәүнең зур профессорларына бару турында сөйләшәләр, ләкин әлеге дөнья мәшәкатеннән һич эш кына алмыйлар. Дөнья мәшәкате шундый нәрсә икән ул. Аны куып узам ди торгач, менә бүгенге кебек кайчак абынып та йыгыласың икән. Миңсылу өстәлгә агач табак белән токмаш китереп куйды. Аннан кире барып, учак астына күмерләрне өйештерде дә Нургали каршына килеп утырды. Ул кашыгын кулына алып, иренең башлап ашка үрелгәнен көтә башлады. Нургали алдындагы ашны да күрмәгәндәй онытылып утыра бирде. «Я?» диде ниһаят Миңсылу. Нургали иренеп кенә кашыгын алды. Иренә бик текәлеп карап торган Миңсылу кинәт ачуланып әйтә куйды. «Я, шул чаклы сөрмең куеп утырма әле. Әйтерсең дөнья җимерелгән». «Дөнья җимерелмәс», диде Нургали, хатынының ни өчен алай дип әйтүен аңламыйча, бары сүзгә сүз туры килгәнгә күрә генә. «Син дә җимерелмәссең, Алла кушса», диде Миңсылу тавышын йомшарта төшеп. Нургали гаҗәпләнеп хатынына карады. Ни өчен ул алай дип әйтә?
Миңсылу Нургалинең гаҗәпләнүен тагы да көчәйтә төшеп өстәде. Шул көзге әтәшнең сүзенә карап, ул хәтле кияргә ярыймы соң? Тукта, әле Миңсылу, диде Нургали ашка үрелгән җиреннән туктап. Нәрсә сөйлисең син? Кемне булай сүгәсең? Сын кемне булсын? Шул Мәстүрәнең йомыкый Закирын әйтәм инде. Кайчан аягына басканда, кайчан кеше булган, ачуым килмәгәе. Көн-төн эшләгән берәүнең башын ашамакчы була. Ничек башын ашамакчы була? Нургалинең булай балаларча аңламаганга салынып утыруы Миңсылуны тагын ярсытып җибәрде. Нәрсә син, тилебәрән орлыгы ашаган кеше шикелле томана булып утырасың? Кем әле үзеңне авыл советына чакырып адәм хуры итте? Закир түгелме соң? Авыл советында нәрсә булганны син кайдан беләсең? Ник белмим ди, мин дә шушы авылда торамыла? Нургали моңа каршы ни дияргә дә белмәде. Гаҗәп бу хатын кыз дигәнең. Кай арада барысын да ишетеп, барысын да белеп өлгерә. Тәмам аптырауга төшеп, ул кыюсыз гына: "Син, Миңсылу, бер нәрсә дә аңламыйсың", дигән булды. "Минме?" диде Миңсылу күзләрен зурачып. "Мин аңламыйммы? Әйттең сүз. Минем хәтле аңласаң иде син, шул малай каршына барып та тормас идең." "Мин аның каршына бармадым. Мин авыл советына, депутатлар каршына бардым." "Юкны сөйләмә", диде Миңсылу һаман кыза төшеп. "Депутатлар чакырмады, ул чакырды сине." "Ул председатель булмагае. Син беләсеңме ни өчен ул моны эшләде? Ни өчен халык җыеп, синең эшеңне сүтеп ташлады, Миңсылуның аяусыз кысырыклавыннан гаҗиз булган Нургали авыз эченнән генә әйтеп куйды: "Шулай кирәк булгандыр инде." "Кирәк булгандыр", дип үртәде аны Миңсылу. "Юләр, шыр тиле син. Үзең күлмәгең ниң белән бер катлы булгач та, башкаларында шулай дип уйлыйсың. Башкалар син түгел шул. Эшне бик астыртын, оста йөртә беләләр. Аңа Закирга мин әйтәм, синең эштә чыкну нигә кирәк булды әле?" Нургали дәшмәде. Миңсылу көтеп торып сорауын яңадан кабатлады. "Әйт, нигә ул синең эшеңә тыгыла? Нигә вакытлы-вакытсыз фермага тотына, "Каян белим мин?" "Белмисең шул. Алайса мин сиңа әйтеп бирим инде. Бажасы Фәттахны синең урынга куяр өчен бит ул шулай." Нургали аңа әйтеп бетерергә ирек бирмәде. "Булмас бу", диде ул кисәк кенә кычкырып, һәм кашыгын читкә үгетәреп җибәрде. Алар бер-берсенең күзләренә карашып тордылар. Миңсылу чын хакыйкатьне тәгаен белгән кешедәй бик батыр карый иде. "Булмас түгел шул, бар", диде ул тавышын акрынайта төшеп. "Фәттахның Закирга, бажай, мине юньле бер эшкә дә куя белмәдегез" дип зарланганын үз колаклары белән ишеткән кешеләр бар. Нургали әллә ышанмыйча, әллә тыңлыйсы килмичә, кызу гына башын чайкап торды. Аннан кулын күкрәгенә куеп, сүзләрен үзеп әйтте. "Ферма мөдирен алыштыру Сөләйманов эше түгел ул. Син шуны аңла. Колхозчыларның гомуми җыелышы аны эшли ала. Бигрәк тә бер катлы юләр син", диде Миңсылу чын-чынлап башынып. "Колхозчыларны үз якларына аударыр өчен бит булар эшләнә. Ничек син шуны аңламыйсың? Башта эшли алмый, кулыннан килми, булдыксыз дип яман атыңны чыгаралар. Аннан инде алыштырырга кирәк дип халык алдына куялар. Шулай эшләнә бит ул." Нургали һаман башын чайкап, авызының бер як кырые белән генә әче елмайган булды. Нинди акыллы баш син, карчык. Әйтерсең, мин кичә генә чит авылдан килгән бер кеше. Әйтерсең, минем кем булуымны да, ничек эшләүемне дә халык белми. Юк, Миңсылу җан кисәгем. Бер Сөләйманов белән Фәттах кына мине ияр өстеннән сөйрәп төшерә алмаслар. Аннан мин Закирның бажасы өчен генә сессия кадәр сессиялар җыюна ышанмыйм да. Андый этлеккә бармас ул. "Ышанмасаң ышанмассың", диде Миңсылу иренең сүзләрен колагына да әлмичә. "Мин ул йомыкыйның хәйләсен фаш итәчәкмен." "Ничек итеп?" "Иртәгә үк авыл советына барып, үзен рисвай итәм. Минем Нургалигә бас казып маташма, барыбер бажаңны ферма башына утырта алмассың диярмен. Әле син диярмен, минем Нургалинең кулына су салырга да ярамыйсың диярмен мин." Нургали күзләрен хәтәр йылтыратып, кинәт өстәлгә тимердә йодрыгы белән бер китереп сукты. "Барып кына кара, мин сине шәшеңнән өрлеккә асып куярмын."
Миңсылу сискәнеп һәм куркынып, Нургалинең каны атылып чыгардай булып бүртенгән йөзенә һәм мәче сыртыдай кабарып киткән кара мыегына карады. Чынлапмы бу? Юк, Нургали аның шаярмый иде. Бик куркыныч иде ул бу минутта. Ә Миңсылу кайнар иренең дәртле һәм назлы йөрәген генә түгел, каты кулларын да бик яхшы белә иде. Хатын кинәт йомшарды. Соң ир булып, үз-үзеңне яклый белмәгәч, мин нишлим инде, диде ул еламсырап. Мин хатын яклауына калганым юк әле. Син шуны белеп тор, диде Нургали бик катгый рәвештә, аннан бераз сүрелә төшеп өстәде. Ничәмә тапкырлар сиңа әйткәнем бар. Тыгылма үзеңә кагылмаган эшкә дип. Әле дә инде колхозда миңа кагылган бер эш чыкса, Нургалинең Миңсылуы ни әйтер бит әле диләр. Начармыни ул, диде Миңсылу бер катлылык белән. Начар шул. Берәүнең дә бит хатыны ире өчен җиң сызганып талашып йөрми. Шуны аңларга кирәк. Алайса Дускаев белән барып сөйләшер идең. Үзегезнең секретарыгыз ич. Кемнең кем икәнен таный торган кеше шәт хәлеңә керер. Менә бер акыллы сүз әйттең ичмасам, диде Нургали һәм ни өчендер авыр гына сулап куйды. Үзем дә ул турыда уйлыйм уйлавын. Тик нәрсәсе тагын тик, диде Миңсылу яңадан кабынырга җыенып. Бу ни булды сиңа? Гаибең бар кебек тәмам курку алган үзеңне. Ләкин Нургали калдыр зинһар дигән төсле бары кулын гына селекте. Аның билгеле Дускаевка карата булган шикләрен хатынына сөйләп торасы килмәде. Шуның белән алар арасында сүз дә бетте. Ләкин бу сөйләшүдән соң бигрәк тә йокларга яткач, Нургалинең йөрәгендә барысы да яңадан кузгалды. Сессиядан соң бер мәлгә туган бушлык бетте, басылып торган әлеге рәнҗү, хәтер калу, ашу килү кебек туйгылар барысы бер юлы тау артыннан үрмәләгән көзге салкын болыттай каяндыр төптән күтәрелә башладылар. Шуның өстенә Миңсылуның әйткәннәре никадәр акылга сыймас булып тоелса да, аның йөрәгенә бер корт булып төште. Корт тынычлык бирми, корт акрын гына аның бәгырен ашый иде. Киң агач караватта шалкан яткан килеш, ул тәрәзәдән ингән төнге шәүлә белән шак сизелерлек булып кына күзгә шәйләнгән түшәмгә карап, кирфек тә какмыйча бер туктаусыз уйланды. Бүген күргәннәрен кат-кат хәтереннән кичереп, тегеләй дә, булай да аңлап карарга тырышты. Ләкин күпме генә уйланмасын, аның тынгысыз уе казыкка бәйләп куйган тай шикелле һаман шул Сөләймановтан ышкынып китә алмады. Шыннан да Миңсылу әйткәннәр дөрес булыр микән? Шыннан да бу кардан ак, сөттән пак булып күренергә тырышкан шибәр егет бары бажасы өчен генә шундый мәкер кырып маташыр микән? Юк, булмас, булмас. Андый усал хәйләгә һәм намуссызлыкка барырга ул бик яшь әле. Бигрәк тә аңа Нургалигә каршы яшерен эш йөртергә аның йөрәге җитмәс. Куркырга тиеш ул. Ләкин ни өчен Миңсылу алай дип әйтә? Каян алып әйтә? Хатын-кыз андый нәрсәгә бик сизгер була бит ул. Бәлкем, аның әйткәннәре бөтенләй үк нигезсез түгелдер. Белер-белмәс сөйләсә дә, бәлкем, дөреслеккә туры киләдер. Закир Сөләйманов үткән көз генә Октябрь бәйрәменә туры китереп, яшь укытучы Саимәгә өйләнде. Саимә шактый ишле гаиләдә үскән төп яуширмә кызы иде. Моңарчы кул аягы туганлык җипләре белән артык шырналмаган Закирның бер юлы кайнага, кайны, кайнигәш, кайныш, балдыз, бажай кебек якыннары артып китте. Аларның яшь председательгә тигәнәк кебек сырышулары мөмкин бит. Әнә, өлкән бажасы Фәттах чыннан да колхозда үз урынын тапмыйча йөрүчеләрдән түгелмесең? Фәттах яуширмәнең бик борынгы колхозчысы, сугышка кадәр берничә ел тоташтан бригадир булып эшләгән кеше ул. 1942 елны мобилизация буенча Уралдагы бер хәрби заводка эшкә китеп барды. Аның семьясы, хатыны, 2 җитеп килгән кызы һәм 1 яшь малае һаман колхозда эшләп тордылар. Фәттах үзе сугыш беткәч тә әле берничә ел илгә кайтмады, кунакка кайткан шакларында семьяны үз янына Уралга алдырам дип тә сөйләнеп йөрде. Ләкин 48 елның ахырында көтмәгәндә генә ул яшелгә буялган зур фанер чемоданын күтәреп авылга кайтып төште. Абзыебыз бик ышанып, суырылып кайткан иде. Аның аш казаны авырта башлаган икән. Докторлар аңа ак аш, сөт, катык, иремшек белән генә торырга кушканнар.
Билгеле инде докторлардан андый киңәш ишеткән кеше тизрәк илгә, хатын янына, каймаклап тугыган катык ашарга, май айында җыеп бәйләгән кайын себеркесе белән мунча чабынырга ашыга ул. Өендә бер ай шамасы ял иткәннән соң, Фәттах колхоздан эш сорады. Хәл шамалы, эш бик авырдан булмасын диде. Колхоз идарәсе аны фермага фуражер итеп куйды. Фуражер эше аның өчен авыр түгел иде. Фермадан кешеләр киләләр, фуражны үзләре үлчиләр, үзләре төйләр. Фәттах исә урталайга бүкләгән, янчилеп биткән дәфтәренә шәмәхә каләмне теленә тидереп, теркәп кенә бара. Ләкин тора-бара колхозның хәл-әхвәле белән ныграк танышкач, һәм үзенә дә ак аштан рәт кергәч, аның фуражер кебек вак эш белән генә канәгать булып бетмәве сизелә башлады. Һәр хәлдә Нургалигә шулай тоела иде. Гүя олы яшьтәге, тәҗрибәле, татарча гына түгел, русчада берникадәр укый яза белгән кеше үзенә лаеклы эшнең чыгуын көтеп йөри иде. Димәк, аның эшеннән генә ферма мөдирлеген өмет итеп йөрүе бик ихтимал бит. Соң Нургали бит моның кайбер галәмәтләрендә сизеп калгалаган иде. Тик ул аларга моңарчы игътибар гына итеп җиткермәгән икән. Хәерсез. Фәттахның кулын артка куеп, ферма абзарлары тирәсендә караштыргалап йөрүе, сыер савучы, сарык караучы хатын-кызлар белән озак-озак кына сөйләшеп торуы, идарәдә яки ферма өендә сүз чыкканда терлекчелек турында акыл сатулары тик томалга гына булмаган икән ул. Әйе, шик юк, Фәттах үзе Нургали урынын бүген бирсәләр 2 куллап алыр иде. Әмма Сөләйманов ничек соң? Сөләйманов шул бажасын истә тотып кына, кайчанда булса аны ферма мөдире итәр өчен генә ул Нургалигә каныгырмы? Бары шул ният белән генә махсус сессияләр чакырып, ул Нургалинең эшен тәнкыйть итәрме? Әгәр шулай булса, әйтеп бетергесез зур кабахәтлек, оятсызлык бит бу. Бу бит иң әшәке рәвештә халыкны алдау булып чыгачак. Ничек аның коммунистлык намусы моны сыйдыра алыр? Ничек ул моннан соң кешенең күзенә туры карый алыр? Юк, булмас. Акыл сыйдырмый, күңел кабул итми моны. Безнең кеше эше түгел бу. Ләкин шик, һай бу шик. Агач кыртымыни, кимерә бит Нургалинең миен. Нургали хәтерли, фронтта вакытта төнлә белән тын землянкада яткан чакта агач кыртының түшәм бүрәнәсен шулай эш пошырып акрын гына кытыр-кытыр кимерүе һәм агач вагының өстәлдә калган кәгазьләр өстенә кыштыр-кыштыр кыйлуы ишетелә торган иде. Нәкъ шуның төсле шик аның уйларын кыра, ваклый. Миңсылуга аның җен ачулары килә. Кайдан алып бу мәгънәсез тузга язмаган сүзне әйтте ул? Бажасы Фәттах өчен имеш. Бик озак көрсенеп азапланып ятты ул. Өй бөркү булгангамы, йөрәге янганга күрәме, өстеннән калын юрганны да аягы белән ачып ташлады. Һәм аның авыр уйлардан шешенгән башы ничектер бер арада тынгысыз, сискәнүле йокыга талды. Өзелмәгән уйлар саташулы төшкә әверелде. Шулук Сөләйманов, шулук сессия, авыл советы бүлмәсендә утырган шулук кешеләр аның күз алдында буталдылар. Аларның сөйләшүләре, көлүләре, ерактан ишетелгән буа тавышыдай колагында шаулап торды. Тик төшкә әверелгән бу өн артык шуалчык иде, мәгънәсез иде. Ахырында ул нәрсәдәндер сискәнеп уянды. Һәм башка йоклый алмасын белеп, төннең кай вакыты булуы белән хисаплашмыйча урыныннан торды. Утны кабызгач, ул авыр башын салындырып урындыкта бераз утырып торды. Яңадан йокысыман әллә нинди бер онытылу баса башлаган кебек булды. Шуннан кисәк кенә калкып, кирфекләрендә асылынып торган йокыны гына түгел, бөтен тән хәлсезлеген, җан сүлпәнлеген силтәп ыргытырга теләгәндәй, ашыгып торды да, физиаратка ясаган шикелле, кулларын 2 якка сузып җибәрде. Терсәкләреннән бөгеп, таштай мускулларын калкытты, югары күтәрде, түбән төшерде һәм ниһаять тузган чәчле кара башын учлап, урынына утыртырга теләгәндәй селкеп куйды. Бер юлы җиңеләеп калган кебек булды. Ишек төбенә барып, асылмалы умывальниктан битен күзен юды, шиккән башлы озын сөлге белән әйбәтләп сөртенде, аннан инде мич куышыннан җылы оек башларын, шылгауларын алып киенә башлады.
Туны белән бүреген дә киеп алгач, ул кире утырып, тун кесәсе төбеннән сыпырып чыгарган тәмәкесен төрә-төрә хатынына дәште. Миңсылу дим. Агач караватта стена кырыйлап тәмле йоклап яткан Миңсылу бер дәшүдән генә уяна алмады. Кыш көне гел бер вакытта сәгать 5-тә торып өйрәнгәнгә күрә ул хәзер каты йоклый иде. Шулай да ире «Миңсылу» дип шактый каты кычкыргач, ул сискәнеп күзләрен ачты. Тфу-тфу-тфу, астагфирулла. Син кычкырдыңмы шулай? Кычкырмыйча, бөтенләй арт саныңны онытып йоклыйсың бит. Тиле, диде Миңсылу терсәкләренә күтәрелеп. Я, ни булды? Мин китәм. Китәсең? Нишләп булай бигертә? Эшләрем бар. Син мишеңне яккач мин кайтуга берәр таба ашы пешереп тор әле. Миңсылу ялангач кара тутлы кулларын күтәреп, шәшен рәтләде. Нәрсә, берәрсе белән кайтасыңмы әллә? Юк, диде Нургали, тәмәкесен кабызып һәм бияләйләрен кулына алып. Үземнең сыйланасым килә. Шишәдә калганы бармы? Бар шикелле. Нәрсә әзерлим, беленме, кыстыбыймы? Анысын үзең кара инде, диде ишек тоткасына тотынган Нургали. Ул тышка чыкканда, шак кына сызылып, таң беленеп килә иде. Кош-корт уянган шак, абзар сайын әтәш кычкыра, якындагысы тынуга ерактан кычкырганы килеп ишетелә. Ни өчендер әтәшләр кычкырган шушы вакытны Галия Бану таңы дип атыйсы килә. Моңсу тынлык, бар да әле йоклый, тик мәхәббәттән сызланган яшь йөрәк кенә уяу. Бу һәр заманда, һәр халыкта шулайдыр кебек. Соң гына калыккан тулы ай иренеп кенә җир түренә төшеп бара. Йолдызлар әле дәртле җемелдиләр, тик кара төндәге шикелле зәңгәрләнеп уйнаклап түгел, агарып тыныч кына җемелдиләр. Сулаган сайын тәнне җиңеләйтә, адымнарны үзеннән үзе атлата торган яңгыравыклы салкын шифалы саф һава. Әмма март аеның шушы салкын һавасында каядыр якында гына йоклаган язның сулышы сизелә. Гүя ай батып, йолдызлар сүнгәч тә, кышкы төн урынына язгы көн балкып туачак. Таң үзе дә хәзер күктән генә иңмичә, җирдән дә күтәрелә кебек, һәм караңгылык ике уртада эреп югала төсле. Әйе, бу вакытларда кыш белән язның янәшә, берсенең моңсу хәлсез, икенчесенең йомшак дәртле сулавын һәр бер җаны ясе сизеп тора. Нургали киң урам уртасыннан көзгеләнеп каткан һәм тонык кына йылтырап яткан шана юлы буйлап югары очка таба тәмәкесен көйрәтә китте. Аның күн итекләре ара-тирә тайгалап куя. Шана табаны батып узган җирләргә басканда боз өлгеләре уалып кала иде. Урамда әле торып чыккан кеше күренми, берәм-сәрәм өйләрнең тәрәзәләрендә генә сары ут шагыла, мөрҗаларыннан ак төтен тын һавага ялкау гына күтәрелә. Кайбер ишек алларыннан сыер мөгрәве, абзар капкасының шыгырдап ачылуы ишетелеп кала. Кышкы авыл яңа баш күтәрә. Әҗәен бу вакытларда халык кырга китеп биткән була инде. Менә Нургали Закир Сөләйманов өе турыннан үтә. Яңа такта түбәле, түбәсеннән нечкә генә антенна күтәрелгән, ике кечкенә тәрәзәсе белән урамга юаш кына карап торган бу җинак өйгә ул кырын караш ташлап, эшеннән генә яшь түрә, яшь кәләш кочагында дип ямьсез уйлап ала. Һәм кемгәдер нәрсәдер исбат итәргә теләгәндәй, без йоклап ятмыйбыз, без эшлибез, 4 ел буена без шулай эшләдек, без эшләрбез әле, дия уза. Авыл ишында элекке тегермән, хәзерге гидростанция буасының ярына тизелешеп үскән һәм күксел бәскә төренгән мәһабәт тирәкләр бутакларын киң җәеп, бөтен яр буен караңгылап торалар. Ак бурадан салынган кечкенә гидростанция бу вакытта эшләми, таң беленүгә туктап, кичкә кадәр тынып тора. Шунлыктан бу тирәләр хәзер тын, туманлы, тирәкләр караңгылыгында. Буадан 150 метр шамасы үрдә тигез тугайлыкка урнашкан ферма абзарлары да электр яктысы сүнгәч, җиргә чүккәндәй туман белән өретелгән тәбәнәк, тонык калкулыклар булып кына күренәләр. Югыйсә, кичтән ферма өстендә нур уйнап тора. Нургали буа күпереннән чыккач, ат юлыннан сукмакка төште дә, биек тирәкләр астыннан яр буйлап фермага таба китте. Бу тирәкләр Нургали бала чакта да шулай биек, мәһабәт, карт иделәр. Соңгы 25-30 ел эчендә нинди искиткеч хәлләр булып үтмәде. Шул вакыт эчендә тирәкләрнең бары икесе кырыды. Берсен яшен сукты,
икенчесенең иң читтәгесенең нәрсә өчендер бер зур бас казыганда күп кенә тамырларын кистеләр. Шуннан кырый башлады. Тамырны кисәргә ярамый икән, һәлакәт китерә икән ул. Шуңа күрә дә бит халыкта кешеләргә карата да тамырына балта шапма дигән мәкаль яшәп килә. Әйе, әгәр кеше тирәк кебек озын гомерле булса, тагы да никадәр күбрәк белер иде, нинди бай тәҗрибә җыяр иде, яңадан яңа тау кадәр эшләр башкарыр иде. Менә Нургали соңгы 4 ел эчендә генә дә күп эшләр эшләп өлгерде. Бирегез әле сез аңа тагын бер 3-4 ел гына вакыт. Күрерсез шунда сез аның фермасын Мәскәү күргәзмәсенә күчереп куярлык булыр. Әйе, әлбәттә, тик сез аның тамырына гына кизәнмәгез. Тирәкләр ышыгында туган бу уйлар Нургали өчен бер үк вакытта ләззәтле дә, әрнүле дә иде. Әмирхан Еники. Рәхмәт, иптәшләр. Дүртенче бүлек. Ул фермага килеп җиткәндә, анда кызу эш бара иде инде. Эш биредә таң белән башлана. Беренче савуны 4 белән 5 арасында үткәрәләр. Әнә сырма өстеннән ак халат кигән 3 хатын киң авызлы, өсте ябык чиләкләрдә иртәнге сөтләрен ферма өенә китерәләр. Өй эченнән гү итеп тынып кына шаулаган сепаратор тавышы һәм шуңа аралашып хатын-кызларның сөйләшкән, көлешкән тавышлары ишетелеп тора. Сыерлар абзары урта ишеге киңенчә ачык, аннан тирес көрәп чыгаралар. 2 чанага 2 үгез җигеп, ишек төбенә килеп туктаган 2 яшь үсмер юеш, парлы тиресне чаналарына төйләр. Абзарның арыбаш ишегеннән салам кочаклап, эчкәре кергән хатыннар күренәләр. Бузаулар абзары, аңардан ары сарыклар белән дуңгызлар абзары тирәсендә дә чиләк күтәргән, көрәк тоткан шәүләләр чуалалар. Ихата түрендәге ферма алашыгының морҗасыннан ишелеп куе төтен чыга. Анда зур баракларда бузаулар, буаз сыерлар өчен су җылыталар, казаннарда дуңгызлар өчен бәрәңге пешерәләр, кайбер маллар өчен генә пешән вагы парлыйлар. Алашыкның стенасы аша тыштан эчкә үткәрелгән улак янында юан корсаклы, туры ат җиккән, үрәшәсез чана белән бузланып каткан мичкә тора. Кыска сыры чикмән кигән су ташучы әпкәли, ягъни Габделрәхим, бау таккан кара чиләк белән мичкәсен улакка бушата. Нургали бу эш хәрәкәтнең барысын бер юлы диярлек күреп алды. Көндә ул шулай, көндә ферма эше, бер дә туктый белмәгән сәгать шикелле үз җае белән барып кына тора. Әмма шулай да Нургали бүген ферманың киртә капкасыннан үзен яңа, ят бер кеше сыманрак туеп килеп керде. Ничектер аның бу әллә качан күз яләшеп беткән ферма каралтыларына һәм анда эшләп йөрүчеләргә башкачарак, беренче тапкыр күргән кебегрәк карыйсы килде. Һәм билгеле ул үзе өчен сәер булып тоелган бер нәрсә дә күрмәде. Тик менә 100 метр ераклыкта гына яткан буадан мичкә белән су ташу бер дә кызык түгел. Хәер, аның моңа күптәннән эче пошып йөри иде. Чит кеше килеп күрсә, хурлык биллаһи, ярамый. Су җафасын быел җәйдән калдырмыйча хәл итәргә кирәк. Бу әпкәлинең үзе дә, үрәшәсез чанасы да ферма ихатасында булмасын дип узды ул. Нургали бер кайда сугылмыйча туры сыерлар абзарына китте. Нәк ихата уртасында ул кара тулыпка чорналып, тик кенә басып торган каравылчы Хисмәт абзыйга очрады. Тәмам каршысына килеп баскач кына ул аңа дәште. Нихәл, Хисмәт абзый? Баганадай озын Хисмәт селкенеп куйды. Шөкер әле, Нургали туган, диде ул гаять көр, мәһабәт тавыш белән. Беренче тапкыр бу тавышны ишеткән кеше чын-чыннан хайранга кала торган иде. Кайдан килгән бу абзыйга мондый сирәк очрый торган саф, көчле, калын тавыш. Менә талант. Хәтта былтырмы икән шулай газетадан килгән бер егет аңа: "Чистый Шаляпин икәнсең син, абый", дип киткән иде. Хисмәт абзый үзе эшеннән күпме уйланса да, ни өчен нәрсәсе белән Шаляпин булуын һич аңлый алмады. Башкалардан сорарга кыймады. Ахырда Шаляпин ул эшләпә дигән сүздән алынгандыр. Минем озын булуыма карап әйтелгәндер дип юрап куйды. Нургали исәнләшкәннән соң:
Я Хикмәт абзый, ул бу юкмы дип сорады. Иминлек Нургали туган, шылт иткән нәрсә юк, диде Хисмәт абзый аннан бераз көттөреп. Менә Кәримәнең алмасы шөкер Хода исән-имин котылды, дип өстәде. Шулаймыни, күптәнме? Әле яңарак кына булса кирәк. Нургали абзый ишегенә китте. Хисмәт абзый сүз бау таккан берданкасын бер иңбашыннан икенчесенә күчереп, аның артыннан иярде. Кәримә үзе мондамысың? Монда, Нургали туган, монда, рәхмәт төшкере кыз. Төне буе алмасы яныннан китмәде. Галләм абзый да мондамы? Монда, ярты төннән бирле ул да сагалап йөрде. Алай. Бүген дежур кем әле, Сөембикәме? Әйе, Шалыш Хайбулла килене Сөембикә дежур бүген. Инсафлы хатын, югалып йөрмей, гелән терлекләр янында. Ул булганда жан тыныч ичмасам. Ярый, Хисмәт абзый. Ярамаган кая, Нургали туган. Кешеләребез шөкер әйбәтләр, ферманы кыдып тормыйлар. Әйе, үз терлекләреннән битәр карыйлар. Һәр көнне шулай Хисмәт абзый үзенең көр тавышы белән салмак кына гөрелдәп, Нургалигә төнлә күргән белгәннәрен сөйләп, бераз ярып йөри дә, аннан бераз җирдә туктап кала иде. Абзар эче ярым караңгы, җылы тирес һәм сөт исе аңкый. Нургали озын коридор буйлап тирә-ягына карана, шул ук вакытта араннардан көрәп чыгарылган тирес өемнәренә абынмаска тырышып, абзарның ары башына бара. Сыер савучыларының кайберләре араннарын чистартып бетергәннәр, сыерларына тураклап җылы су белән чылатылган салам үләшеп йөриләр, ә кайберләре исә һаман араннарын чистартып маташалар. Әле теге, әле бу аранда сыер савучыларның "Түшә, кузгалсана, зорки җан кисәгем, сабыр ит. Чистый убыр икәнсең. Аша, малкаем" дип дәшүләре һәм сыерларның авыр мышнаулары ишетелә. Иртәнге эшләрен алган сыерлар койрык очларын уңга-сулга селкәләп, юеш саламны ашыкмыйча озак кына күши ашыйлар. Ә алып өлгермәгәннәре аран чистартучы хуҗаларының артында тизрәк бул инде дигән төсле мөгрәп торалар. Араннардан чыгарылган тиресне ике хатын көрәкләр белән абзар ишегенә таба этәрәләр. Нургали алар белән исәнләшеп узды. Хатыннар: "Әйбәт әле, шөкер әле" дип калдылар. Нургали бер аран янында туктады һәм тирә-ягына каранып: "Кем, Җиһан, кайда син?" дип дәште. Өченче араннан түп-түгәрәк битле, төптәй таза бер кыз чыкты. "Нәрсә, Нургали абый? Кара, сыерыңның ярты саламы идәндә бит. Нигә җыймыйсың?" Кыз аранга кирип сыерның янбашына ушы белән каты итеп сукты. "Шукынганда нәрсә инде? Тузгыты башы бит. Ни изли торгандыр, убыр." "Син, Җиһан, хайванны алай ашуланма", диде Нургали олуларча акыл биреп. "Ул гаепле түгел. Тузгыты башы икән, бер юлы бирмә, бүлеп бир." "Тагын шул гына җитмәгән", диде кыз, шактый дурфа итеп. Нургали аптырап кызга текәлде. Кара, нигә әле бу үзе булай тузгый? Ә кыз җәһәт кенә иелде дә, сыер аяк астыннан вак саламны кулы белән сыпырып җыя башлады. "Иртә салам, кич салам", диде ул ачулы сукранып. "Кемне гаепләргә дә белмәссең монда." Кичәгенең зәхмәте бу дигән уй кинәт Нургалинең йөрәген шәнчеп куйды. Шунда ук аның йөзенә ашу бәреп чыкты, бик яман итеп кызны сүгеп ташлыйсы килде, ләкин үзен ничектә кулга алырга тырышып, ул карлыга төшкән тавыш белән: "Син, сеңлекәш, дулама", диде. "Юкны таптыра торган вакыт түгел, барын әйбәтләп ашата бел. Менә шул." Кыз дәшмәде, эшен эшли бирде. Ә Нургали башка әйтер сүз таба алмыйча бераз таптанып торды да, кисәк кенә борылып китеп барды. Абзарның аргы башында уң яклап такта белән бүлеп алган зур бер аран бүлмә бар. Стеналары тыштан да, эчтән дә известь белән акка буялган бу бүлмә сыерлары бузаулый торган махсус урын. Вакыты җиткән буаз сыерны шунда күчереп тоталар. Әлбәттә, аның тулай абзар эчендә булуы ярап бетми бүген, ләкин башкача чара юк. Кул моңарчы зуррак, әһәмиятлерәк төзелешләрдән бушамады. Быел җәй Нургали аерым йорт салдырырга уйлап йөри. Тик ни булып чыгар? Ел сайын бит ашыгыч, кичектермәс объектлар туып кына торалар. Менә быелдан да калдырмыйча бузаулар абзарын зурайтырга, профилакторий салдырырга кирәк. Дуңгызлар өчен үзләренә бөтенләй аерым бер читтә урын булдырырга кирәк. Югыйсә алар хәзергә кадәр сарыклар белән бер кыйг астында яшәп килделәр. Булар зурлары, ә ваклары аның күпме чыгып тора.
Барында исәплә, барында күр, барына да материалын тап, барына да өлгөр. Нургали бүлмәгә килеп кергәндә, алма шыннан да Хисмәт абзый әйтмешли исән-имин котылган иде инде. Ветсанитар Галләм абзый белән Кәримә алмага тиешле ярдәмне күрсәтеп, бузауны кабул итеп алганнар. Туына күпме генә вакыт үткәндер, әмма нәкъ әнисе төсле аклы-каралы чуар бузау ак тояклы нечкә аякларын 4 якка аера төшеп, басып уктыра. Әнкәсе алма акрын гына мөгрәп, кытыршы телен сузып, бузауның яңакларын, колакларын, муенын, аркасын, янтыгын, бутларын, корсак астын ялый иде. Кәримә, Галләм абзый, дежур Сөембикә бер читтәрәк басып, сүзсез генә бу күренешкә сокланып карап торалар. Нургали килеп кереп бузауны аяк өстендә күргәч, аптырап китте. Ту-ту, күз тия күрмәсен, диде ул бузау янына узып. Нәрсә, бу шибәр туганда ук аяк үрә тудымы әллә? Сыер бузауына якынлашкан Нургалигә тимә дигән төсле сәер бер тавыш белән кыска гына дип куйды. Аяк үрә тумады тун, әмма үзең күрәсең Нургали. Бузавыбыз шөкер яман түгел, диде Галләм абзый артык мактанырга теләмичә, ләкин шул ук вакытта мактыйсы килүен яшерә дә алмыйча. Дежур Сөембикә Галләм абзыйның тыйнакланып маташуы белән килешеп бетмәде ахрысы. Шунда ук ашыгып өстәде. Бузау Нургали абый сокланып туймаслык инде, кара син аңа. Хәзер үк бит колакларын селкетеп тора. Әйе, сүз юк, бузау карап торырга бик шибәр иде. Башка яңа туган бузаулар белән чагыштырганда, ул гәүдәгә шактый зур, таза, йомры иде. Кечкенә башын кыска муены өстендә үзенә күрә түгел, текәгенә тоткан була. Өсте йылкылдап, тамак төбе матур гына сырланып торган Сөембикә әйткәнчә хәзер үк инде дәртләнеп, башын селеккәләп, колакларын уйнаткалап ала. Нургали аның янына чүгәләп сыйпап сөймәкче булган иде дә, әнисе борчыла башлагач, торып арткарак шигенде. Менә Кәримә акыллым, көн-төн карауларың бушка китмәде бит, диде ул бузауга булган соклануын һәм нечкәрүен янында басып торган кызга күчереп. Нинди асыл бузаулы булдың. Әйе, сүз юк, бузау карап торырга бик шибәр иде. Башка яңа туган бузаулар белән чагыштырганда, ул гәүдәгә шактый зур, таза, йомры иде. Кечкенә башын кыска муен өстендә үзенә күрә түгел текәгенә тоткан була. Өсте йылкылдап, тамак төбе матур гына сырланып тора. Сөембикә әйткәнчә, хәзер үк инде дәртләнеп, башын селеккәләп, колакларын уйнаткалап ала. Нургали аның янына чүгәләп сыйпап сөймәкче булган иде дә, әнисе борчыла башлагач, торып арткарак шигенде. Менә Кәримә акыллым, көн-төн карауларың бушка китмәде бит, диде ул бузауга булган соклануын һәм нечкәрүен янында басып торган кызга күчереп. Нинди асыл бузаулы булдың. Ә Кәримәнең тирләгән ак йөзендә, дымланган кара күзләрендә шундый тирән сөенеш иде ки, сүз әйтерлек тәкате калмаган иде аның. Авызын ачты исә, елап җибәрер төсле иде ул. Үзен ничек тә кулга алырга, сөенеш яшьләре булып түгелергә торган бу шатлыгын аз гына булса да тыярга тырышып, ул аскы иренен тешләп тиз генә алманың икенче ягына чыкты. Үзе җитмәсә, бик әшикән, диде Нургали Галләм абзыйга борылып. Әйе, гомере генә булсын, әнкәсе кебек затлы мал булыр бу. Әйбәт кенә бер исем табарга кирәк булыр инде үзенә. Исем? Әйе, матур исем кирәк бу төтен күзгә. Сыерның икенче ягына чыгып яшеренгән Кәримә моны ишеткәч, ашыгып гүя башка берәү ярамаган берәр исем биреп ташламасын дигән төсле әйтеп куйды. Минем әзерләп куйган исемем бар инде. Шулаймыни, ничексең? Хөрмә. Хөрмә булыр аның исеме, диде Кәримә үз баласына дәшкәндәй, шундый назлы итеп. Хөрмә? Әйе, Хөрмә. Алманың баласы Хөрмә. Ярый бу, ярый, диде Галләм абзый. Сөембикә дә аранышын яңгыратып көлеп җибәрде. Ай, Кәримә бәгырем, каян күңелеңә килгән? Кушып җырларга була хәзер, берсе алма, берсе Хөрмә, берсе кура җиләге. Бар да ашыкмыйча гына көлешеп алдылар. Фермабыз акрынлап бакчага әйләнә ахырысы, диде Нургали. Тәскирәдә роза бар, Зәкиядә ал чәчәк бар, Нурислам картта нәсел үгезе балан. Булсын, булсын, Нургали абзый, диде Сөембикә аны бүлдереп. Бакча кебек мул җимешле булсын фермабыз. Ни әйттең иде?
Кәримә кире бу якка чыкты да әнисенең имиенә үрелә башлаган хөрмәне маңгаеннан сыйпап, йомшак кына тамак астыннан тотып алды. Я, нанкам. Я, матурым. Менә хәзер сауганын эчәрсең, күп итеп эчәрсең, дия иде ул ярым кызгану, ярым иркәләү белән. Алма һаман әлегечә акрын гына мөгрәп, бузау белән бергә Кәримәнең кулларында ялап-ялап ала иде. Ул үзенең караучысын бик ярата булса кирәк. Бузавын гына üzülеп назлау түгел, Кәримәгә дә бөтен күрсәткән яхшылыклар өчен гүя рәхмәт укый. Бу минутта кичергәннәрен аңа да аңлатырга тели кебек иде. Алманың шулай мөгрәвеннән әсәрләнгән Сөембикә теле генә юк малкаемның. Әллә ни әйтер иде дип куйды. Үзенчә әйтә инде ул Сөембикә, диде Галләм абзый бер нәрсәгә дә исе китмәгән кеше сыман сакалын сыпырып. Аптырама, йөрәгендәген аңлата белә ул. Бер минутта Нургалинең дә күңелен эчкәреп китте. Ничектер күзләре дымланып, тамак төбе кымырҗып куйды. Сәер кеше ул, үз кулы белән аның тавык та суйганы юк. Элек-электән ул хайваннарны кызганып, аларга гел йомшак мөгамәләдә булып килде. Кайчан шулай үзенең кызу характеры аркасында берәр малга кул күтәреп сукса да, соңыннан ул бу эше өчен үкенеп йөри. Һәм рәнҗетелгән малның ничек тә күңелен табарга тырыша торган иде. Кеше белән хайван мөнәсәбәтенә карата аның хәтта билгеле бер карашы да бар. Аныңча, хайваннар кешеләрне беренче күрүдән үк таный, беләләр. Яхшы кешегә үзләре үк киләләр һәм аңа бик тиз ияләшәләр. Усал кешегә кырын торалар, аңардан читләшәләр һәм бер кайчанда андый кеше белән хайван арасында яхшы мөнәсәбәт урнаша алмый. Нургалинең мондый хәлне практикада сынаганы бар. Шуңа ышана ул һәм фермада эшләүчеләрнең терлекләргә мөнәсәбәтләрен үзенчә тикшереп тора. Ул хәтта терлекләр белән дуслаша алмаган берничә яшь кызны икенче берәүләр белән алыштырырга да мәҗбүр булган иде. Кыскасы, ул асылда йөрәк кешесе булганга күрә, хайваннарның кичерешләренә бер вакытта да салкын канлы булып кала алмый иде. Дөрес ул моны ачык итеп күрсәтүдән ничек тә тыелырга тырыша, чөнки ферма кешеләре алдында үзен артык нечкә күңелле итеп танытасы килми иде. Менә хәзер дә ул үзенең дулкынлануын басарга тырышып, күперенке кара мыегын бармак битләре белән сыпырып торды да, тавышының гадәттәгечә табигый нык булуына ышанганнан соң бер нәрсә дә булмагандай Галләм абзыйга дәште. Бузауны үлчәмәгәнсездер әле, Галләм абзый. Юк әле, менә әнкәсе танып калсын дидек, хәзер илтәбез. Ярый алайса, мин бузаулар янында булырмын, диде Нургали. Һәм хөрмәне әнисеннән айырып алып китүне күрмәс өчен алдан үзе китеп барды. Билгеле сыер бичара бузауыннан айырылуны бик авыр кичерә, бик борчыла, һаман эзли, сорый, йөрәккә төшәрлек итеп кычкыра, я бер туктаусыз мөгрәп тора. Ләкин бузауны әнисеннән айыру зарур. Элек әле туган минуты белән алып китәләр иде. Хәзер исә тугач әнисенә яларга бирәләр. Әнисеннән ялатуны хәзер тәҗрибә ияләре дә, фән кешеләре дә бузау өчен файдалы дип табалар. Әмма ничек кенә булмасын, фермага килү белән иң яхшы нәселле сыерның шулай исән сау бузаулап торуы Нургалинең кәефен бер мәлгә яхшы якка таба шактый нык үзгәртеп җибәрде. Ул үзендә гаять зур дәрт уянуын тойды. Таулар актарасы килә иде аның. Бүген эшләп туймас шикелле иде ул. Хыялында әллә нинди планнар туып өлгерде. Ферманы районда гына түгел, бөтен республикада беренче итеп куя алуына каяндыр килеп, үзендә бик нык ышаныч туды. Бу дәртләнүнең һәм хыяллануның төбендә һаман әлеге исбат итәсе килү теләге ята иде. Сөләймановка, юк, бер Сөләймановка гына түгел, аны тәнкыйть итүчеләрнең барысына да үзенең ничек эшли алуын күрсәтәсе килә. Аныңша, тәнкыйть итүчеләр аның эшен бер дә яхшы итеп күрергә теләмиләр. Чөнки ул яхшы эшләгәч, аларга тәнкыйть итәргә урын калмый. Сөләйманов кебек кешеләр кемнең дә булса кимчелеген күрмичә, гаебен тапмыйча тора алмыйлар. Шундый гаҗәйп бер логика белән Нургали эшкә тотынмакчы була. Аңарда дәрт, энергия, ашу һәм ярсу барысы бергә кайный. Ул эшеннән тәнкыйтьчеләр белән бер туктаусыз бәхәс алып бара, ләкин гаҗәп бер хәл. Нәрсә генә эшләргә җыенмасын, аның эше үзе дә сизмәстән нәкъ тәнкыйтьчеләр кушканча булып чыга иде.
Әмирхан Еники. Рәхмәт, иптәшләр. Кечкенә хөрмәне үлчәп, яңа туган бозаулар өендә калдыргач, Нургали, Галләм абзый, Сөембикәне ияртеп, кире сыерлар абзарына китте. Бер генә минутка Кәримә янында тукталдылар. Кәримә алманың ботларын, койрыгын, җиленен җылы су белән юган, астын алыштырып яңа салам түшәгән. Хәзер зур ак чиләккә беренче угыз сөтен савып утыра иде. Алар килеп керүгә алма зур башын әле берсенә, әле икенчесенә сузып кат-кат һаваны иснәде һәм башта акрын гына мөгрәп торды да, аннан йөрәк өзгеч итеп бер кычкырып куйды. Гүя ул баламны кая куйдыгыз дип сорый иде. Аның хәлсез тынып караган һәм кан йөгергән зур күзләрендә үпкә катыш тирән әрнү чагыла иде. Кәримә торып, "Шу алмакаем" дия аркасыннан сыйпарга тотынды. Алма исә башын аңа таба борып, җиңеннән ялап алды. "Алма түти борчыламы?" "Борчыла шул. Менә хәзер үзенә туйганчы бер яхшы пешән ашатасы иде", диде Галләм абзый кыюсыз гына. "Шулай дисеңме?" "Шулай димичәсең. Пешән булса, малкайга хәл кирип китәр иде. Пешән юк бит." "Юк шул. Диде Галләм абзый авыр көрсенеп. Нургали кызу гына китеп барды. Галләм абзый аның артыннан иярде. Абзар коридорыннан тиресне көрәп чыгарганнар, ул буеннан буена чистарып бушап калган. Ораннарда сыерлар дәррәү генә салам ашыйлар. Нургали бүген һәр сыерга сынап, тикшереп карамыйча үтә алмый. Хәер, ветсанитарны ияртеп бөтен терлекләрне шулай күздән кичереп чыгу, аның өчен ферма мөдире булган көннән алып, һәр тумыш көн кабатлана торган бер эш. Ләкин шулайда бүген ул башкачарак, чит кеше булыбрак, беренче тапкыр күргән шикелләрәк итеп карап уза. Һәм дөресен әйтергә кирәк, күзе белән күргәнне намусыннан яшереп маташмый. Әйе, сыерлар арык, күбесенең эшләре суырылып, иң башлары таяк башыдай калкып, кабыргалары сырланып тора. Җиленнәре бермәле буш янчык шикелле җыерылып, кичерәеп калган. Әйтерсең, аларның бер дә сөт белән тулганнары юк. Дөрес, хәзер кыш ахыры, азыкның бик кысан чагы, терлекләрнең иң ишәнгән бер вакыты. Шунлыктан аларның бу кыяфәтләренә бәлкем артык истә китәргә ярамый торгандыр. Әмма шулай да Нургали кем алдындадыр акланырга теләгәндәй кинәт кызып китә. "Кичәге җыелышны әйтәм әле. Нурдин абзый әйтә, сыерның сөте тел очында ди. Кем аны белми, балага сөйлә син аны. Шул, иң элек фермагызны азык белән әйбәтләп туйдырыгыз. Аннан сөт таптырырсыз. Әйе." Галләм абзый Нургалинең сүзләренә кушыласы килмәгән бер чырай белән ияген күтәреп, сакал астын кашый. Нургали шуны сизгәндәй. "Юк инде, быел дурак булмам", ди, уң кулын каты йодрыклап. "Терлекләргә кирәген сугышып алырмын. Пешәнен дә, бәрәңгесен дә, көрпәсен дә. Җитәр." Азыкны яздан ук хәстәрли башларга кирәгәне Нургали. Шунда да әле ул таманга килә. "Дөрес әйтәсең, Галләм абзый, конечно шулай кирәк. Идарә алдына мәсьәләне каты куячакмын. Үзең беләсең, без болынга бай түгелбез. Безгә күп итеп үлән шәшәргә, күп итеп тамыр азык шәшәргә кирәк." Галләм абзый тагын үз сүзен кыстырып куя. "Аннан барка дәресен вакытында әрәм-шәрәм итмичә җыеп та алырга кирәк." Конечно, буларның барысы турында да Галләм абзый минем бик шәп төзеп куйган планым бар. Ди Нургали бүген генә күңеленә килгән кайбер уйларын шынга юрап. "Язгы шәшүгә генә төшик. Бераз баш күз алгач та, идарә алдына мин ул планымны җәйеп салачакмын. Сөләйманов шикелле мин кирле мырлы эшләргә яратмыйм." Галләм абзый дипломатларча дәшми кала, Нургали һаман шулай ораннардагы сыерларга бик диккать белән карый алга китә. Ни әйтәсең, сыерлар ваклар, күбесе ваклар. Хәтта култык астына кыстырып алып китәрдәйләре дә бар. Нинди нәсел дип әйтеп булмый аларны. Борыннан килгән вак нәселдә колхоз вакытында алынган кайбер эре нәселләр дә сугыш вакытында буталып беткәннәр. "Ярамый булай", ди Нургали эшеннән генә көрсенеп. "Нәселне тазартырга, сафландырырга кирәк. Әнә шул Кәримәнең алмасыннан, Хәлимәнең зорькасыннан, Тәскирәнең розасыннан туган бузауларны айырып тәрбияләргә туры килер." "Югыйсә нәрсә бу? Кешегә күрсәтергә оят перәме?
Ләкин бу уйларын кичәгенә турыдан-туры кеше авызыннан ишеткәннәрен Галләм абзый белән уртаклашырга билгеле аның батырчылыгы җитми. Ләкин бер туктаусыз җанын борчып торган ниндидер ярсулы ачыныш аның йөрәгендә килгәннән бирле тыгызлана, һаман күп итеп сөйлисе, бушанасы килеп тора. Юк сәбәптән дә бәлкем ул бүген бушаныр иде. Әмма хәзергә җай чыкмый әле. Сыерларның чисталыгында яхшыдан дип булмый, күбесенең алгы тез башлары, арткы янтыклары буялып каткан, аркаларына юл-юл булып тузан утырган, кайберләренең сыртларына укра да ялый башлаган. Галләм абзый белән Нургали бер кечкенә кара сыерның аркасын сыйпый-сыйпый карадылар. Тире астында каты төер, сыткы бик ачык кулга беленеп тора. Галләм абзый шул сыткының берсен ике бармагы белән каты кысып сытты. Һәм аның эченнән корт чыкты. Бу укра иде. Хәерсез, диде Галләм абзый кортны алып ташлап. Яз җиттеме, арык хайванның теңкәсенә тия башлый инде. Шүпләргә кирәк үзләрен. Кирәк шул, һәммәсе дә сыерларын карап чыксыннар. Аннан миңа әйтерләр. Нургали сыер савучыларның абзарда булганнарын үз янына чакырып алып, аларга хәзер үк сыерларын тикшерергә һәм сыткылары барын Галләм абзыйга күрсәтергә кушты. Кайберләрен урышып та алды. Бу ни бу Мәфтуха? Сыерыңның өстенә карарлык түгел, безобразие. Кем, Жамал, синең дә әнә зирәгең иң башына хәтле буялып беткән. Нигә күрмисез, Нигә шис тартмыйсыз? Кем эше дип беләсез, Әллә булмаса мин, я менә Галләм абзый килеп шис тартканны көтәсезме? Хәтерләре калган кызлар сузынкы тавыш белән көйләп шаулашып алдылар. Шис тартырбыз ла инде, Нургали абый. Хайван лабаса ул. Хәзер шис тартасың, хәзер пешрана. Бигрәк тә инде ак җәймәгә яткырык менә соң үзләрен. Нургали тавышын тагы да күтәрә төште. Нәрсә? Сүз көрәштереп торыр идегез мәллә? Уят кайда, Мәфтуха, син әйтәм. Ак җәймә имеш, ак җәймә. Әнә шиста салам. Иренмичә ишарак алыштыр. Күрәм, вазифаларыгызны оныта башлагансыз. Юк, ярамый булай, ярамый. Хезмәт дисциплинасын бозарга мин юл куймам. Эленке салынкы йөрүчеләр белән минем сүзем кыска булыр. Белеп торыгыз аны. Менә шул шибәрләрем. Бүген үк сыерларыгызны кояшка чыгаргач, себерке кыргаучлар белән коралланасыз да, һәммәсендә ялт иттереп куясыз. Ялап алган кебек булсын. Ишеттегезме? Кызларның кайберләре генә. Ишеттек, диделәр, һәм шелтәгә эләккәннәре авыз борыннарын турсайтып, эләкмәгәннәре авызларын каплап көлә-көлә сүзсез генә урыннарына таралдылар. Нургали аларның артларыннан карап үз алдына гына: Дисциплина йомшара башлаган, мин сиңа әйтим, дип куйды. Кем сүзе иде бу? Кичә кем ферма эшчеләренә бу гаепне ташлаган иде? Ул кадәресе аның күңеленә килмәде. Аннан алар әшкелтем исләр аңкып торган дуңгызлар абзарына керделәр. Ишектән кергәч тә нәкъ каршыдагы иркен аран эшен тутырып галәмәт олы дуңгыз ята. Бу Баяр исемле токым үрчетә алудан узган карт ата дуңгыз. Нургали гадәтенчә аңа ачык чырай белән кычкырып дәште. Исәнмесез? Исән сау гына ятасызмы, Баяр дус? Әмма карт Баяр ашап туйганнан соң шундый онытылып, тәмам рәхәткә шумып йоклый ки, әйтерсең ул бу фаны дөньяда түгел. Күпме генә дәшмә, ул колагына да әлми, ак кирфекләрен дә ичмасам селкетми, искиткеч игътибарсызлык һәм гамсезлек үзендә. Шуның өчен дә Нургали аны бик ярата. Аның зурлыгына сокланып бетә алмый. Баяр зур, бик зур. Аның чит-читләре җыерлып торган ике янәшә тишекле түгәрәк борыны өлеш тәлинкәсе кадәр бар. Кулаклары юләр әйтмешли әрекмән яфрагы хәтле булыр. Шуңа күрә дә ул бөтен аран өчен бер үзе тутырып, ишелеп ята. Дөрес, ул үрчем өчен ярамый башлагач, махсус тәрбиягә, симертергә куелган дуңгыз. Нургалинең исәбе аны бераз ашатып, дәүләткә ит заданиесе өчен тапшыру иде. Ләкин Баяр ашаткан сайын зурая, тазара бара, Нургалинең аның сайын кызыксынуы көчәя. Дуңгыз дигәнең күпмегә хәтле арта ала икән, менә 3нче ай инде ул аны ашата. Хәзер ферма кешеләре Баяр өстенә карап, бу әкәмәт 15 пот булыр диләр.
Кичә сессияда Опол Минзак агенты Шәйдуллин дәүләткә арык мал тапшырасың дип Нургалинең жан ачуын чыгарган иде. Баярны күрсәтәсе иде аңа, баярны. Менә күр, дәүләт өчен махсус симертәбез, диясе иде үзенә. Белеп сөйләргә өйрәнер иде. Әмма үзарагын әйткәндә бер нәрсә Нургалинең йөрәген тырнап тора. Баяр хәзергә бер үзе генә ишләре юганың, илтеп биргәч кешегә күрсәтергә дә калмый. Дөрес, фермада бу кәпәш борыннар аз түгел, карты яше 100 баштан артып китә. Тик хәзер кул кыска, барысына да баярга биргәнне биреп булмый. Шулай да баяр Нургали күңелендә күп кенә уйлар кузгатты. Ит бирү ягыннан дуңгыздан уздырган хайван юк. Шуның өстенә бик тиз үсә, тиз үрчи, бер тапканда икешәр дистә, хәтта оннан да артыграк бала китерә. Ләкин бөтен бәлә шунда. Дуңгыз артык четерекле хайван. Бик нечкә табигатьле ул. Азыкны бик талымлап кына ашый, дуңгыз барында ашый дип әйтү дөрес түгел икән ул. Ширләргә бик ярата, кояшка да, яңгырга да чыдамсыз. Кайчан шулай барысы бер юлы авырып, ферма кешеләренең тәмам котларын алалар. Нургали сәбенчә дуңгызлар белән эшнең канәгатьләнерлек булмавы бу хайванны яхшылап белмәүдән килеп чыга. Ничек әйтсәң дә, борыннан асрап өйрәнгән хайван түгел. Аны тәрбияләүнең бөтен серләренә төшенеп җителмәгән әле. Мәсәлән, дуңгыз балаларының аз канлы булуларын ничек бетерергә? Ана дуңгызның балаларын имезергә имчәкләре җитмәсә нишләргә? Менә практика үзе алга китереп куйган шушы сорауларга җавап эзләп, Нургали үзе дә һәм аның кешеләре дә күптән инде баш ваталар. Һәрхәлдә Нургалинең дуңгызлар асрау эшенә җиң сызганып тотынырга нияте бар. Бөтен көтүләре белән баяр кебек булсыннар дип йөри ул. Һәрберсе бер йөк ит булсын. Украинадагы кебек. Ай-һай, андагы дуңгызлар. Башлап күргәндә куркып китәсең, әкәмәт. Баяр өстенә карап шулай уйланып торган чакта сарык караучы Һәдия килеп Нургалине һәм Галләм абзыйны дуңгызлар күршесендәге сарыклар абзарына чакырды. Минем бер сарыгыма әллә ни булган. Шуны карагыз әле, диде ул. Кыз артыннан иярделәр һәм зур абзарны икегә бүлгән юка стенаның такта ишегеннән икенче якка чыктылар. Бу якта иркен иртеп киртәләгән араннарда төркем сарыклар торалар. Хәзер араннар буш, сарыкларны тышка, абзар алдындагы утарга чыгарганнар. Һәдия юлдашларын ияртеп бер буш аранда стена буена сыйынып кына башын хәлсез салындырып ятып торган сарык янына алып килде. Галләм абзый шүгәләп сарыкны сак кына капшый тоткалый башлады, ләкин сарык гадәтенчә куркып сискәнмәде дә, сикереп торырга да омтылмады. Шик юк, сарык авыры иде. Галләм абзый аны күтәреп торгызды, ләкин сарык артка аягының берсен җиргә тидерә алмый, бары өч аягына гына басып тора иде. Сугып сындырганнармы моның аягын? Юк, кем суксын ди? Алайса үгез сүзгәндер. Капшана торгач Галләм абзый сарыкның корсак астыннан тагын бер ярасын тапты. Бу ни бу? Мәхлукның ише тишеклә баса. Менә. Ул канга буялган кулын күрсәтте. Нургали аптырап башын чайкады. Сүздергәннәр шул, харап иткәннәр хайванны. Кай вакытта, ничек булды бу? Диде ул кызга кашларын җыерып. Кыз еларга торган тавыш белән. Берәүдә сүзгәне юк, диде. Биллаһи, менә валлаһи. Нургали сабырлыгын җуя башлап, аның сүзен бүлде. Я, ант итә башлама. Күрмәсәң күрмәдем диген, тик дөресен генә әйт. Һәдия кинәт каушап калды булса кирәк, дәшмичә авызын сузып җиргә текәлеп тик тора бирде. Күренә, елап җибәрергә дә күп калмаган. Нургали аңа сүзеп карап торды. Я, ник дәшмисең? Кыз шактый көттереп, ниһаять ни булса ул дигәндәй бер тыннан әйтеп куйды. Сарык яшь үгезләр янына кирип калган. Бүген шуннан чыкты. Күптән шулай дип әйтү кирәк иде, диде Галләм абый шүгәләгән җиреннән торып. Бәрәне бармы? Бар. Нургали кыздан сабыр гына ачуын ничек тә сиздермәскә тырышып сорашырга тотынды. Кичтән сарыкларны барлап калдырмаган идеңмени? Нишләп барламыйм ди? Карап яптым, барысы да шунда иделәр. Ничек соң ул яшь үгезләр янына барып эләккән? Миннән соң карагы төшкәч инде Хәтирә шушы ишектән бузаулар ягына чыгып йөрде. Шул чакта бу сарык кирип калган күрәсең. Алайса Хәтирә гаепле. Кыз дәшмәде, башын иде. Нәкъ шул чакта абзар ишеге төбендә башына күн түбәле колакчын бүрек, өстенә кыек кесәле кыска бушлат кигән авыл советы председателе Сөләйманов күренде.
Нургали аны күрү белән Һәдиягә башка бер сүз дә әйтмичә, туры ишеккә таба китте. Сөләймановның ачык тавыш белән: "Исәнме, Нургали абый?" диюенә каршы ул: "Ярый әле", диде дә яныннан кырын узып тышка чыкты. Сөләйманов аз гына читкә тайпылып аңа юл биреп калды. Бик вакытсыз чакта Нургалинең күзенә килеп күренде бу Сөләйманов. Шундый иртә, яшь кәләш кочагыннан торып йөрергә ни пычагым калгандыр аңа, үзенчә бәлкем кичәгедән соң Нургалинең кәефен белергә шамалыйдыр. Бик телисең икән, Нургали кәефенең нинди икәнен күрсәтә белер. Әнә шулай ихтыярыннан тыш йөрәгендә тыгызлана башлаган сукыр ачуга бирелеп, ул бер каяда сугылмыйча туры ферма өенә китте. Кышкырып автомат очередыдай озын итеп сүгенәсе килә иде аның. Җитмәсә Һәдиягә дә бер усал сүз дә әйтә алмыйча калды, әмма ул аны бүген үк фермадан куачак. Кырыш дисциплина булачак аның фермасында. Һәр төрле җибегәнлекне, салкынлыкны, җавапсызлыкны кызган тимер белән көйдерәчәк. Сөләйманов кебекләргә Нургалинең эшен ничек дип төртеп күрсәтергә урын калдырмаячак. Нургали ферма өенә кереп, башыннан йомшак йомран бүреген салып, өстәлгә ташларга өлгермәде, артыннан ук Сөләйманов та килеп керде. "Һай, кызу атлыйсыз икән, Нургали абый", диде ул елмаеп. "Артыгыздан җитәр хәл юк". Нургали аны күргәч шактый аптырап калды һәм уңайсызланып китте. Көтмәгән иде ул председательнең артыннан ук ярып килүен, ләкин шунда ук үзен кулга алып кирпедәй салкын рәсми кыяфәткә төренде. "Әйдә, узыгыз", диде ул аңа. Сөләйманов өстәл янына килеп буялмаган ак табуреткага утырды. Нургали өстәлдә яткан бер газетаның читен йыртып алды. Аның нәрсә эшләргә җыенуын күреп, Сөләйманов кесәсеннән ак портсигар чыгарып сузды. "Алыгыз, Нургали абый. Яратмыйм шул папирос дигән нәрсәне", диде Нургали тун кесәсенең төбен тырнап. "Минем өчен шуаш тәмәкесеннән дә шәбе юк. Кайсы көнне әле үзегез мине папирос белән сыйлаган идегез", диде Сөләйманов сак кына. Нургали җавап тапканчы тәмәке төрү белән мавыккан булды. Һәм зур итеп төргән тәмәкесен ялап авызына капкач кына әйтеп куйды: "Ничектер бер алган идем дә, кешегә әйләшеп бетердем шунда". Алар тәмәкеләрен кабыздылар. Һәм Сөләйманов ачык соры күзләре белән туры Нургалигә карап, Нургали кашларын җыера биреп, тәрәзәдән тышка карап, бер тын суырганчы сүзсез генә утырдылар. Аннан председатель Нургалинең кырын торуын һәм папирос турында ни өчендер алдашып маташуын ачык күрсә дә, аны-моны уйламыйча сүз башлар өчен: "Тимерчеләр янында булган идем әле", диде. "Бүген соңгы тырмага актык тешне сугып куячаклар. Бу Садыйк абзыйны әйтәм, чистый алтын кул, язгы чәчүгә бөтен эш коралларын өлгертеп куйды бит. Садыйк абзаң шул ул. Әйтәсе дә юк, тырыш кеше һәм яхшы оста, һәр эштә дә Садыйк абзый кебек кешеләр булса, бөтен нәрсә алда гөл булыр иде". "Монысы ни өчен?" дип уйлап алды Нургали, Сөләйманов сүзен дәвам итеп: "Кәримәнең алмасы бузаулаган икән", диде. "Бузаулады шул. Шуны ишетеп килдем әле үземдә. Ничек, әйбәтме соң?" "Нәрсә?" "Бузауны әйтәм, әнисе Хылмагор, әтисе Балан, ай-һай таза үгез. Алардан туган бузау да шибәрдер инде". "Ярыйсы, күпме тарттысың, үлчәдегезме?" 40 килограмм. 40? Бу инде Нургали абый ярыйсы гына түгел. Бу минемчә бик яхшы инде. Мондый бузауның безнең фермада туганы юк иде шикелле. Нургали тәмәкесенең ышына җыелган бармак буыны кадәр көлне кагып төшерде. "Ник тумасын? Туды. Кайчан, кайсы сыердан?" "Былтыр Хәлимәнең кыба сыерыннан". "Теге Зорькаданмы? Аның бузавы 36 килограмм булды бит". Нургали иреннәрен кысты. Аннан бераз дәшми торгач, теләр-теләмәс кенә әйтте: "36 түгел, 38 иде". Шул, 40 килограмм бездә рекорд әле ул". Нургалинең мыегы чуалганнан чуала бара. Яшь председательнең аңа ферма мөдиренә караганда да белдеклерәк булып, "Кара син, сыер исемнәрен дә белә ул. Кайчан нинди бузау туганын да хәтерли ул". Җитмәсә, төзәтмәләр биреп утыруы аның ашуын кабартканнан кабарта иде. Сөләйманов аны-моны абайламыйча, әллә юри абайламаган булыпмы, бер катлылык белән ихлас күңелдән һаман сөйләнә бирә. "Әйе, Нургали абый, бер Кәримә сыерыннан гына түгел, барлык сыерлардан да шундый бузаулар аласы иде. Бу бит теләгәндә булдырып була торган эш. Тик моның өчен кичә сессиядә
Нурдин абзый әйткәнчә. Нургали сабырсызланып аның сүзен бүлде. Ишеттем мин анда кемнең нәрсә сөйләгәнен. Әлбәттә, менә шул ишеткәннәрдән чыгып инде Нургали абый терлекләрнең нәселләрен яхшыртуны планлы рәвештә алып барырга кирәк булыр. Нургали тартып бетермәгән тәмәкесен сүндермичә мич авызына ыргытты. Миңа берәүнең дә өйрәтүе кирәкми. Нәрсә эшләргә кирәклекне мин үзем дә бик яхшы беләм. Сөләйманов бу көтелмәгән сүзләрдән бер мәлгә аптырап калды. Дәшмичә Нургалинең кызыл топлар уйнаган караңгы йөзенә һәм ак иреннәре өстендә тырпайган кара мыегына җитди генә карап торды. Аннан тыныч, сабыр гына әйтеп куйды. Өйрәтү түгел бит бу, Нургали абый. Нәрсәсең? Бу бергәләп кайгырту. Нургали үзен никадәр тыярга, кулдан ышкындырмаска тырышса да, Сөләймановның бу тынычлыгы, бу үз иткәндәй ике сүзнең берендә Нургали абый дип дәшүе аны ниһаять ярсытып җибәрде. Ул урындыгын артка этәрә биреп, һәм нәрсәгә тукталырга белмәгән күзләрен Сөләймановтан яшереп, кызу әйтеп ташлады. Кайгырту имеш, шулай булмыймысың? Беләм мин синең нәрсә кайгыртып йөрүеңне. Ничә монда күзгә төтен җибәреп утырырга? Юк, Закир туган. Авыл советы председателе булсаң да мин сиңа турысын әйтим. Һәм Нургали бер секундка кинәт туктап калды. Хатыны Миңсылуның кичә йөрәгенә салган һәм кадалган шырпыдай бер туктаусыз бәгырен сызландырып торган вәсвәсәсе аның теленә килде. Ләкин ышкындырып җибәрүдән үзе дә куркып китте. Табуреткасында текә генә утырган Сөләйманов аңа туп-туры карап, үзгәрүен бер дә сиздермичә акрын гына. "Я, әйтеп бетер", диде. Моңарчы күзләрен нәрсәгә туктатырга белмәгән Нургали кисәк кенә яшендәй ашу шәшәрәтеп Сөләймановка карап алды һәм үзендәге һәр төрле икеләнүне селтәп ыргытырга теләгәндәй, сул кулы белән һаваны югарыдан түбәнгә таба ярып төшерде. "Әйтәм", диде ул зәңгәрле тавыш белән яман кычкырып. "Әйе, ферма турында кайгырту түгел бу. Бажаң Фәттах кайгысы бу. Аны минем урынга куярга йөрисең син. Менә нәрсә өчен бу уйдырмалар барысы да." Сөләйманов урыныннан торды. "Нургали абый, только кычкырма." "Кычкырмыйм мин, әйтәм генә." Алар беравык бер-берсенә туп-туры текәлеп карап тордылар. Нургалинең кашлары тартылып кушылганнар, күз төпләренә тирдеме һәм маңгае аркылысына калын тамыр калкып чыккан иде. Ул Сөләймановка никадәр батыр карарга тырышмасын, әмма күзләренең төбендә ниндидер бер тынгысызлык, борчылумы, гаепме, кая яшеренергә белмәгәндә йөренеп тора иде. Сөләймановның агарып киткән йөзендә һәм зур булып ачылган соры күзләрендә шундый бер гаҗәпләнү ки, ул хәтта ишеткәннәрен уенга алып, көлеп җибәрергә хәзер торган шикелле күренә иде. Ләкин ул көлмәде. Киресенчә, карлыга төшкән тавыш белән бик җитди итеп сорады. "Нургали абый, моны син әйтәсеңме? Нәрсә? Әллә дөрес түгелме?" Сөләйманов тәмам гаҗәп хайранга калып, башын чайкап торды. "Их, Нургали абый, көтмәгән идем мин синнән мондый сүзләр, уйламаган идем мин сине булай дип. Ни хәтле тирән ялгышасың икән син. Әгәр синең бар теләгең мине хурлау гына булса, бу кечкенә мәсьәлә, бу кадәресен кичерергә дә була. Әгәр инде син авыл советының эшен уйдырма дип атыйсың икән, бу инде зур, бик зур мәсьәлә. Бу турыда сөйләшмичә булмас." "Хөркетмә син мине, Сөләйманов", диде Нургали йодрыгы белән өстәлгә яман сугып. "Минем авыл советына тел тидергәнем юк." "Алайса, син нәрсәне уйдырма дисең?" "Минме? Нәрсәнеме?" "Әйе, син." Мин синең терлекчелек мәсьәләсен вакытлы-вакытсыз язгы шәшү борын төбендә торган чагында сессиягә куюыңны уйдырма дим. Күз буяу дим." "Ни өчен уйдырма? Ни өчен күз буяу?" "Ни өчен икәнен мин сиңа әйттем инде." "Фәттах абыйны синең урынга куяр өченме?" Нургалинең кабатлап росларга көче җитмәде, ләкин артык ярсудан һәм сүз таба алмау гаҗизлегеннән ул авырсулап аскы иренен чәйни башлады. Сөләйманов күрә, сүз көрәштереп торуның мәгънәсе юк. Иң яхшысы хәзер үк чыгып китү. "Нургали абый", диде ул мөмкин кадәр тыныч, гади булырга тырышып. "Сезнең нервларыгыз кузгалган, сезгә тынычланырга кирәк. Соңыннан без бер җай табып аңлашырбыз."
Һәм башындагы күн түбәле бүреген ике кулы белән баса төште дә, ашыкмыйча гына ишеккә таба китте. Әмирхан Еники. Рәхмәт, иптәшләр. Бишенче бүлек. Сөләйманов чыгып китүгә Нургали аякларының хәле бетеп аугандай урындыгына утырды һәм кеше киткән кулларын өстәлгә сузып салды. Шул хәлдә берникадәр вакыт һич нәрсә уйламыйча тик кенә утырды ул. Әйтерсең, бер яман шише тишелде дә кинәт хәлсезләнеп һәм җиңләеп калды. Ләкин әле ярсуы бөтенләй басылып беткән юк иде. Шунлыктан ул үзендә бер нинди үкенү сизми. Тик ихтыярсыздан аңа авыр булдымы икән, дип ялкау гына уйлап куйгалы иде. Күпме вакыт утыргандыр ул бу сәер хәлдә, әмма ярсуы басыла барган саен аның бөтен эченә әллә нинди авыр, караңгы бушлык акрын гына тула бара иде. Әшәке иде бу боздай салкын бушлык. Йөрәгенә сарылып, бөтен уй хисләрен туңдыра кебек иде. Башлыча менә шул бушлыктан котылырга теләгәндәй, ул кинәт урыныннан торды. Бүген алдында торган эшләрне хәтерләргә тырышты. Үзенчә әүвәл нинди эшкә тотыну турында уйлаган булды. Ләкин булар бар да үзен тынычландыру өчен көчәнеп маташу гына иде. Ниһаять ул өенә иртәнге шәйгә кайтырга булды. Һәм ферма өеннән чыккач, кулларын артка куеп, авыр башын күкрәгенә салып, аяк астына гына карап, авылга таба атлады. Үз эченә шул кадәр йотылган иде ул. Хәтта кайтып җиткәнче урамда кем очраганын да шәйләмәде. Бик авыр иде аңа. Сөләйманов белән бәрелешкәнгә кадәр күпме генә авыр булмасын, ләкин хәзер 100 мәртәбә, 1000 мәртәбә авыррак иде. Нидән бу? Ни өчен кичәдән бирле йөрәгендә тыгызланган ярсудан, ниһаять бушангач, ул җиңеләеп каласы, тынычланасы урында, караңгы базга җимерелеп төшкәндәй, баш аягы белән авыр газапка йотылды. Төрлечә ул үзенең Сөләймановка ташлануын аклап карады. Бер нинди үкенүгә юл куймас өчен бөтен хәтер калуларын, бөтен ишеткән күргән хаксызлыкларны яңадан бер кат арттырып, күпертеп уйлап чыкты. Нервларының артык киеренке булуына да сылтамакчы булды. Хәтта Сөләйманов үзе гаепле, үзе мине шушы хәлгә китереп җиткерде дип, гаепне аның өстенә дә аударып карады. Ләкин юк. Ничек кенә үзен юатырга тырышмасын, ничек кенә вөҗдан алдында акланып маташмасын, әмма намусы аңа: "Ах, начар эшләдең син, хата эшләдең" дия иде. Җитмәсә аның күз алдыннан Сөләймановның "Их, Нургали абый" дип баш чайкап торуы һич китми. Һәм бу хәл аны өшеп китәргә мәҗбүр итә иде. Ниһаять Нургалинең йөрәге төбеннән тирән үкенү акрын гына күтәрелә башлады. Өенә кайтып җитәрәк ул урам уртасында бер мәлгә тукталып калды. Кашларына төшкән бүреген артка таба этәрде. Маңгае аның шабыр тир иде. Үз эченә кулак салгандай бик аз гына тынып торды. Аннан тирән газап тулы күзләре белән таркау гына тирә-ягына каранып алды һәм авыр уйларын силтәп ыргытырга теләгәндәй, кисәк кенә башын бер-ике кат селкеп куйды. Юк, булмый булай. Ярамый булай, эш түгел бу. Дия ул кызу гына атлап китте. Үкенү тойгысы бик тиз арада аның бөтен җанын биләп алды. Ләкин ул аны ничек тә басарга, ничек тә аңардан котылырга тели иде. Һәм кинәт туган бер тынгысыз борчылу белән ул үзен кая куярга белмичә ары-бире чаба башлады. Өенә ул кирип кенә чыкты. Миңсылуның кыстыбыена кагылмады да. Аның сукрануына кулак салмыйча, хәзер кайтам дип ашыгып колхоз идарәсенә китеп барды. Аңа кеше кирәк иде. Эш, сүз, бәхәс, хәрәкәт кирәк иде. Бөтен авыр уйларын, әрнү ярсуларын, эшләгән ахмаклыкларын оныту, ялкынны җил белән сыпырып ташлаган кебек, Нургали солдат кеше ут капкан таныкның соңгы тизлек белән чабып ялкыннан аерылырга тырышканын күргәне бар. Шуларның барысыннан да котылу кирәк иде. Идарәдә кызганычка каршы колхоз председателе Шәйхи абзый булмады.
Бу арада ул җигүле аттан төшми. Бүген дә күрше райондагы Яқты күл колхозына берничә дистә яңа капчык сатып алу нияте белән китеп барган. Хуҗа кешенең язгы чәчүгә төшәр алдыннан барысын исәпләп, алдан хәстәрләп йөрмичә чарасы юк. Шулай да аның идарәдә булмавы Нургалинең күңелен шактый буйыктырып җибәрде. Бик күрәсе килгән иде аның Шәйхи абзасын. Ничек карар, ни дияр, нәрсә турында сүз башлар, шуларны уйлап килгән иде ул. Идарәдә бары чәче башы тузган хисапчы Муса урта бармак шаклы итеп торган утлы тәмәкесен өстәл читенә куеп, зур-зур кенәгәләр актарып утыра иде. Ул Нургалине бик ашык чырай белән каршы алды. Килеп керүенә: Нургали әкә, хуш килепсең, йөрең. Я, сессиядән киен тыныч кына йокландыңызмы? Төшеңездә әдәм башлы сыгыр-мыгыр, куй-муй, шушка-мушкалар күреп саташып калмадыңызмы? Дип үзенчә яртылаш үзбәкчәләп аны сүз белән күмеп ташлады. Муса ил гизеп өлгергән егет иде. Нургалинең билгеле булай Мусага ияреп юләр сатарга һич теләге юк иде. Ул җавап биреп тормастан Шәйхи абзыйның кая китүен сорап белде дә, телефон трубкасын алып, загадскотка шалтырата башлады. Муса ялгызы озак утырып сүз тансыклаган күрәсең, Нургалинең кәефендә эше булмыйча, һаман теленә килгәнне сөйли бирде. Әй, мин әйтәм, безнең Сөләйманов Шәйдуллинны нишләтте. Йомшак кына җәеп катыга яткырды бит чистый. Нәкъ цирктагыча. Аннан Нургали абый үзебездә туып үскән кылычны нишләтербез икән? Җигәргә ярамый ул үгезне. Яман да усал. Суярга туры килер микән инде? Ит ашыйсың килдемени? Пешмәгән үгез ите ашамыйм мин, диде Муса эрегенә. Куй ите булса, баш өсте, отказ юк. Бу Муса шундый әйле-шәйлерәк, телгә беткән бер егет булса да, бик шәп хисапчы иде. Хәтта талантлы хисапчы дип әйтергә мөмкин иде. Искиткеч хәтер үзендә. Соннар белән Кытай мәзәкчесе төрле шарлар чыеп уйнаган кебек, гаҗәп өлгере эш итә. Бер кайчанда бернинди хатасы булмый, шуның өстенә ташка баскандай сыкландыргыч матур, пөхтә итеп яза да белә иде. Юкка гына Шәйхи абзый аңа ябышып ятмый иде. Нургали загадскотка шалтыратып, әллә ни белә алмады. Управляющий үзе юк иде. Шуңа күрә комбикорм биреп, салам алу турында үзеп кенә бер сүз дә әйтә алмадылар. Шулай да саламның бик кирәк булуын әйттеләр. Нургали урман астындагы 2 салам искертен карап кайтырга булды. Әгәр тиз арада районга ташытырга туры килсә, юлның торышы ничек, искертләр тирәсендә кар калын ятамы, яннарына шана белән кирип булырлыкмы, шуларны белеп кайтасы килде. Ашыга-ашыга атлар дворына барып, ат иярләтеп алды. Анда да кешеләр аңа ничектер сынап, сүз көтеп карыйлар төсле. Гүя аның белән ниләр булганында, ниләр уйлап, ниләр кичергәнен дә белеп торалар иде. Ат иярләп бирүче кыска сырма өстеннән киндер алъяпкыч бәйләгән Бәдри абзый да атны авызлыклап тезгенне Нургалигә тоттырган чакта гына сорап куйды. Урман астындагы скиртләрне кузгатырга булдыгызмыни, Нургали туган? Карап кайтам әле, диде Нургали туры җавап биреп торасы килми генә. Кичә авыл советында зур сүз булган дип ишеттек. Шуңа соравым. Сүз күп булыр ул, Бәдри абзый. Әйе, диде Бәдри абзый сузып кына. Сүздән сарай салып булмый, эш кирәк шул. Нургали аның бу шактый кинаялы сүзен ат белән булышып ишетмәмешкә салынды. Яшь кырыс туры ат аңардан һаман арты белән чигенеп маташа иде. Нургали аның ялыннан каты кысып тотты да, үзәңгегә сул аягын куеп, җәһәт кенә сикереп атланды. Ат башын текә күтәреп, сылы гәүдәсе белән сыгыла биреп, кырынлап китте. Китте дә аннан йөгәннең каты кулларда булуын сизгәч, кинәт алга ыргылып чапмакчы булды. Ләкин Нургали аңа шабарга ирек бирмәде. Кызу юыртуга күчеп, шын кавалеристларча матур, җиңел генә тибрәнеп, җипшык карны шәшрәтә, җил капкадан чыгып китте. Тауны менеп җиткәч тә ул шулай атын кызу юыртып карады. Ләкин аз тапталган тар гына шана юлы бик йомшарган. Әледән-әле ат аягы батып китә, һәм тояк шыкырлары кар суы белән тулып кала иде. Көн бик җылы иде. Тиз арада Нургали үзе дә атта тирләп өлгерделәр. Нургали тун төймәләрен шишеп җибәрде. Җәйлеп яткан ак ялан ат өстеннән иркен ашык күренә иде. Җир бүген булмаса, иртәгә кыры-кыры белән ашылырга тора. Кояш карны ашыгып, кымсызланы башлый.
Кар өсте тоташ юка шелтәр өлгеләре белән шуарлана. Кырын басып торган бу күксел өлгеләр әледән-әле уалып төшә торалар. Кардан ачылып өлгергән җир тирән-тирән итеп сулагандай ак пар киретә башлый. Язгы уйнак җил җирнең бу дымлы сулышын авыллар өстенә алып китә. Ислемай өләшкәндәй кешеләргә һәм хайваннарга сирпеп йөри. Хуш исле чәчәктән дә исерткечрәк була бу беренче дым исе. Нургали шул дым исен иснәп, кояшның йомшак җылысын тирләгән битендә, тезген тоткан кулында тоеп, тирә-ягына карана бара. Аның туган җирләре бу, аның тир түгеп эшләгән кырлары бу. Бар микән биредә ул белмәгән берәр ызан, берәр чокыр яки берәр калкулык. Кайчан кешегә тынычланыр өчен бик аз нәрсәдә җитә. Менә хәзердә нурлы офыкларга китеп эрегән иркен кырларны күргәч, җир ананың кышкы озак йокыдан тирләп уянуын тойгач, йөрәк ярасы аның йомшак канат белән сыпырып алгандай авыртуыннан туктап, бер мәлгә тынычланып калды. Ул хәтта бүгенге газапларын онытып, киләчәк турында хыялга бирелде. Кичәдән бирле инде аңарда үзенең фермасын кешеләргә бик яхшы итеп күрсәтер өчен ниләрдер эшлисе, ниндидер зур шаралар күрәсе килү теләге яши иде. Әйе, Ямашев колхозының көтүләре бик ишле булсын, терлекләре бик көр булсын, итен, сөтен, йонын гаять мул итеп бирсен. Ферма каралтылары менә бирдән тау өстеннән караганда тәртип белән салынган зур бер фабрика төзелешләре кебек мәһабәт матур булып күренеп торсын. Анда үрнәкле тәртип, көлеп торган чисталык булсын. Кешеләрнең хезмәтен җиңеләйткән һәм хезмәтнең бәрәкәтен арттырган электр көче бөтен эш тармагына үтеп керсен. Кешеләре аның барысы да гадел, намуслы, тырыш булсыннар. Татлы уйларга йотылган Нургали ике зур салам эскерте янына килеп җиткәнен сизми дә калды. Юлдан чыкмыйча гына атын туктатып, ул эскертләргә карап тора башлады. Кышкы җилләр тырыша торгач, эскертләр әйләнәсенә шактый калын итеп көрт салганнар. Хәзер инде бутау булып яткан көрт көннән-көн шиңә, читләреннән эреп һаман шигенә бара. Ләкин шулай да көрт белән эскерт арасындагы ышыклыкның тирәнлеген шамалап караганда, карның калынлыгы ат корсагыннан югары булырга тиеш иде. Шана белән туры эскерт төбенә үтәрлек түгел. Моның өчен карны көрәк белән ташларга кирәк булачак. Тик ашыгырга иртәгедән калмыйча ике эскертнең берсен ташый башларга кирәк. Кышын бу эскертләр янына аяк баскан кеше булмагандыр. Ләкин килеп күргәч, кичәгенә булып үткән төсле гаҗәп ашык булып, былтыр көз шушы урында ашлык сугып йөрүләр Нургалинең күз алдына килде. Баксаң, менә озын кыш та үтеп китте. Ничек кызу әйләнә гомернең бу зур көпчәге ел дигәнең. Узакламый тагын бу тирәләр җанланыр, бер атнавын көннән кешеләр килер, язгы чәчү башланыр, тракторлар шаулар. Шулай итеп язы, җәе, көзе тагын кабатланыр. Хәзергә әле бөтен әйләнәдә нурлы тынлык хөкем сөрә. Шул тынлыкта ике зур эскерт янәшә уеп кына утыра. Бер нинди җан әсәрдә, тавыш та юк. Тик эскертләрне уратып алган көрт өстендә уч-уч сыры куян тизәгедә чигеп төшергәндәй вак кына ләтчә эзләре ярылып ята. Нургали эскертләрдән аз гына ары узып, ярты километр чамасы ераклыктан зәңгәрләнеп күренгән мәһабәт урманга бераз карап торды да атын авылга таба барды. Ләкин ул кайтып, атын ат караучыларга тапшыргач та, үзен кая куярга белмичә тагын ары барып бире килеп йөри башлады. Бер кытылгысыз теләк аулап алды аны хәзер. Кем беләндер сөйләшергә, кемгәдер бөтен эшен бушатырга кирәк иде аңа. Әлбәттә, кем дигәне аның колхоз председателе Шәйхи абзый иде. Менә шул кешегә ул йөрәген сусар иде. Ләкин Шәйхи абзыйның әле кайтканы юк. Хисапчы Мусаның әйтүенә караганда, ул бүген кайтса да бик соң гына кайтып җитәргә тиеш икән. Председательнең кая ни өчен киткәнен бик яхшы белсә дә, шундый чакта әллә кайда югалып йөри дип ачуы да килеп куйды аның. Хәер, колхозда көндәлек эш үз җае белән бара. Һәркем үз эшендә. Һәм берәү дә билгеле Нургалинең аяк астында бу хәтле җир янадыр дип белми иде. Нургали өенә дә берничә тапкыр кирип чыкты.
Bir kirib чыгуында шулай башына бүрек киеп, күлмәкчән генә ишек алдында нидер эшләп йөргән хатыны Миңсылу ачулы гаҗәпләнү белән аңа: "Нишләп әле син бүген бер туктаусыз тудым-судым йөрисең?" диде. Бик урынлы һәм тапкыр әйтелгән сүз булды бу. Нургали хәтта җавап та кайтарып әйтә алмады. Әйе, бетерергә кирәк иде булай. Тудым-судым йөрүне. Һәм Нургали озак уйлап тормастан авыл читендәге зур ихата белән әйләндереп алган мәктәпкә таба китте. Ул ниһаять Идрис Дускаев белән сөйләшергә булды. Әмирхан Еники. Рәхмәт, иптәшләр. 6-нчы бүлек. Дускаев төп яуширмә кешесе түгел. Ул күрше районнарның берсендә туып үскән егет. Ватан сугышы башлангач, педагогия институтының 3-нчы курсыннан ирекле рәвештә армиягә киткән һәм сугыш беткәч фронттан кайтып, бүленгән укуын тамамлаган яшь укытучы иде. Яуширмәгә ул 48-нчы елның көзендә генә мәктәп директоры булып килде. Директорлык хезмәтеннән тыш үзе тарихтан, хатыны кечкенә буйлы, ак чырайлы, юаш кына табигатьле 2 яшь бала анасы Әминә ханым биология укытып, яуширмә халкы өчен яңа кешеләр булып яши башладылар. Алар Нургалиләрдән ерак түгел бер улы һәм килене белән генә тора торган Гөлйөзем исемле карчыкның урам баш өенә квартирага кергәннәр иде. Нургали башлыча хатыны Миңсылудан ишетеп, аларның үзара бик тату торуларын һәм гади тыйнак кына көн итүләрен белә иде. Миңсылу бигрәк тә Дускаевның хатынын мактап бетерә алмый иде. Бик ашык йөзле, кеше күңелле имеш. Ул берәүнең дә йомышын кире кайтармый имеш. Җитмәсә үзе бик акыллы да, укымышлы да имеш. Миңсылуның хәтта бу сабый чырайлы орчык хәтлегенә хатын каян шул кадәр күп белә икән дип чын-чыннан гаҗәпләнеп сөйләнгән чаклары да булгалады. Ул инде аңа үзенең бала таба алмау фаҗигасын сөйләп, аңардан ниндидер киңәшләрдә алып өлгергән иде. Һәр көнне иртән алар икәүләп ашыкмыйча гына мәктәпкә китәләр. Төштән соң әүвәл Әминә ханым ашыгып, берәр сәгать үткәч, хатыны артыннан Дускаев үзе өйгә кайталар иде. Яшь кына алар кичләрен 4 яшьлек улларын алып колхоз идарәсенә килә торганнар иде. Дускаев суеп каплагандай үзенә охшаган, аягына кечкенә ак фетр белән галошлар кигән, пальто якасын торгызып шарф ураган туп шикелле малайын бер дә яныннан җибәрмичә, күбрәк председатель һәм бригадирлар янында аларның әңгәмәләренә колак салып утыра торган иде. Әминә ханым идарә белән янәшә уку бүлмәсендә яшь кызларны тирәсенә җыеп, сөйкемле көлемсерәп, аларга нидер акрын гына сөйләп утыра һәм бер карауда аны шул яшь кызлардан аерып та булмый иде. Төннәрен исә аларның 2 кечкенә тәрәзәләрендә бик озак ут яна. Гөлйөзем әбинең әйтүенә караганда, Дускаев караватта яшь баласын имезеп яткан хатынының баш очына утырып, аңа шыпырт кына китап укый имеш. Карчыкның аларга йокы кадерен белмәгәннәре өчен бераз кәефе дә кырыла иде шикелле. Ел башында авыл коммунистлары Дускаевны колхоз партия оешмасының секретаре итеп сайладылар. Аңарчы яшь укытучы үзен авыл халкына уңай яктан танытып өлгергән иде инде. Халык арасында аның турында төпле егет, дөнья күргән егет, буш бугаз түгел, сүзен җилгә ашырмас, үзе безнең кеше, олы белән олы, кеше белән кеше була белә кебек сүзләрдә йөри башлады. Ихтимал, аларның кайберләре арттырып та әйтелгәндер. Яңа кеше турында беренче тәэсир кайчан шулайрак була бит. Ләкин асылда алар дөрес булырга тиеш иде. Халык белмичә әйтми ул. Менә шул Дускаевка барып ашыктан-ашык сөйләшү теләге Нургалинең күңеленә кичәдән бирле бер түгел, берничә кат килсә дә, ул шушы вакытка кадәр һаман тыелып йөрде. Моның беренче сәбәбе, әлбәттә, башлап колхоз председателе Шәйхи абзыйны күрәсе килүдә иде. Ни өчен иң элек Шәйхи абзыйны күрергә дә, аннан соң гына кирәк булса Дускаев белән сөйләшергә. Моның да үз нәүбәтендә сәбәпләре, Нургали уйлаганча шактый җитди сәбәпләре бар иде.
Нургали өчен Шәйхи абзый туган атасы урынына калган кеше. Ул аны үзен бердән-бер яхшы белүче, аңлаучы һәм яклаучы дип таный. Дускаев исә ничек кенә булмасын, аның өчен яңа кеше, асылда ул аны бик өстән генә белә. Дөрес, аның Дускаевка ышанмаска яки аңардан шикләнергә бернинди хакы юк. Күңелендә аңа карата салкынлык, шит итү кебек нәрсәдә тоймый тоюын, ләкин шулай да ул аңа үз булып ияләшеп китә алганы юк әле. Әйләнә дә һаман: ул мине белми, мин аны яхшылап белмим. Без бер-беребезне аңлый алабызмыни соң, дип үз алдына көрсенеп куя иде. Дускаевның яшьрәк булуы да аның өчен кыра. Ничектер үзеңнән яшь кешегә зарыңны сөйләргә бару бераз гәрьләндерә кебек. Аннан соңгы вакытларда Дускаев белән Сөләйманов үзара шактый якынайып киттеләр. Сөләймановның да хатыны укытучы бит. Шуңа күрәдер инде бәйрәмнәрдә бер-берсенә кунакка да йөрешә башладылар. Менә бу хәлдә дөресен әйтергә кирәк, Нургалинең шактый эшен пешера иде. Ничек пешермасын ди? Кул-кулны, ике кул битне юа бит ул хәерсез. Юк, Дускаевны күпме генә төпле егет, гадел кеше дип мактамасыннар, ул Нургали Шәйхи абзасы өйдә булса, мәктәпкә таба юл тотарга ашыкмаган булыр иде әле. Шундый каршылыклы уйларга бирелеп, Нургали мәктәпнең рәшәткә белән әйләндереп алган ялан кадәр ихатасына килеп кергәндә, бүрәнәдән салган 2 катлы зур бина өлкән тынлык эчендә утыра иде. Бу тынлык Нургалине уйларыннан айнытып җибәргәндә итте. Дәрес вакыты, диде ул, һәм икеләнеп туктала калды. Башын иеп вакытсыз килүе өчен ашынып торган чакта, каршыдан тәрәзә чирткән тавыш ишетеп алды. Күтәрелеп караса, аскы тәрәзәләрнең берсендә Дускаев үзе кул изәп, аны чакырып тора иде. Нургали мәктәпнең булдырына таба атлады. Дускаев аны коридорда бүлмә ишеге төбендә каршы алды. Әйдүк, Нургали абзый, хуш киләсез. Саумы, Идрис туган. Бик яхшы әле, Нургали абый, гафу ит, күрешә алмыйм. Аның куллары кара балчыкка буялган иде. Нургали уңайсызланыбрак калды. Нишләп булай бик иртә туфракка буялдың? Диде ул. Язгы чәчүгә төштек, диде Дускаев шаяртып. Әйдә, уз, Нургали абый. Ул Нургалине үзеннән алда бүлмәгә уздырды. Менә Әминәнең кушуы буенча ящикка чәчәкле кәбестә орлыгын чәчеп маташа идем әле. Алай икән, диде Нургали тәрәзә каршындагы тар өстәл өстендә торган ящикларга һәм сулы тәлинкәләргә карап. Кәбестәнең дә чәчәклесен генә үстермәкче буласызмыни? Һәм чәчәклесен дә, моңарчы безнең бу тирәдә үскән нәрсә түгел, шулай да Әминә сынап карамакчы була. Мин, Нургали абый, синең безгә таба килүеңне тәрәзәдән күреп тордым. Ләкин килеп җиткәч кенә нигәдер тукталып калдың. Дәрестәдерсең дип уйлаган идем, диде Нургали ничектер сүлпән генә. Дускаев билгеле аның бу вакытта тикмәгә генә килмәвен сизенә иде, һәм ул аны үз бүлмәсенә чакырды. Әйдә, минем бүлмәгә кереп утыра тор. Мин кулларымны гына юып алам. Синең вакытың бармы соң? Бар, мин 2 дәрестән буш. Ярый, алайса. Ләкин ул үзе генә түр бүлмәгә узмады. Дускаевның кул юганын көтеп торды. Бу 1-2 минут дәвамында ул бүлмә эченнән күз йөртеп чыкты. Хәер, аның биредә беренче тапкыр гына булуы түгел иде, әмма кергән саен үзендә ниндидер бер уңайсызлану тоя ул. Менә бу пыяла шкафлар эчендә тезелешеп торган китаплар, стеналарга эленгән географик карталар, зоологик, ботаник таблицалар, кайбер галимнәрнең портретлары, гомумән бүлмәнең һавасыннан ук белем йортларына гына хас, кешене үстерә һәм яхшы итә торган ниндидер телдән әйтүче читен үзенә бер атмосфераның аңкып торуы, аңарда үзен биредә ят кеше итеп тою хисен тудыра иде. Ихтиярсыздан аның күңелендә укымыйча калу өчен тирән үкенү уяна. Эх, дуамаллык, эх, ахмаклык, ди ул ашынып, һәм үзенең бала вакытта артык шуклыгы, ваемсызлыгы аркасында 5 классны бетерер-бетермәс укуны ташлавын исенә төшерә. Соңыннан үсә төшкәч тә укып китәргә бик мөмкин иде. Сәләте бар иде, зирәклеге бар иде. Ләкин хөрлекне артык сөюе, тизрәк зурлар арасына керәсе килүе һәм бик иртә тормыш ыгы-зыгысына бирелеп китүе аны харап итте. Инде олы кеше булып җиткәч, үзенең наданлыгын аклар өчен укыган кешеләрне китап күшәүчеләр дип, ә үзен эш кешесе дигән булып, юләр сатып йөрде. Ә менә хәзер аның кул астында эшләүче сыер савучы, дуңгыз караучы, бузау тәрбияләүче күп кенә яшь кызларның 7 еллык белемнәре бар.
Ферма йортында ул кызлар ара-тирә үзара шулай тере организм өчен нинди матдәләрнең кирәклеге, кайсы азыкта нинди витаминның күбрәк булуы, яки һаваның нидән үзгәрүе кебек гыйлем сүзләр сөйләшеп утырган чакта, Нургалигә мыегышын тешләп, колак салып кына утырырга туры килә. Әйе, Нургали хәзер терсәген тешләр иде дә, авызга җиткереп кара син аны. Дускаев кулын юып сөрткәч, алар түр бүлмәгә керделәр. Нургали кызыл постау япкан озынча өстәл янына утырып, башта бүреген салды, аннан сул кулы белән маңгаен тотып, күзләрен каплап торды. Дускаев озынча өстәл башына аркылы терәп куйган үзенең язу өстәле артына барып утырды. Ул Нургалигә бераз җитди карап торганнан соң, "Нургали абый, мин сезне тыңлыйм", дип әйтмәкче булган иде дә, тыелып калды. Ләкин ни өчен алай дип әйтүдән тыелды ул? Хикмәт шунда, Дускаевның "Мин сезне тыңлыйм" дигән сүзләрдән кайчандыр җаны бизгән иде. Шәһәрдә укыган чагында аңа культура эшләре белән идарә итә торган бер учреждениенең җаваплы эшчесе янына йомышы төшеп баргаларга туры килгән иде. Менә шул кыска буйлы, юантык кына пенсняк кигән кеше бүлмәнең ишегеннән барып керүгә, күтәрелеп тә карамыйча һәм утырырга урын да тәкъдим итмичә, "Мин сезне тыңлыйм" дип әйтә торган иде. Ул бу бик табигый, яхшы сүзләрне шундый коры итеп, җан ишеткеч бер рәсмилек белән әйтә белә иде ки, Дускаевның сөйлисе килү теләге бер юлы сүнеп китә иде. Шуннан соң Дускаев үзенә килгән кешеләргә башлап бер кайчанда "Мин сезне тыңлыйм" дип әйтмәс булды. Әгәр инде ихтыярсыздан ул сүзләр аның күңеленә килсәләр, хәзер үк әлеге пенснялы салкын чиновник күз алдына килеп баса. Ниһаять, Нургали маңгайыннан кулын алды һәм басынкы тавыш белән: "Мин, Идрис туган, синең белән сөйләшергә дип килгән идем." "Бик яхшы, Нургали абый, әйдә сөйләшик", диде Дускаев җәһәт кенә. "Кичә ул советының сессиясе булды бит. Беләм, тик кызганычка каршы үзем була алмадым, районга директорлар киңәшмәсенә барырга туры килде." "Әйе, булмадыгыз шул. Булсагыз, бик хикмәтле сүзләр ишеткән булыр идегез", диде Нургали җиңелчә генә көрсенеп. Дускаев сессиядә ниләр булганын һәм нинди хикмәтле сүзләр сөйләнгәнен белә иде инде. Ләкин ул белгәнен сиздерергә теләмәде һәм белмәгән булып күренергә дә яхшы сынмады. Бары "Сөйләгез, Нургали абый, сөйләгез", дию белән генә шикләнде. Нургали аз гына тынып торды. "Мин бит үзем турында гына. Кем турында сөйләшсәк тә бер-беребезне аңларбыз дип ышанам", диде Дускаев. Һәм урыныннан торып, ачык калган бүлмә ишеген ябып килде. Язу өстәле артына яңадан утырмыйча, ул урынды алып, Нургалинең каршысына утырды. Нургали күтәрелеп аңа карады. Ул Дускаевның сары йөгергән ябык тыныч йөзен, ике каш арасына аркылы тирән сызык төшкән, аз гына калку киң маңгаен һәм үзенә төбәлгән кечкенә җитди күзләрен күрде. Аның бу кыяфәтеннән игътибар белән тыңларга җыенуы күренеп тора иде. Әмма шуңа карамастан, Нургалигә сүз башлап алып китү гаять авыр булды. Нәрсәдер менә әйтәсе килгәннәрен буып торган төсле. Нидер аңа ачылмаска, сер сынатмаска кушкан шикелле иде. Ләкин аны бирегә бүген эшләгән ахмаклыгын тою, шуның өчен үкенү хисе куып китерде бит. Кай арада югалды соң булар барысы да. Дөрес эшләдем ул бирегә килеп, ләкин аның нәрсә әйтергә тиешлеген алдан ук сизгән шикелле бик җитди көтеп утырган Дускаев алдында хәзер шигенүе соң иде. Ничек тә сүзне башларга кирәк иде. Ниһаять, Нургали кашларын нык җыерып, Дускаевка күтәрелеп карамыйча, "Бүген фермада Сөләйманов белән безнең күчәр башлары эләгешеп алды әле", диде һәм көчәнеп елмайган булды. Дускаев дәшмәде һәм Нургали күчәр башларының ничек эләгүен кыска гына итеп булса да сөйләп бирергә мәҗбүр булды. "Нидән килеп чыкты соң ул?" дип сорады Дускаев. "Нидәнме? Просто үземне үзем белештермичә кызып киткәнмен. Кызып китүнең дә сәбәбе бардыр бит. Иптәш Дускаев, әгәр кичә сессияда булган булсагыз, сорап тормас идегез", диде Нургали кыза төшеп, ләкин шунда ук үзен кулга алды һәм аз гына тынып торып, басынкы тавыш белән өстәде. "Яшермим, минем дә ялгышым булды. Кеше гайбәтенә ышанып, Сөләймановка катырак сүзләр әйтеп ташладым. Шуңа эчем яна. Нургали абый, ачыграк әйтегез, нинди гайбәт ул? Имештер, Сөләйманов бажасын ферма мөдире итәргә йөри. Аның миңа бар каныгуы да шуның өчен генә янәсе." "Кызык, кем чыгарган гайбәт соң ул?"
сөз иясе белән йөрми, диде Нургали кинәт кызарып. Дускаев аның хәленә керергә ашыкты. Хәер, анысы кечкенә мәсьәлә. Сез ул гайбәткә үзегез дә ышанмыйсыз, шулаймы? Шулай, ышанасым килми. Менә шунса әһәмиятле. Сөләймановтан алай шикләнү минемчә дә бик урынсыз булыр иде. Андый эшкә бара торган егет түгел ул. Ләкин Нургали абый, гафу итегез, әле генә әйткән бер сүзегезне мин шулай да аңлап җиткермим. Нинди сүз? Сез Сөләймановның миңа каныгуы дип әйттегез. Моны ничек аңларга? Нургали туры җавап бирәсе урында сүзне ерактан башлады. Дускаевның Сөләйманов турында кистереп андый егет түгел ул дип әйтүе дә һәм соңгы сорауы да аңа бер дә ошамады. Һаман шулай кашларын җыерган хәлдә алдына гына карап сөйләргә тырышты ул. Сез, иптәш Дускаев, безнең колхозда бик яңа кеше шул. Безнең мондагы эшләрне дә, кешеләрне дә борыннан белмисез. Әйе, мин менә колхоз төзелгән көннән башлап тәртә арасыннан чыкканым юк. Без колхоз төзеп йөргән чакларда менә бу мәктәп урынында тип-тигез ширәмлек иде. Ә Сөләйманов шунда чыбык сөйрәп, бузау көтеп йөрүче кечкенә генә бер малай иде. Әйе, булар бик борын булган хәлләр диярсез бәлкем. Алайса, соңгы елларга күчик. 45нче елны фронттан кайтып төшүгә диярлек мине ферма башына куйдылар. Кайберәүләр кебек 4 ел сугышып кайткан кеше әле мин дип хатын кочагында ял итеп ятмадым. Бер атнадан эшкә тотындым. Ә ферма үзе ни хәлдә иде ул чакта? Абзар куралар тузып җимерелеп беткән, курмы юк. Сыерлар аштан күтәртә, прямо өстләренә карап еларлык. Әйе, сез ферманың хәзерге хәлен генә беләсез. Мин, конечно, хәзергесе дә шәп дип әйтмим. Ләкин үткән белән чагыштырырлык түгел инде. Юк, иптәш Дускаев, ансат булмады. Сугыш китергән бөлгенлектән чыгу ансат булмады. Үзем генә беләм. Сөләйманов ул вакытларда Казанда укып ятты. Әйе. Дускаев озак дәшмичә аны тыңлап утырды. Сөләймановка яклап сүз әйтергә ярамаганлыгын ул хәзер бик яхшы күреп тора. Шуңа күрә Нургалинең сөйләп бетергәнен сабыр гына көтә иде. Ә Нургали нәкъ кирәген генә сөйли алмавына үзеннән үзе канәгатьсез булып, һәм ни өчендер Дускаевка да үпкәләгән сыман караңгыланып, тагын бераз үткәннәрне санап утырды да, аннан сүзне тизрәк бетерергә теләгәндәй, кинәт туп-туры сорап куйды. Я, әйтегез инде, яхшымы, яманмы, ләкин минем шул фермага иткән хезмәтемне аның күрмәскә хакы бармы? Әлбәттә юк, диде Дускаев тыныч кына. Шулай булгач, нигә ул миңа каныга? Дускаев иң башларын җыерып куйды. Гафу итегез, Нургали абый, мин аның сезгә ничек итеп каныгуын һаман әле аңламыйм. Аңламыйсыз? Аңламыйсыз шул. Әйе, диде Нургали яшен тизлеге белән Дускаевка зәһәрле караш ташлап. Ниндидер бер усал сүз ышкындырудан шак тыелып калды ул. Дускаев бу карашны тотып алды булса кирәк, аның да саргылт йөзе караңгыланып киткән кебек булды, ләкин ул тынычлыгын жуймады. Юк, сез конкрет әйтеп бирегез. Ничек итеп каныга ул? Ничек итепме? Ә аның кичә сессиядә сөйләгәннәре нәрсә соң? Ферма эшендә ник бер уңай як күрсен? Кимчелек тә кимчелек, анысы эшләнмәгән, монысы эшләнмәгән. Әйтерсең, Нургали фермада бары корткышлык эшләп яткан. Я, моны ничек дип аңларга? Каныгу түгелмени бу? Нургали абый, кызмыйча гына сөйләшик, без олы кешеләр. Әгәр Сөләйманов чыннан да сезнең эшегездә бары кимчелек кенә күрә икән, сезнең моңарчы күрсәткән хезмәтләрегезне танымый икән, бу әлбәттә дөрес түгел. Һәм менә мин мәсәлән, аның белән бу мәсьәләдә һич килешмәячәкмен. Ләкин ышаныгыз, Нургали абый, кулымны күкрәгемә куеп әйтәм. Мин Сөләймановтан сезнең хакта андый начар караш ишеткәнем юк. Ул инде миннән яшермәс иде. Нигә алай дисез? Сөләйманов дурак түгел. Сабыр, Нургали абый. Сез менә каныгу дисез. Мин бу сүзне булай аңлыйм. Әгәр берәү-берәүгә каныкса, ул аның яманатын сатып йөри, аның һәр эшен кыек күрә, җай чыккан саен аңа бәйләнә. Нигә? Сөләймановның да миңа бәйләнү беренче тапкыр гына түгел бит. Һәр хәлдә каныгу дип әйтеп булмый. Бигрәк тә кичәге сессиягә килсәк, дөрес түгел бу. Сөләймановның анда нәрсә сөйләгәне миңа билгеле. Ул эш интересыннан чыгып, ферманың күп кенә кимчелекләрен күрсәтеп йөргән. Без моны каныгу димибез, ачык, туры тәнкыйть дибез. Тәнкыйть? Диде Нургали башын чиеп һәм әче елмаеп. Шәп сылтау, бик модный сүз. Бу сүз белән барысында каплап була хәзер. Тәнкыйть. Алдан ук белгән идем сезнең Сөләймановны ничек яклыйсыгызны.
Дускаевның кинәт йөзе үзгәреп китте, кашлары тартышып куйды, иреннәрен кысты һәм дәшмичә калды. Ә Нургали кинәт урыныннан кубып, яман кызып сөйләргә тотынды. Белегез, иптәш Дускаев, тәнкыйтьне аны Сөләйманов кына түгел, мин дә бик яратам. Аңлыйм, төшенәм, кирәк булуын бик яхшы белеп торам. Ләкин мин гадел тәнкыйть булсын дим. Минем эшемдә кимчелекләр күрәсез икән, әйтегез. Рәхмәттән башка сүз юк. Илләмәгәр мине халык алдында рисва итмәгез. Моңарчы күрсәткән хезмәтемне юкка чыгарып ташламагыз. Әйе, мин менә шушы куйнымда ултун изүен чишеп җибәрде, өшегән бәрәннәрне җылытып йөргән кеше. Мин келәтемнән бөртегемне фермага илтеп ашаткан кеше. Әйе, миңа дөрестлек кирәк. Мин дөрестлек сорыйм. Нургали бизгәк тоткандай калтырана башлады. Дускаев тиз генә графиннан стаканга су салып, аңа сузды. Нургали абый, тынычланыгыз. Нургали бер генә йотым эчеп куйды да кире урынына утырды. Ни булды миңа? Нигә мин үземне тота белмим дигән аптырау һәм әрнү тулы сорау аның күңелен тырнап торды. Бик авыр, бик оят булып китте аңа һәм хәлсез бер гаҗизлеккә төшкәндәй ул башын салындырып шактый тынып торды. Аннан иренеп кенә өстәлдән бүреген алды. Контузия зәхмәте бу, диде ул акланырга теләгәндәй ахрын тавыш белән. Мин сезгә, Идрис туган, кычкырышырга дип килмәгән идем. Йөрәгем янганга килдем. Кичәдән бирле үземне кая куярга белмичә йөрим. Артыгын әйткән булсам, кичерегез. Мин сезне аңлыйм, Нургали абый, диде Дускаев җитди сабыр гына. Зур борчу төшкән сезнең күңелгә. Нишлисең? Була ул, тик сезгә тынычланырга кирәк. Вакыт шифалы нәрсә, күп тә үтмәс, бар да ачыкланыр, бар да үзенең зенә төшәр. Шулай дисезме? Әлбәттә шулай. Нургали авыр сулап куйды. Ярый алайса, мин киттем. Ул урыныннан торды, Дускаев та кузгалды. Нургали абый, диде ул мөмкин кадәр сак булырга тырышып. Сезгә ничектер, миңа калса, безнең арада сүз бетмәгән кебек әле. Яңадан бер очрашып сөйләшү зарар итмәс иде. Мәсьәлә шактый катлаулы бит. Очрашырга, сөйләшергә мин каршы түгел, диде Нургали түбән карап. Әйе, катлаулы нәрсәне аңлыйм. Хатам нидә минем? Сез миңа шуны туп-тура әйтеп бирсәгез иде. Үз ара сөйләшеп кенә кешеләр дөреслекне табалар, Нургали абый. Тик ничек кенә дип әйтим, моның өчен кешегә карата да, үзеңә карата да объектив була белергә кирәк. Нәрсәле ул? Объектив? Белә идем шикелле. Нургали кулы белән күзләрен каплап уйга талгандай булды. Ә Дускаев аны-моны сизмичә чыннан да ул бу чит сүзнең мәгънәсен онытып җибәргән ахрысы дип үзенчә аңлатырга ашыкты. Объектив дигәнебез, Нургали абый, ләкин Нургали аның сүзен бүлде. Беләм, аңлашыла. Рәхмәт яхшы киңәшегезгә. Ләкин Дускаев, мин сезгә хәзер үк бер объектив нәрсәне үзеп әйтәм алайса. Нургали сылу гәүдәсенә турайды, аның кара мыеклы ак йөзе җиңелчә кызарып, кара көрәнсү күзләре ышкынланып киткән кебек булды. Кангылчылар, сезнеңчә әйткәндә, тәнкыйть итүчеләр күбрәк булган саен, мин бишләтә, унлата тырышыбрак эшләячәкмен. Дускаев саран йомшак кына елмайды. Шанам, Нургали абый. Хушыгыз. Хуш, Нургали абый, хуш. Ул кунагын алгы бүлмәнең ишегенә хәтле озата чыкты. Әмирхан Еники. Рәхмәт, иптәшләр. Нургалины озатып 2 сәгать дәрес укытканнан соң Дускаев үзе дә өенә кайтырга чыкты. Март кояшы төшлектән авышса да, әле бик юмарт, бик иркә иде. Көн үтә якты, мамыкта йомшак, тик күләгәләр озыная төшеп, кояшка аркан торган кыек читләреннән зәңгәр су, сөңгеләр сузыла башлаган иде. Нигәдер көннең бу вакытында бигрәк тә мәктәптән чыккан балалар бер ду кубып, шаулашып өйләренә таралганнан соң, авыл бер ара бик тын булып тора. Урамнарда кешеләр сирәк очрыйлар, ишек алларында хатын-кыз тавышы, абзар тирәләрендә сыерларының ашарга сорап мөгрәүләре ишетелми, хәтта бер мәлгә чыпчыклар да тыналар. Тик берәрсенең кыйыгы астыннан ата күгәрченнең кабарынып гөрләве генә ишетелә. Дускаев урам уртасыннан саргылт көрән төскә кергән ат юлы буйлап ашыкмыйча гына бара.
Вакыт-вакыт астын су ашаган карга батып китә. Туктап, кая таба атлыйм икән дигәндәй уйланып тора. Ләкин атлау турында оныта булса кирәк. Аяк астына караган килеш бер урында һаман тора бирә. Шул чакта аның йончыган тәне ниндидер бер хәлсез рәхәт талгынлык тоя. Кояшның нурлары әйтерсең кирфекләренә куна. Күз кабаклары авырая һәм күзләрен йомды исә, менә хәзер җирдән аерылып җылы нур диңгезендә йөзеп китәр төсле була. Кыска гына бу онытылудан ул бик тиз генә айный, башын күтәрә, өстендә, битендә, күзләрендә уйнаган кояшны китсәнә дип кугандай, кулын селки дә тагын акрын гына атлап китә. Әйе, Нургали белән сөйләшү аны тирән уйга төшерде. Уйлары аның күңелледән түгел иде. Бу уйлар барысыннан да элек аның йөрәгендә үз-үзеннән ризасызлык хисе тудырды. Ул моңарчы Нургалине бөтенләй белмәгән икән. Яки бары ферма мөдире уңган кеше, тырыш эшче дип, тышкы формаль яктан гына белеп йөргән икән. Ә менә кеше һич көтмәгәндә үзенең бөтен эчке дөньясы белән ачылып куйды. Эчке дөнья тирән ул, катлаулы ул. Аның әнә Нургали үзе дә аңлап җитмәгән шактый караңгы яклары бар. Әгәр ул Дускаев көн сайын диярлек бергә аралашып, очрашып, сөйләшеп йөргән партиядәше белән ныграк кызыксынса, аңа якынрак торса, сүзләренә ныграк колак салса, ферма мөдиренең бүгенге торгынлыкка килеп төшәсен алданрак күргән булыр иде. Димәк, Нургалинең хәзер авыр борчылуга дучар булуында, тирән газап кичерүендә аның да өлеше гайбе бар. Кеше. Һәр даим кеше торырга тиеш бит аның игътибар үзәгендә. Ничек ул белә торып шушы хакыйкатьне онытып җибәргән? Юк, ул үзен бу ваемсызлыгы өчен гафу итәчәк түгел. Нургали аңа сүзенең ахырында «Миңа дөрестлек кирәк, мин бары дөрестлек сорыйм» диде. Сүз юк, бик урынлы таләп. Һич шиксез Нургалигә дөреслекне төшендереп бирергә кирәк булачак. Ләкин дөреслек нидән гыйбарәт соң? Әйе, Нургали теләгән дөреслек белән чын дөреслек икесе бер нәрсәме ул? Укытучы булганга күрәме яки үзенең характеры белән ачыклык һәм төгәллек яратканга күрәме, Дускаев һәр мәсьәләнең нинди катлаулы булуына карамастан эчке мәгънәсен табарга һәм аны бер-ике сүз белән кыска, тулы итеп билгеләргә ярата иде. Хәзер дә ул бөтен акылын җигеп ике коммунист арасындагы конфликтны аңларга, шуны ачык итеп билгеләргә тырыша иде. Чынлап та бу конфликтның асылы нәрсәгә кайтып кала? Төбендә аның нәрсә ята? Берсенең, ягъни Сөләймановның ферма эшендә бары кимчелекләр генә күрергә, икенчесенең, ягъни Нургалинең уңышларга күз йомарга ярамаганлыгын исбат итәргә. Берсенең ферма мөдирен начар җитәкче итеп күрсәтергә, икенчесенең еллар буена җаны тәне белән бирелеп эшләвен якларга тырышуы. Кыскасы, берсенең нахак сөйләве, икенчесенең гаделлек таләп итүе түгелме бу? Юк, алай булмаска тиеш. Бу бары Нургалинең ике арадагы конфликтны үзенчә аңлатып бирүе генә әле. Асылда исә бу ике кешенең гаять мөһим мәсьәләгә, тормышыбызның төп үсеш законы, тәнкыйть һәм үзара тәнкыйтькә, ике төрле мөнәсәбәткә булуларын чагылдырган бер факт. Әйе, бу һичшиксез шулай. Исәнмесез, Идрис абый, диде бер хатын-кыз тавышы. Дускаев тавышка башын күтәрде. Ул уйларыннан арынып җитмәгән ахры. Дәшүчегә беравык танымагандай аптырабрак карады. Дәшүче инде үтеп китеп бара иде. Сөембикә, син икәнсең, исәнме? Диде ниһаять Дускаев. Кая булай ашыгасың? Сөембикә тукталды. Өйгә, Идрис абый, бүген өемдә булганым юк әле. Нишләп алай? Төнлә фермада дежур иттем. Дежурдан кайтышлый бәрәңге чүпләүчеләр янына тукталган идем. Тәки шушы вакытка кадәр китә алмыйча тордым. Ашау эшүне дә онытыпмы? Ашау муланда, диде Сөембикә көлемсерәп. Кызларның кайсы май, кайсы сөт китергән. Өйдә алай тәмле итеп ашап та булмый. Алай, урнаш ясагансыз икән, диде Дускаев елмаеп. Белмәдем, мин дә кызлар янына сыйланырга барган булыр идем. Килү кирәк иде, 1-2 центнер бәрәңге дә чүпләп киткән булыр идегез, диде Сөембикә һәм хәтере калмасын дигән төсле карашын тизрәк читкә алды. Дускаев күзләрен кыса төшеп, бераз дәшмичә Сөембикәгә карап торды. Сугыш вакытында иреннән яшьли генә калган, хәзер дә әле 30лар тирәсеннән узмаган бу яшь тол хатын соңгы елларда колхозның бик күренекле эшчесе булып киткән иде. Ул күптән инде Яшелчә бакчасының бригадиры булып эшли. Иренең үлү хәбәре килгәч, партияга кергән, хәзер исә бюро члены да булып тора иде. Хатын-кызлар белән бик аралашып, алар арасында күптән инде беркем кушмастан үзе теләп, үзе белгәнчә агитация эшләре алып бара иде.
Дускаев аның бу хусусиятын билеп алгач, бик кызыксынып, ләкин бер дә рәсми сызыкка басмыйча гына аңа үзенең киңәшләрен бирә башлады. Менә хәзер Дускаевның кинәт Сөембикәдән Нургали турында сорашасы килде. Аныңча ул кичәге һәм бүгенге хәлләр турында үзенең хатын-кызларыннан шактый хәбәр ишетеп өлгергән булырга тиеш иде. Сөембикә үзе әйтмешли, хатын-кызның эшләгәндә дә теле тик тормый бит аның. Ләкин турыдан-туры сорауны яхшы сынмады. Фермада ниләр барсың диде ул. Әллә ни юк диде Сөембикә һәм өстәп куйды. Кәримәнең алмасы бозаулады. Шулаймы ни? Әллә ни юк дисең. Менә нинди күңелле вакыйга булган ич. Бозау әйбәтмисең? Бик әйбәт Идрис абый. Шундый зур, шундый тере үзе 40 килограмм тартты. Ай-һай, кара син аны, диде Дускаев башын чайкап. Кәримә бик куангандыр инде. Куанмаган кая ул? Түбәсе күккә тие язды кызыйның. Әнә ничек? Бик нечкә күңелле кыз шул безнең Кәримәбез. Нургали абыйның да алайса кәефе шәптер инде. Сөембикә бераз көттөреп җавап бирде. Аңламый башладым әле мин аны, диде ул кечкенә кара күзләрен тагы да кыса төшеп. Әллә нәрсә булган аңа? Ничек алай әллә нәрсә булган? Ничек кенә дип әйтергә дә белмим, Идрис абый. Бөтен кешегә хәтер калгандай кара киеп йөри, бер сүз әйтергә ярамый үзенә, хәзер кабынып китәргә тора. Элек алай түгел иде кебек. Аның бик борчулы чагы бит Сөембикә, диде Дускаев, Юрий Нургалины акларга тырышкан булып. Үзең беләсең бит, фермабыз авыр вакыт кичерә. Анысы шулай, диде Сөембикә һәм авыр гына сулап куйды. Ләкин бер ферма кайгысы гына түгел шикелле, Идрис абый, башка кайгысы барга охшый. Нинди кайгысы булыр икән тагын? Кичәге сессиядан соң җаны әрнеп йөрмиме икән дим. Нигә анда шулай Нургали абыйның җанын әрнетерлек нахак сүзләр әйттеләрме ни? Юк. Нишләп нахак сөйләсеннәр? Бик дөресен әйттеләр. Ләкин Идрис абый дөреслек кайчан бик әше була бит ул. Әше булган саен шифалырак та була ул Сөембикә, диде Дускаев бик гади генә әйтеп. Сөембикә дәшмәде. Ул икегә аерып торган шем кара чәче өстеннән артка таба авышкан шәлен алга таба тартып куйды һәм читкә карап бераз уйланып торды. Күптән күңелендә туган ниндидер бер уй борчый иде шикелле аны. Тик менә, диде ул ниһаять шул уен әйтергә сүзләр эзләгән кебек тотлыга төшеп. Шуны ничек дим, сез әйткәнчә, дөреслекнең шифалы булуын димме, ул үзе аңласа иде. Һәм ул кинәт кенә ашыгып әйтеп куйды. Юк, Идрис абый, аңа төшендерергә кирәк. Халыкның аңа каршы булмавын, аның файдасына сөйләүләрен төшендерергә кирәк. Югыйсә кеше бер ялгыш уйлый башласа, бөтенләй издән язып чуалып бетәр. Дөрес, Сөембикә, мин синең бу сүзләреңә кушылам. Әлбәттә, Нургали абыйга кайбер нәрсәләрне яхшылап төшендерергә кирәк булыр. Ләкин без моны бергәләп эшләргә тиешбез. Ничек итеп? Әллә тагын берәр утырыш җыярга уйлыйсызмы? Юк, уйламыйбыз. Анысы хәзергә кирәкми, башкача да эшләп була. Менә әйт әле, халык арасында Нургалины фермадан алалар, аның урынына Сөләйманов баҗасын куялар икән дигән сүз йөрмиме? Ничектер бүген колагыма кирип калган иде дә, мин әһәмият бирмәдем, Идрис абый. Бирү кирәк, Сөембикә. Дөрес, ул һич нигезе булмаган гайбәт кенә, ләкин әнә Нургали абыйның мыегын чуалтыр өчен җитә калган. Син ул гайбәтне кемнән ишетсәң дә юкка чыгар. Кем ышанасың аңа? Төрле кеше бар акыллым, ышанучылар да табылыр. Бәлкем Юрий куертучылар да бардыр. Халык белеп торсын, Нургали үз урынында булачак. Ярый, Идрис абый, мин аны истә тотармын, диде Сөембикә башын кагып. Дускаев аңа якынрак килә төште. Аннан беләсеңме нәрсә, Сөембикә, диде ул сер әйткәндәй тавышын әкрен әйтә төшеп. Кичә сессиядә сөйләнгән сүзләр алар бер Нургали абыеңа гына түгел, ферманың барлык кешеләренә дә кагыла бит. Ферма кешеләренә менә шуны аңлатасы иде. Бер тынгысыз абыйларына гына салынып тормасыннар иде дим. Син ничек уйлыйсың? Дөрес бу, бик дөрес, Идрис абый, диде Сөембикә кинәт ачылып. Ферма кешеләре үзләренең мөдирләрен яраталар ич. Яраталар. Менә шуны эштә күрсәтсеннәр дә. Сөембикә куанычыннан көлеп үк җибәрде. Ай, беләм мин аны, кызларның Нургали абый дип янында бөтерелеп йөрүләрен бик ярата ул. Шулаймы? Диде Дускаев та елмаеп. Менә син ферма кызларын шуңа килә инде. Ешрак йөр ул тирәгә. Эшлим мин моны, Идрис абый, эшлим. Аңлыйм мин моның әһәмиятен, аңлыйм. Бик яхшы алайса. Ул Сөембикәгә кулын сузды. Ярый, мин синең юлыңны белдем, Сөембикә. Хәзергә хуш.
Һәм Сөембикәнең атсыз бармагын көмеш йөзек кигән кара тутлы кулын кысты да, ашыкмыйча гына китеп барды. Айырылып үз юлы белән киткәч тә Дускаев Нургали мәсьәләсе турында борчылып, уйланмыйча булдыра алмады. Минлеге бик кимсетелгән, үзен чыннан да хаксызга рәнҗетелгән дип нык ышанган. Шунлыктан һәр кемгә ышанмыйча шикләнеп карый башлаган кешегә шын дөреслекне аңлатып бирүнең бик читен эш булуын ул әлбәттә белә иде. Ләкин Сөембикә белән сөйләшү аны бераз тынычландырды. Нургали өчен кайгырып торучылар бар чагында кешегә авыр торгынлыктан чыгуда шаят ярдәм итә алыр ул. Әмирхан Еники. Рәхмәт, иптәшләр. Җиденче бүлек. Күрше районга капчыклар алырга киткән колхоз председателе Шәйхи абзый икенче көнне Яуширмәгә кайтып килә иде. Көн җилле, ак читле кабырынкы болытлар язгыча бик биектән ашыгып агалар. Кояш бозлар арасында йөзгән кайык шикелле бер югала, бер ялтырап килеп чыга. Каралган кырлар өстеннән очсыз-кырыйсыз маллар көтүедәй болытлар шәүләсе шуып үтә. Кичә бүген генә килгән кара каргалар юл буенда җилгә кырын торып сикрә-сикрә йөриләр яки түбәннән генә очып китәләр. Моннан бер атна чамасы элек 2 көн рәттән котырган буран бөтен дөньяны мамыктай, йомшак кар белән аппак итеп сылап куйган иде. Буран артыннан ук кар ашыгып эри башлады. Бөтен йырганаклардан кырлар өстен тынып гөрләтеп шарлавыклар йөгерде. Уйсу җирләргә зур-зур чуар күлләр җыелды. Инде менә иңе белән кырлар да ачылып килә. Кечкенә кашовка чанага урталыйга бүкләп салган капчыклар өеме өстенә аякларын читкә салындырып утырган Шәйхи абзый атын атлатып кына бара. Иртәнге салкын белән кайтып җитәргә чамалап, якты күлдән караңгылы яктылы чыккан иде ул. Ләкин Яуширмә җирләренә килеп җиткәндә, юл тәмам бозылып өлгерде. Юлның буеннан буена вак кына гөрләүкләр узыша шаулап агалар. Ара-тирә кар астыннан чыккан кара җир өстендә соңгы чаналарның киң табан эзләре ярылып яталар. Шыкыр-шыкырлар исә су белән тулганнар. Шәйхи абзыйның йонлаш бәкәлле койрыгын төйнәп бәйләгән кечкенә аты тайгак бызга сак кына басып, күбрәк юл кырыйннан кар яткан төшләрне сайлабрак барырга тырыша. Аның инде азапланып килә-килә аркасы эше генә түгел, бот буйлары, хәтта сыйраклары да тирләп чыккан иде. Авыл советы сессияннан соң икенче көнне иртән-иртүк юлга чыгып киткәнгә күрә, Шәйхи абзый колхоздагы вакыйгалардан хәбәрсез иде. Әмма сессия үзе аңарда күп уйлар кузгатты. Барганда да, менә хәзер кайтышлый да ул колхоз фермасы турында нык уйланды. Әлбәттә, ул ферманың хәлен бик яхшы белеп тора. Андагы кимчелекләрне күптән күреп йөри иде. Ләкин куркыныч бер авыруга юлыгуын, ягъни белә турып та кимчелекләргә килешеп каравын, бүтәннәрдә бездән дә начар, безне әле яхшы исәптә йөртәләр дип тынычланып яшәвен ул менә хәзер генә аңлады. Ашынып эшеннән сүкте ул үзен. Карт алаша, өстерәгән буласың шунда. Кая өстерисең, нәрсә өстерисең, шуны үзең күрмисең. Рәхмәт Сөләймановка ияк астына бик вакытлы төртте әле. Бәлки Шәйхи абзыйның үзен былай каты сүгүе урынсызрак та булгандыр. Чөнки ул председатель кеше, алга карамыйча, киләчәк турында уйламыйча зур һәм катлаулы хуҗалыкны алып бара алмас иде, билгеле. Ләкин ничек кенә булмасын, бер хакыйкать аның өчен хәзер бәхәссез. Халык колхоз фермасыннан канәгать түгел. Үзләре әйтмешли, игелеген күрмиләр һәм бик урынлы таләпләр куялар. Әйе, бик урынлы. Үз хуҗалыклары лабаса сакларга алган кеше байлыгы түгел. Димәк, моңарчы ирешелгән уңышлар белән мактанып, юанып йөрүдән туктарга вакыт. Эшкә бөтенләй башкача килеп карарга һәм өр-яңа теләктән чыгып тотынырга кирәк. Һич икеләнмичә, булай ярамый дип әйтергә кыюлык җитәргә тиеш. Терлекләрнең продукт бирүләрен арттыруда, азык хәзерләүдә, абзар кураларны төзүдә, фермага техника кертүдә көчне дә, акчаны да жәлләмәскә кирәк. Колхозның моңа хәле җитәрлек, эшли алырдай кешеләре бар. Бу уңай белән Шәйхи абзый Нургали турында да күп уйланды. Бик белә иде ул үзенең ферма мөдирен, бөтен көчле һәм йомшак яклары белән белә иде.
Шәйхи абзый Нургалинең агасы Сәйдгали белән яшьтәшләр булып, Герман сугышына бергә киткәннәр иде. Солдат нужасын бергә татып, бергә йөргәннәр. Шәйхи абзыйның әйтүенә караганда, бик дус булганнар. Сәйдгали 1919 елны Кызыл армия сафында һәлак була. Ә Шәйхи абзый гражданнар сугышын бетереп, 21 елны илгә кайта. Ул чакларда әле Нургали 12-13 яшьлек кенә малай иде. Ләкин төсе бите, күз карашлары, хәтта кайбер кыланышлары белән ул мәрхүм агасына шундый охшый, Шәйхи абзый бер күрүдән үк аны бик үз якын итеп китә. Бу якын итү тойгысы аның күңелендә соңгы елларга кадәр бер дә кимемичә сакланып килә. Асылда Нургалине ул күтәрде. Председатель булуыннан файдаланып, аны гел җитәкче урыннарга куеп килде. Кешеләр тел тидерә башлаган чактада ул аны якларга тырышты. Вак-төяк кимчелекләренә күз йомды. Кыскасы, егетнең опекунына әйләнде. Дөрес, Нургали үзе дә моңарчы аның ышанычын аклап килде. Егет бик уңган, тырыш булып чыкты. Кая куйсаң да кулыннан эш килгәнлеген күрсәтте. Үзе янды, башкаларны яндыра белде. Эленке салынкы йөрүчеләргә тынычлык бирмәде. Булары яхшы иде. Әмма шулай да Шәйхи абзыйның күңеле тыныч түгел иде. Егет үзенең кырыслыгы, сүз күтәрмәве, масаерга яратуы белән аны еш кына уңайсыз хәлгә куйгалы иде. Бигрәк тә аның ашыктан-ашык председатель канаты астына сыенуы, һәр җирдә, һәр чиракта председательне үзенең яклаучысы итеп танытуы, Шәйхи абзыйның соңгы вакытларда эшен бик пошыра башлады. Бу хәерлегә илтмәячәк. Мисал артыннан ерак барасы да түгел. Менә булып үткән сессиядә Нургали үзен ничек алама тотты. Сөйләүчеләргә бәйләнеп утырды, халык белән хисаплашмыйча соңгы сүздән баш тартты. Ә Сөләймановка булган дошманлыгын яшереп тә тормый хәзер. Кемгә таянып, кемгә ышанып ул булай кылана? Булай кыланып, ул кузгатылган мәсьәләнең җитдилеген аңлый аламы? Ферма алдында торган зур эшләрне күрергә сәләте җитәме аның? Кичәгенә макталып йөргән Нургали безгә бүген колхозчылар пүштәк кешесен дип әйтмәсләрме? Яклап кара син аны шул чакта. Ах, җилбаш, җилбаш. Шулай ашынып уйлана авыл урамына килеп керүенә ул Сөләймановны очратты. Зур авыл урамында иң башлап аны очратуына гаҗәпләнә калды, ихтиярсыз эшеннән. Гел күз алдында булачак егет бу, дип уйлап алды. Кинәт ул Нургалинең ни өчен аңа шул хәтле каны катып йөрүен аңлаган кебек булды. Көнләшү, яшь, яңа, өстен кеше булуыннан көнләшү. Саумы, Шәйхи абый, дип ирактан ук дәште Сөләйманов. Исәнме, Закир туган? Яшь председатель Шәйхи абзый янына килеп, шона башына тотынды да, янәшә атлап бара башлады. Юлың уңышлы чыккан икән, Шәйхи абзый. Үзем барып яхшы иттем әле, диде Шәйхи абзый салмак кына, һәм кул сырты белән яңагын ышкып алды. Якты күл председателен күндерүе ансат булмады. Сатасын сатып беттек, артыгы юк ди. Ишетәсе дә килми. Ярый әле ике пот балавыз салып киткән идем. Шуның белән килеп булды тагын. Син каян кайтып киләсең? Сушилканы барып карадым. Мишен төзәтәләрме? Бүген бетерәләр. Бераз сүзсез бардылар, аннан Шәйхи абзый сорап куйды. Я, сессиядән соң халык арасында нинди сүзләр йөри? Әллә ни ишеткәнем юк, Шәйхи абзый. Атла иде, атла, диде Шәйхи абзый арыган атына йомшак кына. Ферма тирәсенә барып чыкканың юкмы? Барган идем дә, диде Сөләйманов, ләкин сүзен әйтеп бетермәде. Соң, шул. Сөләйманов юка иреннәренең шите белән генә елмайгандай итте. Хәзергә ул тирәдә йөрмәү яхшырак икән дип кайттым. Нишләп алай? Сөләйманов җавап бирергә ашыкмады. Аның әле ферма өендә булган вакыйганы, Нургалинең аны ничек әшәк итеп хурлавын бер кемгә дә сөйләгәне юк иде. Һәм сөйлисе дә килми иде. Ләкин Шәйхи абзыйдан яшереп калуны килештермәде. Ничек итеп кенә әйтергә, Шәйхи абзый? Диде ул авыр гына көрсенеп, һәм ферма өендә булган вакыйганы кыскача гына сөйләп бирде. Зарлану булып чыкмасын дип, ул Нургалинең нахак әйткән сүзләрен, ямьсез җикеренеп кычкыруларын мөмкин кадәр йомшартып сөйләргә тырышты. Һәм сүзен ярым шаярту белән Нургали абыйның начар төш күреп килгән вакытына туры килде ахрысы дип бетерде. Шулай да Шәйхи абзый эшнең асылда ничек булганын яхшы аңлады булса кирәк. Агарган куе кашлары аның җыерылып, кечкенә күзләре усалланып, кысыла төште. Ләкин ул бер сүз дә дәшмәде. Тик дилбегәсен генә каты тартып куйды.
Süleymanов az gына тынып барганнан соң, ферма мөдирен акларга теләгәндәй, ферманың бик мәшәкатьле чагы, азык хәле авыр. Менә шулар Нургали абзыйның нервысын бераз какшатып җибәргән булса кирәк, диде. Шәйхи абзый бу юлы да дәшмичә калды, үзенең яраткан кешесен ул сүгәргә теләми идеме, әллә аңа гаять хәтере калган идеме? Сüleymanов аңлый алмады. Аңа хәтта бераз авыр да булып китте. Ул үзе Нургалине күңеленнән кичерергә һәм аңа ашу тотмаска тырышса да, башкаларның ферма мөдирен гел генә кичереп, йомакайлап калулары белән килешүе аның өчен билгеле җиңел түгел иде. Колхоз идарәсенә килеп җиткәч, алар аерылыштылар. Шәйхи абзый колхозның завхозы Сиражины чакыртып алды да, аңа атын һәм йөген тапшырып, өенә кайтып китте. Бираздан чәй ичеп килгәч һәм идарәдәге кешеләр белән исәнләшкәч, ул иң элек дежурныйны фермага Нургали артыннан җибәрде. Аннан зур канцелярияның сул яклап такта белән бүлгән кичкенә ягына үзенең кабинетына кереп, тунын, бүреген салып белде. Түр тәрәзә каршындагы кичкенә өстәл артына кереп утыргач та, ул хисапчы Мусаны дәшеп алды. Шәйхи абзыйдан чакыру килгәч тә Нургали тизрәк идарәгә барырга ашыкты. Аның кәйфе бер юлы күтәрелеп киткән кебек булды. Ниһаять, Шәйхи абзасын күрә ул. Бу 2-3 көн эчендә иң якын кешесенең юк булып торуы күпме аның җанын борчыган иде. Менә хәзер ичмасам, рәхәтләнеп бер сөйләшү булачак. Артык зарланырга исәбе юк аның, әмма Шәйхи абзый булай да эшнең серен тиз төшенер. Нургали бер генә минутка өенә дә кирип чыкты. Мич алдында чуалган Миңсылу аны "Нигә булай бигиртә? Минем чәем дә әзер түгел әле", дип каршы алды. "Мин әйтеп чыгарга гына кирдем", диде Нургали кабаланып. "Без соңгарак Шәйхи абзый белән бергәләп кайтырбыз. Син шул вакытка табыныңны әйбәт кенә әзерләп тор. Баздан тузлы кәбестә дә чыгарып куярга онытма. Кайчанрак кайтырсыз соң? Озакламабыз." Өеннән ашыгып чыгып киткәч, Нургали кибеттән бер ярты баш аракы алып чыгу турында уйланды. Шәйхи абзасы белән аның ара-тирә яки үзендә, яки аларда аш алдыннан берәр йомыры эчеп, сөйләшеп утырган чаклары булгалы иде. Шуңа күрә председательнең гаеп итү ихтималы юк иде. Шулай да Нургали аның белән бергә кайткан чакта аракы артыннан кибеткә керүне килештермәде. Хәзер барышлый алып чыгуны уңайрак күрде һәм Сильпо кибетенә борылды. Кибеттә бер пычмакка җыелган 5-6 малайдан башка зурлардан бер кем дә юк иде. Малайларның берәрсе иптәшләрен көтүе белән ияртеп, конфет яки каткан прәннек алырга кергәндер инде. Хәзер барысы да куып чыгарганны көтеп, кибеткә кем кергәнне, кемнең нәрсә алганын авызларын күтәреп карап торалар. Сырма өстеннән ак халат, башына колакчын бүрек кигән сатучы Габделхай Нургалине бик куштанланып каршы алды. "Әйдүк, Нургали абый, әйдүк. Нишләптер бик сирәк керә башладыгыз әле?" "Эш парин", диде Нургали һәм кибетнең шүрлекләре өстеннән күз йөртергә тотынды. Габделхайның сары кирфекле, куянныкыдай аксыл күзләре Нургалиның ни өчен керүен тиз үк сизеп алырга теләп, аңа төбәлде. Кызыл чырайына елмаю катыш каушау билгесе чыкты. Ни хикмәттер, Габделхай да күп кенә кибетчеләр шикелле үк колхозның җитәкче кешеләреннән ихтыярсыз шүрли иде. "Бу шаршау һаман тора икән әле", диде Нургали түшәмгә камыт белән янәшә элеп куйган эре чәчкәле ефәк хатын-кыз халатына күрсәтеп. "Тора шул", диде сатучы халатка карамаска тырышып. "Менә сез, Нургали абзый, Миңсылу апага алып җибәрер идегез. Аны кисә Миңсылу апаң мине танымый башлар я." Габделхай киткелдәп куйды. "Таныр, алтынга мансагыз да таныр. Сезнең кебек ирне танымаска юләр." Ләкин Нургалиның сатучы белән мәзәк сөйләшеп торырга вакыты юк иде. Ул борылып малайлар төркеменә карап алды. Габделхай шунда ук эшне сизде. "Ягез әле малайлар, үкчәгезне күтәрегез моннан", дип кычкырды ул кулы белән ишеккә таба селтәп. "Кешегез, кеш, тизрәк булыгыз." Малайлар дөбердәшеп ишеккә ташландылар. Алар чыгып киткәч, Нургали: "Кая, бер ак башны бир әле", диде. Габделхай җәһәт кенә ярты литр аракыны алып, халат чабуы белән сөрткәләп, прилавкага куйды. Нургали аракыны эчке шалбар кесәсенә тыкты да 25 сумлык акча чыгарып бирде. "Сдачасына конфет үлчимме?" "Ярар, үлчә." Сатучы укмашып каткан тышсыз конфетны үлчәп, ящик кырыйннан кагаз йыртып алды да, шуңа төреп Нургалигә сузды. Нургали конфетны тун кесәсенә тыгып чыгып китте. Ул идарәгә барып кергәндә Шәйхи абзый бүлмәсендә берничә кеше утыра иде. Туры бүлмәгә узмыйча башта ул хисапчы Муса янында тукталды, ләкин телгә беткән Мусаның бу юлы эше бик тыгыз иде ахрысы.
Нургалигә күтәрелеп тә карамыйча, бары үзбәкчәләп: "Хуш килепсең", дип кенә куйды. Нургали аның тузган шәшеннән тотып, борыны белән өстәлгә бер-ике кат иеп алды. "Хуш килепсең. Яуширмәдән куарга кирәк сине, әнә кире пәргәнәгә кит." "Нимә өчен, әкәҗан?" "Үзбәк булганың өчен. Шул кадәр күңелеңә ошагач, ни пычагыма монда кайттың? Берәр үзбәк шибәренә өйләнер идең дә, шунда әкәҗан булып торыр идең." "Ай", диде Муса күзләрен йомып. "Үзбәкстан Багыстан ул, аның шибәрләрен күрсәң, хушыңнан язарсың. Кашлары карлыгач канатыдай, күзләре кара җимештәй, иреннәре ал чәчәктәй. Бер кашык су белән йотып җибәрерлек инде." Аннан ойнырга теләгәндәй ул башын селкеп куйды. "Ярар, Нургали абый, минем эш бик тыгыз." "Нишлисең? Менә Шәйхи абзый терлекләргә кирәк азыкның еллык расходын яңадан бер кат исәпләп чыгарга кушты. Кайбер азыкның, мәсәлән, бәрәңгенең терлек башына нормасын арттырып бирде." "Алай икән", диде Нургали һәм бүген күп нәрсәләр турында сүз буласын уйлап, председатель бүлмәсенә керде. Шәйхи абзый исәнләшкәч аңа утырырга урын күрсәтте. Нургали бүреген салып, тун изүен шишеп өстәл янына утырды. Шалбар кесәсенең бик шикле булып кабарып торуына бүлмәдәгеләр игътибар итмәсеннәр дип булса кирәк, ул аягын сузып җибәрде һәм тун шабуларын җыя төште. Бүлмәдә утыручыларның берсе өлкән ат караучы Бәдри абзый, икенчесе тимерче Садыйк абзый иде. Сүз язгы шәшүгә төшәр алдыннан атларны ялга кую турында бара. Нургали Шәйхи абзыйның ниндирәк кәефтә булуын алдан сизәргә теләп, аңа бик төбәлеп кенә карап торды. Ләкин председательнең җил суыктан бакыр төсенә кергән тирән сызыклы йөзе гадәттәгечә тыныч иде. Ул өстәлгә терсәге белән таянып, кырган шал башын акрын гына сыпыргалап, агайларны дәшми генә тыңлап утыра. Сүз инде ахырына җиткән булырга тиеш. Шәйхи абзый итләш калын кулын өстәлгә салып, кыскача гына йомгаклап куйды. "Менә шул, агайлар. Атларга полный ял. Минем рөхсәттән башка бер кая җигү юк. Төшкән какшаган дагаларны 3 көндә алыштырып бетерерсез. Сөйләштекме?" "Әйе, Шәйхелислам, сөйләшкәнчә булыр", диде агайлар. "Инде алайса, барыгыз, чәй эчәргә кайтыгыз." Агайлар торып Нургалигә бер күз ташлап, бүрекләрен кия-кия чыгып киттеләр. Алар тышкы ишектән чыгуга, Шәйхи абзый такта стена аша Мусага да кычкырып дәште. "Муса, бар булмаса син дә кайтып кил." "Бетерим дигән идем, Шәйхи абзый." "Килгәч бетерерсең." Нургали да урыныннан торды. "Ә син кая кузгаласың?" диде Шәйхи абзый аңа. "Нигә, безгә дә вакыттыр ич", диде Нургали җиңелчә гаҗәпләнеп. "Миңа гына кайтып сөйләшербез дигән идем, Миңсылуның чәе әзер." Ләкин Шәйхи абзый урыныннан кузгалмады. "Сиңа кайтсак, Миңсылу бар, миңа кайтсак, Хәбирә җиңгәң", диде ул такыр башын сыпырып. "Юк, монда гына утырыйк әле." Нургали билгеле Шәйхи абзыйның күздән күзгә генә сөйләшергә теләвен аңлады һәм үзе дә сүзне бетереп кайту яхшырак булыр дип уйлап алды. Ләкин ул кире утырырга өлгермәде, Шәйхи абзый урыныннан торды. "Әйдә әле алгы якка чыгыйк", диде ул үз бүлмәсен кысан күргән шикелле. Алгы якка чыккач, ул Нургалигә утырырга кушты. Нургали тун аша шалбар кесәсен капшап, ипләп кенә утырды. Теге хәерсезнең бөкесе бик алама, авызы түбән килеп саркый башлавы бар. Шәйхи абзый үзе утырмады. Нургали каршысына кыска аякларын айыра биреп басты да, куе кашларын җыерып, кечкенә кыйпылчыктай үткен салкын күзләре белән Нургалинең йөзенә туп-туры төбәлеп, берәү карап торды. Аннан акрын гына дәште. "Нишләп әле син, яхшыдан яман туган нәрсә, артың белән киртә җимереп йөрисең, ә?" Нургали аптырап китте, ләкин Шәйхи абзыйның ачуланып соравына бер дә шанасы килмичә, йылмайган булды. "Ничек алай киртә җимереп? Ферма өендә Сөләйманов өстенә яшәтәч төсле ошып кунуың нәрсә ул? Геройлык күрсәтмәкче булдыңмы ни? Мин кем янәсе? Сөләйманов бузау. Аның урынында булсам, күрсәтер идем мин сиңа геройлыкны." "Тукта әле, Шәйхи абзый, туктап торасы юк", диде Шәйхи абзый кинәт кычкырып. "Страмбу, авыл советы председателен фермадан куарга кем сиңа право бирде? Кем булдың син, ә?" Председательнең каплан шикелле бу кадәр кинәт ташлануыннан Нургали аптырау гына түгел, бөтенләй каушап төште. Каршы сүз әйтә алу сәләтен югалтып җибәрде ул. "Кемне куркытмакчы, кемнең исен китәрмәкче буласың, ә?" диде Шәйхи абзый шул арада кызганнан кызып, ярсудан хәтта аның муен тамырлары калкып чыкты. "Сессия түгел сиңа, председатель түгел.
Халык белән хисаплашу юк, кешеләр сүзенә колак салу юк. Бу ни эш бу? Халык сиңа әллә сарык көтүеме? Караны, булай дөньяга сыймас булсаң, арбадан ұшып төшкәнеңне сизми дә калырсың. Туктале, Шәйхи абзый, кем хисаплашмый, кем колак салмый, диде ниһаят Нургали тамам гаҗизлеккә төшеп. Шәйхи абзый аңа кисәк кенә бармак янап алды. Син минем күзгә төтен җибәрмә. Мин бит сине үтәдән үтә күреп торам. Кем имеш? Я, сессиядә кара янып, кем сөйләсә, шуңа кадалып утыруң нәрсә иде ул? Агайларга рәхмәт әйтү идем әллә? Җилбаш син. Күк күкрәгән өчен болытларга бармак янып маташасың, әдәм көлкесе. Нургали сизә, Шәйхи абзый артыгын әйтә, урынсыз каты әйтә. Ләкин аның сүзләрендә рәхимсез дөрестлек бар кебек. Югыйсә шундый якын кеше бу кадәр ярсып аны орышмас иде. Шулайда Нургалинең үзен бик аклыйсы килә. Чөнки аның үзе тойган дөрестлеге бар. Ул аңгыра бер малай түгел лабаса. Әмма гаҗәп хәл. Ул бөтенләй таркалып калды. Әйтерсең, Шәйхи абзый аның үзен үзе яклау ихтиярын бер юлы сындырып ташлады. Җитмәсә салкын аракы шешәсен гел тоеп торуы аңа үзен күпме азмы тыныч, батыр хис итәргә гаять кымаушаулы иде. Ахырда ул үз сүзенең кешенә чынлыгына ышанып бетмәгәндәй, кыюсыз гына әйтеп куйды. Шәйхи абзый, аңла әле, мин берәүгә дә каршы түгел. Мин бары дөрестлек кенә булсын дим. Ләкин Шәйхи абзый аның нинди дөрестлек теләвен алдан ук сизеп, тыңлыйсы да килмичә кулын гына селекте. Дөреслекне безгә әйтеп бирделәр, диде ул кырт кисеп. Фермабыз алама, әдәм рәтле доход китергәне юк. Колхозчыларга бер кружка сөт, сыңар бияләйлек йон бирә алганыбыз юк. Менә сиңа дөрестлек. Ну бит, Шәйхи абзый, ферманың хәзергедән күп начар вакытлары бар иде. Яуширмә халкы аны белә, ләкин сине дә мине дә аркадан кагып мактарга ашыкмый. Иртәрәк әле ди, эш көтә әле ул бездән. Алда торган эшләр тау кадәр. Сөләйманов сиңа акыллы киңәш бирде. Киләчәк турында уйларга кирәк. Нургали аскы иренен агартканчы тешләде. Шәйхи абзый кулларын артка куеп, түр тәрәзә янына китте. Һәм шуннан торып артына борылмыйча кырыгына. Бар, кайт, диде. Икенче булай кеше көлдереп, тилереп йөрүеңне ишетәсе булмыйм. Киләсе атнада правление җыям, шуңа әзер булып тор. Ниләр эшләргә уйлыйсың? Әнә сессиядә ишеткәннәреңнән чыгып, план төзеп китерерсең. Анысын инде кеше көлкесенә калмаган башка берәү эшләр, диде Нургали кара янып. Шәйхи абзый кинәт аңа таба борылды. Юк, син эшләрсең. Синнән сораячакбыз. Аның тавышыннан тәрәзә зыңлап киткән кебек булды. Һәм Нургали кинәт урыныннан кубып ишеккә ташланды. Өенә җиткәнче ул йөгерә-йөгерә кайтты. Урамда очраган кешеләр аның артыннан ни булган бу Нургалигә дип тукталып карап калалар иде. Нургалинең кешеләрдә эше юк. Сыртына каты чыбыркы төшкән яшь ат шикелле, ул ак-кара күрмичә шабуын белә. Йортының ишек алдына кайтып кергәч, ул иң элек капкасын нык итеп ябып куйды. Аннан кеше мазар юкмы дип тирә-ягына ялт-йолт каранып алды да, шалбар кесәсеннән аракы шешәсен чыгарып, койма буенда яткан зур ташка шелпәрәмә бәреп атты. Әмирхан Еники. Рәхмәт, иптәшләр. 8-нче бүлек. Һәр көнне сәгать 5-тән 6-дан да калмыйча турып фермасына йөгерә торган Нургалиебез бүген җылы түшәгеннән кузгалмады. Хатыны Миңсылу күптән сыерын савып кирде, мичен ягып уздырды, чәен хәзерләде. Ул кулларын баш астына салып, йомылмас күзләрен түшәмгә текәп ята бирде. Аяусыз бер сорау аның миенә шый булып кадалган иде. Нишләргә? Әйе, нишләргә? Гәрлек һәм ачу тойгысы аңа бары бер нәрсәне тукый. Фермадан китәргә, бүгеннән калмый китәргә. Бары китеп кенә ул үзенең кешелек дәрәҗәсен саклаячак. Дошманнарына горур бәйсезлеген күрсәтә алачак. Шуннан да туган атасыдай күреп йөргән иң якын кешесеннән дә шундый рәхимсез сүгү ишеткәч, китүдән башка аңа ни кала? Су ташучы әпкәли түгел бит ул. 2000 башка якын терлекләр өчен җавап бирүче кеше. Кемнең аны сүгә-сүгә хурлый-хурлый эшләтергә хакы бар? Ләкин
күпме генә ул үзен шушы уенда ныгытырга тырышмасын, күңеле төбендә дөрес эшлим дигән ышаныч туа алмый иде. Иң элек фермадан аерылуын күз алдына китерү белән аңа үзе дә, ияләшкән кешеләре дә, карап үстергән терлекләре дә гаять кызганыч булып китә. Ихтыярсыздан күңелен эчкәреп, җылыйсылары килә башлый. Бик газаплы була аңа шул чакта. Аннан акылының сәламәт бер ноктасы белән дигәндәй, мәсьәләнең җитдилеген аңлау һәм кешеләр алдында гына түгел, үз намусы алдында да җаваплылык тою аны кат-кат уйланырга мәҗбүр итә иде. Әгәр бүгеннән ферманы ташласа, мәсьәлә тирәнгә китәчәк. Каш ясыйм дип, күз чыгаруың да бар. Карт председательнең шундый ярсып, шундый көч белән "Юк, син эшләрсең, синнән сораячакбыз" дип әйткән сүзләре әле дә булса аның колагы төбендә яңгырап торалар кебек. Ләкин хурлык бит, хурлык. Бар да сине сүксеннәр, бар да сине гаепләсеннәр. Бар да хаклы, тик син бер үзең гаепле. Ничек бу булай? Бу каһәр суккан тиенне шишеп ташлар өчен генә булса да, фермадан китәргә кирәкмиме? Уйлый Нургалиебез, миләре авыртканчы уйлый. Ләкин һич кенә бер карарга килә алмый. Таш белән бастырып куйгандай ята да ята. Миңсылуның гомердә булмаган бу хәлгә сарыуы кайный булса кирәк. Идәнгә каты-каты басып йөри һәм әледән-әле урын өстенә күз кырые белән усал гына карап куйгалый. Кичә Нургалинең Шәйхи абзыйны алырга киткән җиреннән утка тыгып алгандай кара киеп кайтуы, кайткач телен йоткандай бер сүз сөйләшмәве аны артык гаҗәпләндермәде дә, борчымады да. Шәйхи абзасы таза гына эшкереп җибәргәндер. Ярар, таманга килер, тешлерәк булыр диде ул эшеннән һәм гадәтенчә бәйләнеп сорашып та тормады. Үзенчә ул аңа зиһенен җыяр өчен вакыт бирергә теләде. Шуңа күрә бүген дә озаграк ятуына сүз әйтмәде, ләкин ир кешенең һаман булса зиһен җыя алмыйча, күзләре белән түшәм бураулап ятуы, ниһаять аның ачуын китерә башлады. Ахырда түзмәде, кырыс кына әйтеп узды. Бүген май бәйрәме түгел, эш көне, торсаң да ярый. Нургали дәшмәде, хәтта селкенмәде дә. Гүя аңа түгел, стенага әйттеләр. Миңсылуга бу җитә калды, каршыгадай бер әйләнде дә карават янына ук килеп басты. "Тор әйдә, тор! Зимагур шикелле өйнең ямен җибәреп ятма!" Нургали тонык тавыш белән бары "Бәйләнмәле" дип кенә куйды. Ләкин Миңсылу бәйләнү генә түгел, бөтенләй кыздырып алып китте. "Уят дигән нәрсәң кайда, Бөтен кеше эштә. Шәйхи абзый караңгылы яктылы атын җигеп узды. Бригадирлар иртәнге шәйгә әйләнеп кайттылар. Син әзер шәйгә тормыйча, тур башында аунап ятасың, әдәм страмы. Берәрсе килеп керсә ни әйтерсең? Фермада кырыгышың кырылып ята, кешеләрең зарыгып көтә торгандыр. Тагын Закир ишеләр теленә керәсең киләмени? Әле җитмәдемени, аз булдымыни?" Нургали тирән ашыну белән нидер әйтмәкче булды. Миңсылу, аңла, бер кызып киткән Миңсылуны хәзер алай үзгәләнеп әйтү белән генә туктатып булмый иде инде. "Аңлыйсы да юк, сөйләп торасы да юк", диде ул кулын гына селтәп. "Тор да эшеңә кит, син эш кешесе." "Мин эшкә чыкмыйм." "Чыкмыйсың?" диде Миңсылу чын-чыннан ачулы гаҗәпләнү белән сузып. "Юк, җан кисәгем, чыгарсың. Мин сиңа коммунист башың белән рисуай булырга ирек бирмәм. Тотам да хәзер үк өстеңнән Дускаевка барам." Һәм ул кисәк кенә борылып ишеккә үк китте. Нургали юрганын тибеп ташлады да урыныннан сикереп торды. Ис киткеч ачуы кабарды аның. Тешләрен шыкырдатып, кулларын йодрыклады һәм шидәге киемнәренә ташланды. Бер мәлгә агарып ук киткән Миңсылу өстәл янына килеп шәй ясарга тотынды. Бераздан гади, сабыр гына "Кил, берәрне эчеп кит", диде. Нургали дәшмәде, ашык-пушык кына киенде дә, битен күзендә юып тормыйча чыгып йөгерде. Юл буенча ул ярсып, авыз эченнән нидер сөйләнеп барды. Хатыныннан да тынычлык юк. Менә кая китте эшләр. Юк, булмый булай. Барысына да нокта куярга вакыт. Бүген үк партбюрога гариза язып бирәчәк ул. Яки кешене сүгүдән, аның эшен юкка чыгарудан, аңа аяк шалудан туктыйсыз. Яки инде бигайбә сау буллашырга рөхсәт итәсез. Әйдә, башка берәү эшләп карасын. Сөләймановның бажасымы, кемнең дә булса кайнагасымы, барыбер. Башка берәү бәлкем ферманы сөт күленә әйләндерер.
Ул эшләмәде түгел, эшләде. Кырылып битеп барган ферманы аякка бастырып бирде. Хәзер кадерне белмәсәгез дә, бер килеп исегезгә төшәр әле. Шундый ярсу катыш әрнүле уйлар белән Нургали ферма капкасыннан килеп керде. Һәм 5-10 минутта үтмәгәндер, ферма эше ургылы баккан елга кебек аны үз эченә бөтереп алып кереп тә китте. Гариза ул көнне язылмады. Икенче, өченче көнне дә язылмады ул. Һәм бер кайчанда языласы юк иде аның. Чөнки Нургали өчен утырып гариза язуга караганда, тауга үгез күтәреп менгезү җиңелрәк иде. Һәм менә Буратна инде Нургалибез бер караңгыдан икенче караңгыга чаклы тун изүен шишеп, бүреген куе чәчләре өстеннән артка этәреп, бер кемгә тынычлык бирмичә, киң ферма ихатасының язгы пычрагын су үтмәс таза итекләре белән таптап йөри. Вакыты нинди бит әле? Көндә 3-4 сарык бәрәнли берәр сыер бузауламыйча калмый, дуңгызлар дистәләп бала китерә башладылар. Яш үршемгә урын җитми башлады. Сарык, дуңгыз абзарлары бик тыгызланып китте. Тирлекләр арасында берәр ширнең кинәт калкып чыгу куркынышы туды. Җитмәсә, бөтен дөнья эреп суга әйләнеп бара. Абзар эшләре пычрак, юеш, кешеләр чистартып өлгермиләр. Тынгысыз яз тудырган һәм бер юлы килеп тыгылган һәр төрле эшләр үстенә тирлекләрне ашату, карау да көннән-көн арта, катлаулана бара. Азык кытлыгы, ашыгыш чаралар күрүгә карамастан, муенга ташланган бау кебек, ферманы һаман әле буып тора. Кыскасы, эш муеннан, мәшәкать баштан ашкан. Һәм Нургалигә шул кирәк тә иде. Яңадан аңарда искиткеч дәрт уянды. Яңадан ул бөтен яуширмә халкына үзенең кем, нинди эшче булуын исбат итәсе килү теләге белән яна башлады. Бигрәк тә аның колхоз терлекчелеге алдында торган бурычларны Сөләймановтан бер дә ким аңламавын күрсәтәсе килә иде. Ферма бай булырга тиеш. Точка. Ничек итеп, нинди юллар белән моңа ирешергә? Вакыт кына бирегез. Ул Нургали анысын да табар, күрсәтер. Тик бер генә нәрсә хәзер аның күңелен борчып тора иде. Ферма кешеләре белән аның арасы ничек булыр? Бик табигый буларак, ул сессиядан соң ферма кешеләренең барысы булмаса да билгеле бер өлеше миңа аркалары белән борылыр, буйсынудан чыгар, кайберәүләр бәлкем каршы коткыда алып барырлар дип уйлады. Һәм шундый хәл сизелә калса, аны шул минутта ук рәхимсез рәвештә тамырыннан йолкып атар өчен ул үзен алдан ук көйләп тә куйды. Һәр кемгә сынау күзе белән карый торган булды. Эш кушса, старшиналарча кыска, коры итеп кушарга тырышты. Аз гына сүз кайтарып маташучы булса, хәзер кабынып китәргә торды. Ферма кешеләре Нургалинең шул хәлен әллә күрмичә, әллә күрсәләр дә юри игътибар итмичә, нәкъ элекке шикелле үз эшләрен эшләп йөри бирәләр иде. Олы яшьтәге апайлар үзләрен элеккечә бик сабыр тоталар, хуҗалары әйткәнне сүзсез генә тыңлыйлар. Эшләрен ашыкмыйча, ләкин җиренә җиткереп эшлиләр. Яшьләр исә берни булмагандай шаулыйлар, көләләр, Нургали абый дип аның тирәсендә бөтерелеп йөриләр, һәм ул ни кушса, шуны элеп алып, эшләп ташларга әзер торалар. Менә әле алар нәкъ өмәдәге шикелле дәррәү тотынып, бер көндә абзар түбәләреннән карларны көрәп төшерделәр. Ишек төпләренә җыелган суларны агызыр өчен канаулар йырдылар. Өем-өем яткан пычрак кар, бозларны үгез җиккән чаналарга төяп, яр астына илтеп аудардылар. Икенче көнне барлык эре тирлекне ихатага чыгарып, каты себерке, ишкән салам белән кыш буена утырган пычрак тузаннарыннан чистарттылар. Кайбер арык сыерларның сыртларына оялаган украларын бармаклары белән сытып чыгардылар. Аннан абзарларның эшләрен тазартып, ишек тәрәзәләрен ачып җилләттеләр. Тирлекләрнең асларына түшәр өчен саламны үзләре барып, якындагы искерттән бау яки аркалык белән күтәреп алып кайттылар. Фуражер Фәттахның кешеләре саламны азык өчен дә чакташып өлгертәләр иде. Бу көннәрдә ферма ихатасында нишләптер Сөембикә дә ешрак күренә башлады. Хәйраның үзенә күрә сылтавы бар иде. Фермага каршы аръякта гына аның яшелчә җирләре ята. Менә ул 3-4 чана белән килеп ферма тиресен шунда ташта иде. Ләкин ни хикмәттер, Сөембикә үз чаналары янында булудан бигрәк сыер саучылар, сарык, дуңгыз караучылар тирәсендә күбрәк чуала. Әле бер төркем, әле икенче төркем хатын-кыз уртасына басып, нидер сөйли, шикле кешедәй як-ягына каранып ала. Әледән әле кара чәчен шәле астына сыпырып куя. Хатыннар көрәк сәнәкләренә таянып, аны дәшми генә тыңлап торалар. Инде Нургали килгәнен күреп калсалар, шунда ук таралышалар. Сөембикә туп-туры Нургалигә каршы килеп,
ләкин тукталмыйча, хәйләкәр генә елмайып узып китә. Нишләп йөри бу хатын? Сөләймановлар сүзен сөйләп кыт-кыт аратып йөрмиме дип борчылып уйланды Нургали. Ниһаять, аның Сөембикәгә ачуы килә башлады. Һәм бер көнне аны туктатып, кырыс кына сорап куйды. Нинди ул бетмәгән сүзең бар минем апайлар белән, ә? Бар инде, диде Сөембикә елмаюын кулы белән яшерергә тырышып. Юк, ачык әйт, лекция укыйсыңмы син аларга? Әллә гайбәт сатасыңмы? Сөембикә Нургалинең күзләренә җитез генә карап алды, елмаюы аның шунда ук сүнде. Курыкма, синең гайбәтеңне сатмыйм, диде ул башын чиеп һәм китеп тә барды. Ачуландырдым киленне. Их, җилбаш мин, дип ихтиярсыз ашынып калды Нургали. Кешеләр белән әдәм рәтле сөйләшә белмәвенә аның үз-үзенә шынлап ачуы килде. Бигрәк тә Сөембикәгә карата мондый дорфа булмаска кирәк иде. Үзе ул бригадир хатын, шуның өстенә партбюро члены. Нургалигә бер кайчанда зарары тигәне юк. Эшсез буталып йөрми бит, хатын-кыз арасында нинди сүз булмас. Аңа ир кешегә ни өчен вакланып торырга кирәк иде. Һәм бу сөйләшүдән Нургали йөрәгендә тагын бер шырпы утырып калды. Ләкин бу сөйләшүнең аңа зур гына файдасы да тиде. Кешеләр белән сөйләшкәндә инде ул кара бөркәнчеген аша төшеп, яктырак йөз, йомшаграк тел белән сөйләшә башлады. Әмирхан Еники. Рәхмәт, иптәшләр. Бер көнне Нургали бузау караучы Саҗидә апаны янына чакыртып алды. Озак көттерми, башына яулык өстеннән бүрек кигән, иске бишмәт өстеннән күкрәкчәсез алъяпкыч бәйләгән шандыр гәүдәле, озынча ак чырайлы Саҗидә апа тавышсыз гына килеп керде. Һәм бусагадан узмыйча тукталды. Нургали аны күрү белән кулын сузып, "Әйдә, Саҗидә җиңги, якынрак уз", диде. Саҗидә апа идәнне пычратмаска теләп аяк астына карап алды да, бер-ике генә атлап стена буендагы скамьяга утырды. Нургали сүзне аның үз хәл-әхвален сорашудан башлады. "Я, Саҗидә җиңги, эшләрең ничек?" "Нинди эш турында сорыйсың, Нургали?" диде Саҗидә апа тыныч кына. "Хәлең ничек, саулык, тормыш" дип соравым. "Шөкер әле, зарланыр урын юк кебек хәзергә." "Икмәгең бармы?" "Бар әле. Яңага барып җитәрлекме?" "Җитсә кирәк." "Алай, ярый", диде Нургали бармаклары белән өстәлне шакып. "Җитмәсә әйтерсең, рәтләрбез." "Рәхмәт яхшы сүзеңә, Нургали. Иншалла мохтаҗ булмабыз." Саҗидә апа җиңел генә сулап куйды. "Әдәм баласы үзе дә җаен таба. Тик менә бичара хайван гына кеше кулына карап тора. Әдәм баласы үзенә генә түгел, әнә шул кулына карап торган хайваннар өчен дә җаен табарга тиеш", диде Нургали нигәдер тавышын күтәрә төшеп. Саҗидә апа дәшмәде, бары яшьләнебрәк турган зур соры күзләрен җиңеше белән сөртеп алды. "Борчылма, Саҗидә җиңги", диде Нургали һаман дәртләнә барып. "Быел авыррак булса да, кышны чыгып киләбез. Алдагы ел өчен азык хәзерләү хәстәренә язга аяк басу белән үк керешербез. Бүтән булай тилмереп утыру булмас. Шуны әйтергә кирәк." Нургали азык мәсьәләсен күңеленнән катгый рәвештә чишеп куйган иде. Азык булырга тиеш кенә түгел, хәтта уйлана торгач аның хыялында тау-тау өйлеп ята иде инде. Ничек итеп ул бу муллыкка ирешер, анысы икенче мәсьәлә. Ләкин булачак, бу кадәресе бәхәссез. Чөнки азыксыз ферма мөдире булуны ул хәзер күз алдына китерә алмый иде. "Сине чакыруым шуның өчен иде, Саҗидә җиңги", диде Нургали ниһаять төп мәсьәләгә күчеп. "Без бузауларны карап үстерүдә кайбер яңалыклар кертергә булдык. Әйе, моннан соң сөтле сыерлардан туган бузауларны аерым тәрбияләүгә күчәбез." Саҗидә апа Нургалинең бу сүзләрен бик кызыксынып тыңласа да, тагын дәшмичә калды. Чөнки ул моның кебек фәлән итәбез, төгән итәбез дип гомуми рәвештә әйтелгән сүзләргә җавап бирә белми иде. Күп ишетте ул булай сөйләшүләрне, ләкин үзе яше узганга күрәме өйрәнә алмады. Нургали Саҗидә җиңгәсенең шул хәлен сизгәндәй, аз гына тынып торды да туп-тура әйтеп бирде. "Син күптәнге тәҗрибәле караучы. Менә нәселле бузауларның барысында сиңа җыеп бирәбез. Яхшы тәрбиялә, сөтне шәлләмә, гарык булганчы эчсеннәр." Мондый көтелмәгән буйрыктан, бигрәк тә сөт мәсьәләсендә бу хәтле юмартлык күрсәтүдән Саҗидә апа аптырый калды. Югарыдан берәр кагаз килде микән әллә дип тә уйлап алды. Беравык Нургалигә чынлап әйтәме бу дигән төсле сынап карап торды да, кыюсыз гына сорау бирде.
Кім шулай нәсіллі бұзауларыны айырым қарарға, сүтні жәлләмәске қошасың? Нурғали қырт кесіп кенә менә мин қошам демекші болған еді де, өзі дә сизмәстән ірігіне фән қоша, деп қойды. Саҗидә апаға фәннің мұнды юмарт болуы билгілі шады. Фән бик хикмәтлі нәрсә инде ул, көп сірләрін ашып бирә білә. Тик менә Саҗидә апа тирәсеннән ул фән дигәнебез ерактарак йөри шул. Яуширмә якларына фән ияләренең бер дә килеп шыққаннары юк. Килеп шықсалар, Саҗидә апаның да сорашыр нәрсәсе табылыр иде. Әйтик, менә бозауларның эше китә башласа нишләргә? Шул турыда аның бик беләсе килә. Ветсанитар Галләм абзыйдан сорасаң, ул да кулларын гына җәя. Имештер бер дарумы, нәрсәдер салып әшиткән сөт файда итә икән дә, тик аның шул даруы юк ди. Шулай да Саҗидә апа үзе сынап караган бер нәрсәне Нургалигә әйтергә булды. Бузауларга катык та килешә икән. Катык? Әйе шул. Ике бузавымның эше китә башлаган иде. Нишлим икән булар белән дип йөргәндә исемә төште. Ниндидер прошук салып әшиткән сөт килешә дип ишеткәнем бар иде. Тукта әле, мин әйтәм, катык ничегрәк булыр икән дим. Катыкны да бит сөттән ойтабыз. Шуннан бер шүлмәк катык китереп бузауларыма тугып бирдем. Яратып шүмерделәр мискеннәрем. Бер эшердем, ике эшердем. Худаның хикмәте, рәтләнделәр, эш китүләре бетте. Нургали шактый гаҗәпләнеп бераз вакыт Саҗидә апага сүзсез генә карап торды. Саҗидә апаның ак йөзендә һаман шул юаш тыйнаклык, бер дә әллә ни уйлап тапкан кеше кыяфәте юк инде үзендә. Алай, диде Нургали урындыгы өстендә кыймылдап. Может, катыктан булмагандыр ул эшләре төзәлү, мин әйтәм. Катыктан икән шул. Мин Хәдичә белән Мәстүрәгә әйткән идем. Алар да биреп караганнар. Төзәтә ди. Кара әле, Саҗидә җиңги. Нишләп син аны миңа әйтмичә йөрисең? Нәрсәсен әйтәсең? Саҗидә апа алъяпкыч итәген күтәреп авызын сөртеп алды. Җиңгинең бу ваемсызлыгы Нургалине хәтта бераз кыздырып та җибәрде. Үзең беләсең, Саҗидә җиңги, бузаулар арасында эш китү еш була торган нәрсә. Әгәр синең катыгың килешә икән, без бит аны тәпән-тәпән оята алабыз. Шулай түгелме? Анысын үзең кара инде, Нургали. Мин белгәнемне әйттем. Ярар, китим әле. Бузауларым көтә торгандыр. Ул урыныннан торды, алъяпкычын рәтләп, түшен сыпыргалап куйды. Нургали аның эштән озак аерылып торырга яратмаганын белә иде. Шуңа күрә артык кыстамады. Шулай, Саҗидә җиңги, мин әйткәнчә эшләрбез инде. Бузауларны җыеп Галләм абзый сиңа бирер. Бу катыгың өчен рәхмәт. Саҗидә апа кыюсыз гына елмайды. Рәхмәт әйтерлек нәрсәме соң? Как же? Ферма турында кайгырту бит бу. Шунда эшләгәч кайгыртмыйча ни? Бар да кайгырта. Шулай диде дә Саҗидә апа Нургалине шактый гаҗәпкә калдырып чыгып китте. Нургалинең гаҗәпләнеп калуы табигый иде, чөнки әлеге кешеләрем миннән йөзләрен борырлар дип, йөрәген борчып торган шик менә хәзер урынсыз булып чыкты. Хәер, бер Саҗидә апа белән генә эш бетми бит әле. Башкалар, бигрәк тә яшьләр ничегрәк соң? Икенче көнне Нургалине ферма ихатасында бер төркем сыер савучы кызлар урап алдылар. Барысы бер юлы шаулашып, алар «Әйдәле, Нургали абый, әйдәле!» дип култыгыннан эләктереп, аны ферманың артқы киртәсе буена алып киттеләр. Нургалинең «Нишлисез, кая илтәсез нояннар?» диюенә каршы җавап бирмичә, көлешә-көлешә җилтерәтеп илтәләр генә. Ни булган бу кызларга? Әллә киртә буенда хәзинә тапканнармы? Барысының да йөзләре яна, күзләре яна. Әзифа буйлы җиңел сөякле Кәримә алдан ошып кына бара. Кечкенә кара итекләре әйтерсең җиргә дә тими. Киртә буена килеп җиттеләр, кызарып пешкән кызларыбыз тирән итеп бер суладылар, аннан араларыннан иң шаясы Җиһан кулын алга сузып күрсәтте. Нургали абый, менә бу җир күпме булыр? Ничек күпме булыр? Ничә гектар булыр дим? Киртә буеннан башланып киткән һәм тарая барып, елганың тауга якынлашкан тиңгелендә кызыл ярга җитеп беткән бер тигез тугайлык иде бу. Тау белән елга арасында яткан тар гына бер мәйдан булганлыктан, ул елын-елда буш кала һәм җәен анда ферма бузаулары гына йөри торган иде. 2 гектардан да ким булмас, диде Нургали бераз шамалап торып. Нигә кирәк булды әле ул сезгә? Беләсеңме, Нургали абый, диде Җиһан, башка берәү әйтеп өлгермәсен дигәндәй ашыгып. Без бу җиргә кабак утыртмакчы булабыз. Кемнәр ул сез? Менә без инде сыер саучылар. Аңлап җитмим, диде Нургали иң башын җыерып. Нәрсә, колхоздан үзегезгә өстәмә җир алмакчы буласызмы? Җиһан кулын селтәп куйды. Озын буйлы Тәскирә хәтере калгандай сузып әйтте. Юкла инде. Нишләп үзебез өчен булсын? Ферма өчен. Ферма өчен.
Әйе шул. Кем сезгә ферма өчен кабак утыртырга кушты? Берәү дә кушмады, без үзебез. Нәрсә үзегез? Ниһаять Кәримә уртага кирип сүзгә кушылды. Туктагыз әле кызлар, мин генә әйтеп бирим, әйбәтләп кенә. Бары да тынып калдылар. Кәримә йомшак ягымлы тавышы белән гадәттәгечә каушабрак, шунлыктан ахры кызлар аны сүзен бүлмичә тыңларга өйрәнгәннәр иде. Сөйләргә кереште. Менә нәрсә, Нургали абый. Без, сыер савучылар, үзара сөйләшеп, шушы буш яткан җиргә кабак утыртырга булдык. Җәй көне безнең буш вакытыбыз була, без кабакны карап үстерә алыр идек. Суда яныбызда гына, сыерларыбызга менә дигән өстәмә азык булыр иде. Димәк, үзегез карый торган сыерлар өчен үстермәкче буласыз. Әйе шул, сыерларыбыз өчен. Нигә кабак? Бүтән нәрсә түгел. Әйтик, шөгендер, кәбестә. Бу бит мал йөргән, тирисләнгән җир. Сөембикә апа әйтә, монда ди менә мондый кошак җитмәс кабаклар үсәр ди. Ул безгә орлыгында бирергә булды. Алай икән, диде Нургали мыегын сыпыргалап. Ниятегез яхшы кызлар, тик шулай да уйларга кирәк. Я, нәрсәсен уйлап торасың тагын, диде Җиһан сабырсызланып. Ашыкма, аппагым. Кызлар дәррәү генә көлешеп алдылар. Чөнки Җиһанның зур түгәрәк бите көйгән сөт өстедәй гаять кара тутлы иде. Хәер, кызының моңа хәтере калмады, вакыты андый түгел. Аннан Нургали абыйсының юри көлеп әйтмәгәнен күреп тора бит ул. Нургали кызларның көлүенә ничек тә игътибар итмәскә тырышып, сүзен әйтергә ашыкты. Мине менә нәрсә шикләндерә. Кабакны утыртуын утыртырсыз, карап үстерергә чыдамыгыз җитәрме? Бу бит үзегез теләп алган өстәмә эш, тора-бара кул селтәмәссезме дим. Кызлар бер тавыштан кайсы үпкәләгәндәй булып, кайсы ихлас күңелдән ышандырырга тырышып, шауларга тотындылар. Инде Нургали абый, кемгә саныйсың син безне? Шын, балачага түгелләбез. Аллам сакласын, ташлар булгач, тотынмыйм да мин аңар. Үзегез бездән сөт сорыйсыз, үзегез? Нургали кулларын күтәреп, бал кортларын кугандай селки башлады. Я, бетте кызлар, сез дигәнчә булыр. Рәхәтләнеп үстерегез. Менә рәхмәт, Нургали абый. Борчылма, Нургали абый, без әле бу эшкә ярышып тотынырбыз. Кызлар шаулап тынгач, Нургали шулай да сорамыйча булдыра алмады. Сөембикә алайса кабак шәп үсәрде икән, нигә ул үзе үстермисең? Нургали янында янәшә үк басып торган Кәримә ахрын гына әйтеп куйды. Сөембикә апа әйтә, ферма күршесендә мин бакча тота алмыйм ди. Бу бик аңлаешлы иде, ләкин Нургалигә Кәримә сүзләренең икенче бер мәгънәсе дә бар кебек тоелды. Ул кызлардан аерылып, бер читкәрәк китеп уйланып торды да, ферма өенә таба борылды. Китешли тагын. Ярар кызлар, сезнең бу яхшы ниятегезне мин председательгә дә әйтермен, диде. Кызлар куанышып, Нургали абыйларны озатып калдылар. Әйт, Нургали абый, Шәйхи абзый да шикләнмәсен, үстерербез. Кабак сөтне арттыра диген үзенә. Нургали ферма өенә кайтып кергәч тә тун кесәсеннән урталайга бүкләп салган юка дәфтәрен чыгарып өстәлгә ташлады. Аннан бүреген артка этәреп, тирләгән битен кул яулыгы белән сөрткәләп, өстәл артына кирип утырды. Папирос чыгарып кабызгач ул юка дәфтәрен ачып карандаш белән язып куйды. 11. Ферма артында яткан буш җирне файдаланырга кызлар тәкъдиме. Кабакмы, шөгендерме, кәбестәме утыртырга. Агроном килеп чыккач, аның белән сөйләшергә. Аннан уйланып торып өстәде. Сөембикә белән дә сөйләшергә. Нургали бу дәфтәргә соңгы көннәрдә әнә шулай кешеләрдән ишеткән яки үз башына килгән яңа эшләрне язып бара иде. Исәбе аның үзенчә ферманың хәлен яхшырту өчен конкрет чаралардан торган зур программа төзү иде. Һәм тун кесәсендә йөри торган бу дәфтәргә тагын менә нәрсәләр язылган иде. Беренче, саламны үзлегеннән парландырып ашатырга, югыйсә сыерлар коры саламның бер дә тәмен тапмыйлар. Икенче, сөтен арттыра барган сыерларга азык бирүне дә арттыра барырга. Кәримә үзенең алмасына шулай бирә башлаган икән, хәерсез кыз әйтми дә. Өченче, болынлы газ, пешән кыш чыгарга җитми, так что бәрәңге, тамыр азык мәйданын арттыруны идарә алдына куярга. Дүртенче, аннан зеленый подкормканы күбрәк булдырырга, борчак белән солыны я булмаса Вика белән солыны бергә кушып чәчәргә кирәк икән. Бер көнне Кызыл Маяк колхозының завфермасы Хөснуллин сөйләп торды. Башакланмас борын яшел кие шабып ашатсаң, сыерларың прәме пух итеп йөриләр ди. Бишенче, кайбер колхозларда пешәнне тузлап кибәнлиләр икән, шәрүдән саклый ди, терлек бик яратып ашый ди, зоотехниктан әбизәтелне сорашырга. Алтынчы,
Сиражиның якасыннан алырга, салам кискешкә мотор тапсын. 7. Страм 100 адым елгадан суны мишкәләп ташыйбыз. Председатель алдына кабыргасы белән куярга, быелдан калмый фермада водопровод, автопоилка булсын. 8. Бу дуңгызларны сарыклардан обязательно айырырга. Дуңгызлар өчен абзарны юлның аръягына, тау итәгенә чыгарып салдырырга кирәк булыр. Кәпәш борыннар тик тауны сөрсеннәр. 9. Катык серьезный мәсьәлә. Сорашырга кирәк, түлке кемнән сорашырга? Көннән-көн Нургалинең бу язмалары арта бара. Кайберләрен ул гамәлгә ашыра да башлады инде, ләкин күбесе киләчәктә үтәләсе эшләр әле. Бу турыда уйланганда ул ихтиярсыз кешеләр белән киңәшү, аларның ярдәме кирәклеген сизә иде. Шундый минутларда аның колхоз җитәкчеләре белән бозылышып бетү өчен аеруча эче пошып куя торган иде. Менә 2 көннән бирле инде Сөембикә дә фермада күренми. Чынлап ук ачуланды микәнни? Әйе, аның өчен бар ышаныч хәзер ферма кешеләрендә. Куанычлы хәл, ул алардан күпме генә шикләнеп йөрмәсен, алар әнә ничек аңа үз итеп карыйлар. Ферма турында нинди кайгыртучанлык күрсәтәләр. Нидән икән бу? Һәм көтелмәгән кечкенә бер вакыйга Нургалинең күзен ачты. Сарык караучы Хәдия Нургалигә яңадан эшкә алуын сорап килде. Укучы хәтерлидер. Сессия булып узган көннең иртәгесендә Нургали Хәдияне бер сарыгын үгездән сүздергән өчен фермадан куган иде. Кызы елап идарәгә, Шәйх Ябзыйга да барган икән, ләкин председатель аны урышып кире Нургалигә җибәргән булса кирәк. Кыз моны үзе әйтеп ташлады. Нургали аңардан: "Я, шуннан Шәйх Ябзый сине кире алырга куштымы?" дип сорагач, кыз башын иеп шактый дәшми торды. Ләкин ул хәзер алдаша алмый иде инде. Ахырда шак ишетелерлек итеп кенә: "Юк, алай дип әйтмәде", диде кызый. "Нәрсә дип әйтте соң?" "Нургали абыеңның үзеннән сора дип әйтте." Һәм кызый елап та җибәрде. Нургали кызны жәлләде, ләкин юри кыры булырга тырышып: "Ярый алайса, бар, эшлә. Тик моннан соң авызыңны ачып йөрмә", дип узатты. Бу кичә булды. Бүген төшке шәйдән әйләнеп килгәч, ул сарык караучылар янында булырга теләп, Хәдиягә дә бер күз төшереп аласы килә иде, туры ихатаның түренә абзарлар янына узды. Сарыклар абзарының ишеге төбенә килеп җиткәндә генә, эчке якта берничә хатын-кызның нидер сөйләшеп торуларын ишетеп алды. Ихтиярсыздан тукталды һәм иелә биреп, яртылаш ачык ишекнең тупса ярыгыннан эчкәре карады. Нәкъ ишек турысында гына берничә сарык караучы кызлар һәм Кәримә Хәдияне урап алганнар да нәрсәдер турында аның белән сүз көрәштерәләр. Нургали бераз колак салып тормыйча булдыра алмады. "Син каян ишеттең аны?" дип кызларның берсе Хәдиядән катыгына сорап куйды. "Каян ишеттең?" диде Хәдия үчекләп. "Анысы сиңа нигә кирәк? Беләсең килсәне, урамга чык та сораш, бөтен авыл сөйли." "Бөтен авыл сөйләмәс", диде кырт кисеп әлеге сорау бирүче кыз. "Сөйләсәм менә синең кебек Нургали абыйны күрә алмаучылар гына сөйләр." Хәдия зәһәрләнеп башын селкеп куйды. Алай икән." Кичә генә елап килгән кызның бүген шундый чаяланып китүе Нургалине чынлап гаҗәпләндерде. "Иштәсегез килсә, алайса әйтим", диде Хәдия кызларны юри үртәргә теләгәндәй кукрайып. "Сиражи абый Дускаевның үз авызыннан ишеткән. Нургалинең көннәре санаулы, тиздән җыелыш ясап аны фермадан алып ташлыйбыз" дигән. Кәримә үзенә һич хас булмаган рәвештә нечкә тавыш белән кычкырып ук җибәрде. "Ялган! Ышанмагыз, ялган бу! Сөембик апа килеп безгә сөйләп китте. Нургали абыйны фермадан алу турында сүз дә буласы юк. Гайбәт ул. Сез ышанмагыз ул гайбәткә", диде. "Дускаев абый үзе шулай дип әйтергә кушкан ләбаса." Сарык караучылардан бер базык, таза, ирләрнекедәй калын тавышлы яшь хатын шунда ук Кәримәгә кушылды. "Шулай булмый ни. Нургали абый кебек ферма өчен янып киеп йөрүче кешене табасы бар әле." Сессиядә хуриттеләр бит үзен. "Хәдия", диде Кәримә ашынып. "Ничек телең бара шулай дип әйтергә? Сессиядә бит Нургали абыйны начар кеше дип әйтүче булмады. Нигә ялган сөйлисең? Сөембик апа әйтә, сессиядә сөйләнгән сүзләр барыгызга да тия. Бер Нургали абый гына түгел, барыгыз да тырышып эшләргә тиешсез", ди. Әнә ничек бит ул? Калганнар да шаулашып нидер әйтә башлаганнар иде, ләкин әлеге таза хатынның калын тавышы тагын барысының сүзен бер юлы басты. "Нигә шуңа сүзәрәм итеп торасыз, кызлар? Хәдияне беләбез бит инде. Нургали абыйна рәхмәт әйтәсе урында фермага килеп керергә өлгермәс борын аның яман атын сатарга тотынды. Мин булай уйлыйм, кызлар. Хәдиянең колагына нык кына киртеп куйыйк.
Әгәр сарыкларын әйбәтләп карыйсы урында ялган таратып ара бутап йөри икән, Нургали абыйдан үзебез сорап фермадан кудырабыз. Шулай түгелме? Шулай. Җитәр, безгә кымау шаулыйсы булмасын, диештеләр кызлар бер тавыштан. Хәдия агарып ук китте. Бер юлы мискенәеп, ишетелер-ишетелмәс нидер әйтеп акланырга тотынды, ләкин Нургали артык тыңлап тормады. Акрын гына чигенеп, абзар буйлап китеп барды. Гаҗәеп бер дулкынлану аны биләп алды. Ялгыз булырга, тынычланырга кирәк иде аңа. Һәм ул, кешеләр күзенә артык күренмәскә тырышып, ферманың арткы капкасыннан кырга чыгып китте. Җәен терлекләр салган тар сукмак белән аяк астына карап кына сөзәк тау башына күтәрелде. Сукмак буенда кардан ычкынган былтыргы әрем, тәмлекәй сабаклары баш күтәреп маташалар. Менә тау битләрендә җир ачылуга иң беренче булып калка торган бүтәкә үләне ширегән үләннәр арасыннан чыгып килә. Әйе, бар да терелә, үләннәр дә, кеше дә. Дөрестлек кояш нуры кебек икән ул. Кояш нуры кебек күз алларын яктыртып җибәрә икән. Ах, валлаһи, Дускаев аның яклаучысы булып чыкты. Сөембикә, кечкенә кара күзләре белән аңа хәйләкәр елмаеп караган Сөембикә, ферма кызлары тирәсендә аның кайгысын кайгыртып йөргән икән. Ә кызлар, рәхмәт төшкерләре, үзләренең саф, кешелекле йөрәкләре белән аның өчен, ферма өчен, эш өчен янып кияләр икән. Ә ул тиле күпме кара сөремен кыйып, алардан шикләнеп йөрде. Рәхәт һәм оят. Тау башына менеп җиткәч, Нургали башын артка ташлый биреп, дымлана төшкән күзләре белән авылы өстенә берәү карап торды. Юш түбәләр, көзгә уйнаткандай кояштан шагылып куйган кечкенә тәрәзәләр, озын кылгаларда сыерчык оялары, бәрәңге бакчалары буйлап көрт астыннан чыгып килгән кара читәннәр, берәрсенең мунчасы тузгыткан зәңгәр төтен, никадәр таныш һәм җанга якын бу күренеш. Анда ферма, анда миләш артына яшеренгән аның өе, анда идарә, клуб, мәктәп, ясле, радиоузел, гидростанция, анда һәр тумыш көн тапталган сукмаклар, анда көн сайын кабатлана торган өмет куанычлар, яки эш пышу борчылулар, анда ниһаять бер үк суны эчеп, бер үк һаваны сулап яшәүче, бер-берсеннән башка тора алмас һәм бер-берсенә тынычлык бирмәс кешеләр. Юк, анда янмыйча, борчылмыйча яшәү мөмкин түгел. Әнә, урам уртасыннан 3 кеше ашыкмыйча гына фермага таба килә. Берсе кулларын артка куйганы Шәйхи абзый икән. Аның ике ягында Дускаев белән Сөләйманов. Нургали аларны каршы алыр өчен таудан ашыгып төшә башлады. Ямсыз талашлардан соң ул беренче тапкыр алар белән очраша. Читен хәл. Ничек кенә ул үзен алар алдында тотар? Бигрәк тә Сөләйманов алдында яшь егетнең күзләренә күтәрелеп карарга көче җитәрме? Әнә, Нургалиебез аларның каршысына ашыгып барып, һәр кайсы белән кул биреп күрешеп чыкты. Рәхмәт иптәшләр димәдеме икән ул аларга? Ихтимал бу минутта гына әйтә алмас. Ләкин иртәме соңмы барыбер әйтер. Чөнки күңеле аның кешеләргә рәхмәт белән тулы иде инде. Укыды Алмаз Гәрәев.